Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассалам аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва сахби аджмаин. Менә без шушылай Аллаһның рәхмәте белән пәйгамбәрләр тарихы, гомумән пәйгамбәрләр тарихы ул безнең җир йөзендәге кешелеклелек, безнең динебез җир йөзендәге акыл илә яшәгән кешеләрнең, пәйгамбәрләрнең тормышы һәм җирнең чын хәяты хакында булачак. Менә бу урында әлбәттә мин башлыйсым килә бу циклны шундый чыганаклардан һәм шундый мәгълүматлардан иң әүвәл Адәм галәйһиссәламгә кадәр җир йөзендә кемдә булса яшәгәнме. Без беләбез, пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең хәдис шәрифләреннән Адәмгә кадәр 2000 ел алдан фәрештәләрнең яратылуы, Адәм алейхиссәламгә кадәр 1000 ел алдан җиннәрнең яратылуы, әмма ләкин 1000-2000 дигән менә бу елларда булырга мөмкин башка микъдарда, башка үлчәүдә булырга мөмкин, чөнки без төгәл әйтә алмыйбыз, ул булырга мөмкин Аллаһ тарафында җир өстендәге, җир йөзендәге вакыт икенче төрле санала. Без беләбез, Коръән-и Кәримдән әйтергә мөмкин, Аллаһ тарафында бер көн ул 1000 елда булырга мөмкин. Шуңа күрә без монда төгәл әйтә алмыйбыз. 1000 ел, 2000 ел җир хисабы белән күп мул. Әмма ләкин Адәмгә кадәр җиннәр һәм фәрештәләрнең булу мәгълүм. Әмма ләкин без бу көндә тарих китапларын ачсак, инде мәктәп балалары да карыйлар, яшәгән моннан 100 мең, 200 мең, хәтта миллионнарча ел элек яшәгән адәмнәр дип без үтәбез тарих китапларыннан. Булар кем? Бу Адәм балаларымы? Дип сорау туа. Менә бу урында мин әйтәсем килә. Иң әүвәл Ибн Хишам исемле улуг тарихчы үзенең китабының башында ук, тарих китабының башында ук Адәм галәйһиссәламнән, ягъни беренче акыл иясе булган беренче пәйгамбәрдән алып Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә кадәрге булган нәселләрне тизеп, ничә пәйгамбәр, аннан соң нинди пәйгамбәр килгән дигән менә бу силсиләне тизеп, тикшереп язып чыккан галим. Менә ул һәрбер пәйгамбәрнең ничәшәр ел яшәгәнлеген кушып, хисапта нәтиҗәдә чыгара. Адәм алейхиссәламның дөньяга килүенә якынча 21 яки 22 мең ел гына. Ягъни беренче Homo sapiens, беренче акыллы кеше, акыл иясе барлыкка килгәнгә фақат 22 мең ел якынча. Хәзер сорау туа. Бит без беләбез, үттек неандерталисларында, башка чыр халыклары, менә булар кемнәр дигәндә, әйтәбез, булар Адәмгә охшаган затлар. Буларның яшәү рәвеше булган фақат инстинкт белән. Булар булган Адәмгә охшаган халык инстинкт белән яшәүче. Без беләбез, инстинкт белән яши бүгенге көндәге хайваннар, кошлар, хәтта акыллы дип саналган хайваннар да бүгенге көндә акыл белән түгел, инстинкт белән яшиләр. Алар гаилә коралар, аларда хәтта мәхәббәт бар. Алар менә йортлар корып, гаилә корып, балалар үстерәләр, үзләренә ризык табалар. Булар яшиләр. Менә шушындый рәвештә яшәгән, әмма ләкин тышкы кыяфәте Адәмгә охшаган булган. Моның хакында хәтта Лев Николаевич Гумилев та үзенең «От Руси до России» дигән китабында сез күрә аласыз. Беренче Адәмгә акыл иясенә кадәр Адәмгә охшаган халык яшәгән, әмма ләкин бүгенге көнгә кадәр аңлашылмаган сәбәпләр белән булар җир йөзеннән юкка чыкканнар. Яки ул булган русча әйтмешле ледниковый период, яки ул булган су басу, яки ниндидер бер сәбәп белән буларның юкка чыгуы мәгълүм.
Бүгенге көндә бит инде ул фәнни якланды, ачыкланды. Моны инде күп галимнәр моның хакында яздылар. Дарвинизмда каршы язган теге крах теория эволюция яки анда башка төрле дарвинизм хакында һәм шул ук Гумилев та бит яза шушы китабында Адәмгә кадәр яшәгән кавым, менә бу кешегә охшаган, адәмгә охшаган затларның биологик төрләре икенче биологик төр. Шуңа күрә менә бу теория безгә инде баштан ук аңлатма бирә. Адәм, менә бу беренче адәм, акыллы адәм, пәйгамбәр адәм, ул берничектә үзенең бернинди нәселе белән дә, бернинди генетикасы белән дә, хромосомнар, ДНКлары белән дә инде бүгенге көндә испатланган, ул аңа кадәр килгән кавымга бернинди дә катнашы юк. Моны таный барча диннәр, моны таный ислам дине, моны таный христиан дине, моны таный иудаизм, чөнки бу бөтен илаһи китапларда бәян кылынган. Менә без сүзне шушыннан башлайсыбыз килә. Шуңа күрә бу халык, бу адәми затлар һәлак булып беткәч, Аллаһ субхана ва тәгалә күк әһелләренә, ягъни фәрештәләргә әйтә: "Инни жаилун фил арди халифа." Минди җир йөзендә берсе артып берсе килә торган халык яратачакмын ди. Сүз бар әлбәттә Адәм һәм аның тукымы, аның нәселе турында. Адәм дигән сүз, ул мәгънәсе аның әдим дигән сүздән алынган. Әдим дигән сүз җир йөзенең иске катламы. Бу Адәмне яралту өчен Аллаһ субхана ва тәгалә җир йөзендәге төрле балчыкларны җыя. Анда бар агы да, анда бар кызгылы да, анда бар карасы да һәм башка төрле төсләрне, төрле төстәге балчыклар җыела Адәмне яратыр алдыннан. Шушы балчыктан Адәм ярала. Аллаһ субхана ва тәгалә моны үзенең кудрәте белән дөньяга яралта. Шуңа күрә аңа Адәм дип исем кушыла, чөнки тагын бер мәртәбә әйтәм, әдим ул җирнең иске катламы дигән сүз. Бу шушындый теория һәм шушындый бар әйтү галимнәр арасында. Әмма ләкин без шуны белергә тиеш: Адәм өчен яралган бөтен җир, күк һәм бөтен галәм. Бөтен йолдызлар, бөтен галактикаларның Адәмгә кадәр яралуы, бөтенесе шушы җир йөзендә Аллаһ Тәгаләнең максаты белән яралачак Адәм өчен яралган. Һәм шул вакытта без беләбез, мин җир йөзендә Адәмне яратам дигәч, әйтәләр фәрештәләр: "Атаҗ'алу фиһа ма юфсиду фиһа ва ясфику дима." Син әле анда кан кыючы һәм бузыклык кылучы халыкны яратачаксыңмы диләр. Әлбәттә фәрештәләр Аллаһ Тәгаләне карышмыйлар. Әмма ләкин фәрештәләрнең беләсе килә. Чөнки теге инстинкт белән яшәгән халыклар, акылсыз халыклар, алар да бер-берсенең канын кыйганнар икән. Алар бер-берсен үтергәннәр икән. Шуларга карап фәрештәләр ясыйлар нәтиҗә. Тагын шундый халык килер микән инде дип. Нәрсәди Аллаһ субхана ва тәгалә буларга җавап изеннән: "Инни а'ламу ма ла та'ламун." Мин ди сез белмәгән әйберләрне беләмен ди. Ягъни монда әле фәрештәләр аңлап бетермиләр нәрсә булачак монда. Чөнки бу урында алар белмәгән бер нәрсә бар. Фәрештәләрдә юк акыл һәм ихтияр. Ягъни свобода выбора и разум. Фәрештәләр бит алар нәрсә кушыла, шуны үтиләр. Аларның ихтияр иреге юк. Алар аңа барып җитә алмыйлар, аңлый алмыйлар. Шуннан соң нишли? Ва Адәм алейһиссәламгә җан өрә. Шушы балчыктан яралган Адәмгә җан өрә.
Adamga jon kira boshimdan, ул tishkirib jibara. Alhamdulillah, Alloh ta yarhamukallah deb aytib анда qabatlыйлар, фәрештәләр карыйлар. Бу шулай әкрен тирелә. Һәм менә безнең һәрберебездә, һәр адам баласының беренче атабыз Адамнан калган бар мирас. Ул мирас менә безнең тырнакларыбыз. Менә җан кергәнче Адам галәйһиссәламның тәне менә шушы тырнак кебек булган. Менә монда җангыр да үтми, ул аны бызмый да, менә шушы тырнак ул Адамнан калган безгә мирас. Шуңа күрә аны Аллаһ Тәгалә гел үстерә, без аны кисеп торабыз. Шушы вакытта без һәр вакытта искә алыр өчен менә безнең атабызның җан кергәнче тәне менә шушындый булган. Менә бу безгә меңнәрчә елдан килгән мирас, һәр беребезнең дә бармакларыбызның ишында бу саклана. Шуннан Адам галәйһиссәлам торып баса. Аның буе була 60 терсәк буе. Ягъни 30 метрга якын. Якынча алганда ул 10 этажлы йорт биеклегендә була. Моны пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям хадис шәрифләреннән әйтә. Һәм кыямәт көнендә дә җәннәткә керә торган һәм җәһәннәмгә керә торганда, ягъни гомумән кыямәт көндә Адам балаларының буе Адам галәйһиссәлам буенда булыр. 60 терсәк, якынча 30 метр була һәр беребезнең буе. Яшебез Гайса алейһиссәлам яшендә 33 яшьтә була. Тавышыбыз Дауд алейһиссәлам тавышы булыр. Һәр беребезнең кыяфәте Юсуф алейһиссәлам кыяфәтендә була. Бу җәннәт әһелләре кыяфәте. Бу пәйгамбәребезнең хадисләреннән килгән. Шушы Адам алейһиссәлам торып баскач, бу Адам булгач, фәрештәләр әйттеләр: "Тагын син бозыклык кыла торган яралтыңмы инде? Тагын булар кан кыйрлармы?" дигәндә, әйтте: "Мин беләм, сез белмәгәнне." Шуннан соң нәрсә эшли Аллаһ Тәгалә? "Ва аллама Адамал асма'a куллаха." Адам галәйһиссәламгә бөтен нәрсәләрне өйрәтте. Галимнәр әйтәләр, нәрсә өйрәтергә мөмкин ул вакытта? Нәрсә бар? Нинди фән бар? Математика бармы, яки филология бармы? Нәрсә өйрәтте? Аллаһ субхана ва тааля шул замандагы булган бөтен нәрсәне өйрәтте. Монда тауларда, елгаларда, үләннәрдә, кышларда, кышларның төрләре дә, йылдызлар, фәрештәләрнең төрләре, аларның исемнәре, Аллаһ Тәгаләнең исемнәре, һәр нәрсәне Адам галәйһиссәламгә өйрәтте. Мәгълүмат буенча бу бик зур мәгълүмат. Менә шулай Адам галәйһиссәлам ул шушындый рәвештә дөньяга килеп шушы фән, шушы гыйлемгә ия була. Без әйтеп китәсебез килә, Адам галәйһиссәламның өстенлеге беренчедән Аллаһ субхана ва тааля аны үзенең рәхмәте белән яраткан. Аңа үзенең, ягъни үзенең дигән сүз инде үзенең янында булган мөхәддәс җанны эргән. Икенчесе, фәрештәләр аңа сәҗдә кыла, һәм дүртенчесе менә шушы Аллаһ субхана ва тааля аңа бөтен нәрсәләрнең исеменең, бөтен нәрсәне аңа өйрәтә. Менә хәзер бөтен нәрсәгә өйрәнгәч, Аллаһ субхана ва тааля сорый фәрештәләрдән: "Сез атап карагыз, менә булар нәрсә?" дип. Аллаһ та әйтә йылдызларга, яки үләннәргә, яки кошларга. Нәрсә ди фәрештәләр? "Ла илма лана илля ма алламтана." Эй Раббым, бездә гыйлем юк, әгәр дә син безне өйрәтмәсәң. Менә бу җавап һәр бер кешегә кагыла. Әгәр дә безнең гыйлемебез бар икән, әгәр дә без яхшы укыйбыз икән, математикадан яки физикадан, ни өчен балалар тәкәбберләнәләр, масаеп китәләр?
Чөнки без аларга шушы менә фәрештәләр әйткән сүзне әйтмибез. Нәрсә фәрештәләр? Аллаһ бирмәсә беркемнең гыйлеме булмый. Аллаһ Тәала бирмәсә кешенең бәхете дә булмый. Аллаһ Тәала бирмәсә кешенең малы да булмый. Без тәкәбберләнәбез. Мин эшләдем, мин таптым, мин укыдым, мин ирештем, мин профессор булдым. Юк. Аллаһ Тәгалә сиңа зихенне ачкан. Аллаһ Тәгалә сиңа шушындый зихен биргән. Аллаһ Тәгалә сине шушы кеше белән эшләштергән. Аллаһ Тәгалә сиңа ярдәмен кылып шушы уку йортына кергәнсең. Шуңа күрә адәм баласы гыйлеме арткан сайын Аллаһ Тәгаләгә якынларга тиеш. Бездә кайвакытта киресе шуның гыйлеме арткан сайын, байлыгы арткан сайын Аллаһтан ерагая. Менә мин моңа бик гаҗәпләнәм инде. Адам алейхиссаламга әйтә, менә хәзер ди фәрештәләргә шушы әйберләрнең исемен атап чык. Адам алейхиссалам фәрештәләр җыенында бу бит зур конгресс бара. Монда бит меңләгән фәрештә утыра. Бүтән фәрештәләр утыра. Шулар каршысында, менә күз алдына китерәкә, бу әкият түгел, бу бит мин бит укыйм Коръән аятларын. Bütün фәрештәләр каршында бу имтихан тота. Бу шушы әйбер. Бу бит нинди зур сынау Адам алейхиссаламга. Шуннан соң Аллаһ субхана ва тәгалә әйтә. Менә хәзер күрдегезме? Адам алейхиссалам сезгә караганда да акыллы һәм гыйлемле икәнен. Сәҗдә кылыгыз аңа ди. Ягъни сәҗдә кылу дигән сүз фәрештәләр bütün күк әхәлләре сез Адәмгә һәм аның кавмына хезмәт итәчәксез. Чөнки ул акыллы, акыл бар анарда. Ягъни менә бу акыл белән без хәтта дөрес куллансак акылыбызны без фәрештәләрдән үстен. Моны бер кашан тайрамый. Әгәр дә без акылыбызны югалтсак, без хайваннан түбәнгә төшәбез. Менә моны бер кашан айрамый антырга. Шул вакытта бүтән фәрештәләр Адам алейхиссаламның югарылыгын, бийеклеген танып сәҗдә кылалар, баш ияләр. Әмма ләкин берәү генә басып кала. Ул да булса Газазил исемле җин. Ягъни ул фәрештәләрдән булмый, Газазил исемле җин. Аллаһ Тәгаләгә бик хирыслы, бик гыйлемгә хирыслы булган, бик тырыш шушы җин шундый зур дәрәҗәгә күтәрелгән була. Һәм ул шундый зур биклеккә күтәрә, Аллаһ Тәгалә аңа вазифа бирә, дөнья күгенең сакчысы. Дөнья күге. Дөнья күге ул менә чыгып карасагыз төнне белән, менә бүтән күренгән йолдызлар, алар бүтәннесе хәтта телескоп белән дә күренә торган, моннан миллиардлаган километр яки нур тигезлегендәге булган йылдызлар, йолдызлар бүтәнсе керә дөнья күгенә. Бүтәнсе шуның хуҗасы булган. Хуҗасы дип әйтмибез, шуның сакчысы. Зур вазифа. Чөнки гыйлем зур. Шул басып кала. Ни өчен? Менә монда башлана икенче кыйса. Монда башына икенче кыйса, ни өчен? Чөнки Аллаһ субхана ва тәала сизгән була, Аллаһ тәала белә безнең күңелебездә нәрсә бар икәнлеген. Моның гыйлеме зур, моның вазифасы зур, хәтта моңа зур-зур фәрештәләр дә баш иеп киләләр, дуа кыл әле дип, моның күңелендә, калбендә башланган була бер шир. Ул да булса тәкәбберлек. Мин аларга караганда яхшырак. Менә әгәр дә безнең гыйлемебез сәбәпле, әгәр дә безнең байлыгыбыз сәбәпле, әгәр дә безнең вазифабыз сәбәпле, безнең күңелебездә шушындый бер шир барлыкка килә икән, мин яхшырак, менә моңа караганда. Битте все, безнең эштә авыру бар. Бу бик зур авыру. Бу бик зур шир. Бу бик зур шир. Монардан дәвалануы кайвакыт әйтәләр, хәтта мөмкин түгел дип. Чөнки ул һәр вакытта үзен истин саный, аның сүзе генә истин, ул гына белә, ул гына акыллы, ул кеше сүзенә кылак салмый.
Әмма ләкин читтән карап торсаң, бу кеше һәлакәткә бара, ул һәлакәткә барган үзе сизми, чөнки ул һәр вакытта үзен дөрес һәм өстен саный. Менә шушы ширман авырый башлый Газазил. Аллаһ Тәала шушны тикшерә. Шул вакытта Аллаһ Тәгаләгә ул баш аны кушкач, баш ими Адәмгә. Шуннан соң Аллаһ Тәала сорый: "Син ник ти башыңны имәдең? Мин кушкач. Бөтен миллионлаган фәрештәләр һәм җиннәр иделәр, син берүзең басып калдың." Нәрсә ди? "Ана хайрун минху." Мин Адәмгә караганда яхшырак. "Халактани мин нари ва халактаху мин тин." Син мине яраттың уттан, аны яраттың балчыктан. Менә хәтта тәкәббер кеше дөрес бәядә бирә алмый. Уйлап карасак, ут хәерлерәкме яки балчыкмы? Бер ырлык игенне атыгыз утка, атыгыз балчыкка. Ут яндыра, балчык үстерә. Уттан без инде әлбәттә кулланабыз ут белән. Әмма ләкин утта бар ниндидер ялкынлык, утта бар кызулык, утта бар ашыгучанлык. Әмма ләкин балчыкта бар тынычлык. Балчыкта бар кешегә сабырлык, кешегә ул күбрәк бирә. Менә шуңа күрә хәтта галимнәр санап чарганнар, минем хәзер исемдә юк, бер китап бар, ут белән балчыкның аермасы дигән. Утның һәм балчыкның сыйфатларын санасаң, балчыкның өстенлеге утка караганда бик күбрәк. Без бит балчык өстендә бит нәрсә эшлибез? Йорт тасалабыз. Иген дә үстерәбез. Бөтен нәрсә бара балчык җир өстендә. Шуңа күрә хәтта ул дөрес бәя дә бирми, чөнки аның тәкәбберлек баскан күңелен. Менә хәзер Адәм галәйһиссәлам өстен булды. Газазил исемле җин баш имәде. Аллаһ субхана ва тааля баш имәгәч, моңа исем кушты Иблис һәм шайтан дип. Шайтан дигән сүз шатана дигән алынган фигыльдән Аллаһтан ерак айтылды дигән сүз. Шушы фигыльдән килә русларда сатана. Шул ул шатана, шуның килә сатана. Аларның тамырлары бер. Менә шушы вакыттан соң Аллаһ субхана ва тааля Адәм галәйһиссәламны күтәрә җәннәткә. Күтәрә җәннәткә. Бу тәкәббер Иблисның Адәмнең күтәрелгәнен күргәч, нинди шир барлыкка килә? Икенче шир хәсәтлек. Көннәшә башлый бу хәзер. Ничек инде? Мин генә бит өстен. Мин генә гыйлемле. Каян килеп чыкты бу? Кем бу? Бер балыктан чыккан крестьян, эшәке, түбән, әллә кем малае? Мин инде үзебез әйтәсем килә. Мин бу кыссаны 20 мең еллык булган кыссаны бүгенге көнгә күчерәм. Моның икенче шире хәсәтлек башланды. Адәм галәйһиссәламны Аллаһ субхана ва тааля кертте җәннәткә. Кергәч әйтте. Кергәч берникадәр вакыттан соң күрде Адәм галәйһиссәламның күңелсез йөрүен. Һәм анарга бер иптәш буларак хатын кылырга теләде. Һәм йокылы, уяулы булган вакытта кабыргасыннан аңа бер хатын Хава яралты. Нишен уяулы йокылы? Әгәр дә уяу булса, ул авыртып дөньяга килер иде. Шуннан соң ул аны яратмас иде, син авыртып килдең дөньяга дип. Әгәр дә бөтенләй дә булса, теге аган вакытта анестезия белән дип әйтик инде, ул ышанмас иде син миннән яралганыңа. Шуңа күрә тегенең уяулы йокылы була, сизә дә ул аны, но бик авыртмый да. Шуңа күрә ул аңа якын була. Күл ачылгалы, менә шундый вакытта аны яраталар. Шуңа күрә ул үзенең кабыргасыннан хатын кызның яралуын белә. Менә булар икесе җәннәттә яшәгән вакытта Аллаһ Тәгалә әйтә: "Җәннәттә бөтен ризыкны ашагыз, бөтен суны эчегез. Әмма ләкин менә шушы агачка якынаймагыз. Залимнардан булырсыз.
Аллаһ тыйды. Гомумән җәмәгать безнең җир йөзендә без һәрвакытта адәм баласына тыюлар бар. Адәм баласына гомумән бар илаһи тыюлар, бар үзебезнең кануни тыюлар. Менә безнең конституция бар, безнең уголовный кодекс бар, безнең гражданский процессуальный документларыбыз бар. Монда бит тыюлар бар. Шул ук менә юлга чыгып киттегез машина белән, башына тыюдан бар. Уступи 40-60 бу бит инде чикләүләр. Ни өчен бу бар? Адәм баласының үзе өчен, үзенең исәнлеге өчен тыюлар бар. Шулай ук илаһи тыюлар да бар. Кайвакытта илаһи тыю белән адәмнәрнең кануни тыюлары турыда килә. Әйтик, кеше үтерү тыелган Аллаһ тарафыннан да, безнең канун буенча да урлау, наркотик һәм башка. Монда илаһи канун белән безнең канун туры килә. Бар илаһи канун гына. Әйтик, Аллаһ субхана ва тааля безләрне тыя, мисал өчен әйтик, хисетлектән. Кайсы канунда бар хисетлек кылырга ярамый дип. Көндәшмәгез. Тәкәбберләнмәгез. Бу Аллаһ Тәгаләнең мондый тыюлары да Аллаһ Тәгаләнең бар. Адәм галәйһиссәламгә бөтен нәрсә һава белән рөхсәт, бер агачка килмәгез. Бу агач турында бәхәсләр бик күп, нинди агач булган ул. Әмма ләкин аның төре безгә мөһим түгел. Мөһим монда тыелу бар. Тыелу тагын бер әйтәсем килә, адәм баласының нәфесе үзенә хуҗа булмасын. Адәм баласы нәфесенә хуҗа булып яшәрсен өчен Аллаһ Тәгалә дөньяда тыюлар куйган. Менә моны безнең тыңлаучылар белсеннәр иде. Ни өчен Аллаһ Тәгалә тыюлар куйган? Нәфес адәм баласына хуҗа булмасын өчен. Адәм нәфесенә хуҗа булсын өчен тыюлар куелган. Менә шул тыюларны үтәсәң, син йөрисең җаныңның патшасы булып. Тыюлар булмаса һәм әкәдә тыюлар булып та син үтәмәсәң, җаның, нәфесең сиңа хуҗа була. Менә аның фәлсәфи мәгънәсе тыюның шушыннан гыйбарәт нигезе. Инде әйтик, булар яшиләр, әтегендә хисетле иблис буларны күзәтә. Менә гынах кылма ике сәбәп белән. Яки үзеңнең нәфсең тыя алмыйча, яки тәкәбберлек белән. Тәкәбберлек белән кылынган гынахтан тәүбә итү бик авыр. Шуңа күрә иблискә инде, эй Раббым, мине гафу ит дип әйтәсе урынына, нәрсә ди иблис? Фәбимә әгъвайтәни, гаепли Аллаһны. Карагыз, бу Коръәни Кәримдәге аят. Иблис гаепли Аллаһны. Фәбимә әгъвайтәни ди. Нәрсә ди? Син ди, Аллаһ Тәгалә әйтә, иблис. Шушы адәмне дөньяга китереп, мине ди харап иттең ди. Карагыз. Әгәр дә син ди адәмне яратмаган булсаң, мин мондый хәлдә булыр идемме? Менә бит ничек чыгара тәкәббер зат. Гаепли Аллаһ Тәгаләне. Гаепли үзен түгел. Үстен җитәкчене, өстәгечене, башкаларны, бөтен кешене гаепли. Менә бу кешедә тәкәбберлек бар. Менә бу аят бик мөһим. Фәбимә әгъвайтәни. Син мине шушындый туры юлымнан, син мине биеклегемнән төшергәнең, мәсхәрә хәлгә калдырганың өчен ди. Мин ди синең шушы адәм балаларын аздырачакмын ди. Карагыз сез. Һәм план кыра башлый. Адәмне дә шушы җәннәттән чыгарырга. Тәкәббер кеше хисетләнсә, монардан да куркыныч нәрсә юк. Ул шуш бөтен нәрсәне гаепләп, ул шушы хисетләнгән затын түбәнгә төшермичә туктамый. Инженер буларак, безне инженер фикерле кешеләр тыңлар. Менә әгәр дә без алсак график, менә искә таба карап тора Y, газында рәвештә X. Монда график бар. Ягъни әгәр дә куйсак, искә менәбез, аска төшәбез. Менә шушы графикта бар нулевой уровень, 0. 0 өстендә плюс, 0-ның астында минус. Күз алдына китерегез. Әгәр дә куйсак, синусоидны. Искә менәсә плюс, аска төшсә, менә шушы 0. Ул иблис.
Nol bulmasa отчет yok. Отчет yok. Менә бу иблисне куелды шушындый нулевой фаза иттереп, истә Аллаһ Тәгалә. Иблистән ерагайып, Аллаһка якынайсың, китте синең плюс. Аллаһка тәдән ерагайып, якынайсың, иблискә китте минус. Менә тормышта, дөньяда адәм балаларын сынау өчен һәм ниндидер бер шушы аларга бәя, аларның югарлыгын, түбәнлеген, якынаюын, ерагаюын билгеләү өчен Аллаһ Тәгалә куйды иблисне. Аллаһ Тәгалә теләсә аны бер мизгелдә юк итә. Бер мизгел кирәк аңа. Әмма ләкин дөньяда ул кирәк булды. Шушы Аллаһ Тәгаләнең кылларын үзенә якынаю яки ерагаюны испатлау өчен генә. Менә шушы рәвештә иблис план кыра башлый. Ничек адәмне чыгарырга җәннәттән? Ничек теге кешене вазифасыннан төшерергә? Ничек моны эшәкләтергә? Ничек моны, хәзер иблис белә, моның эшеннән яки моның җәннәттән азат итүче фақат Аллаһ Тәгалә генә. Значит, бу кешене теге зур кеше каршысында эшәкләтергә кирәк. Менә туры килә. Компромат җыра кирәк. Бу кешесеннән дә искә алып барып бирә кирәк. Тегеләр карап, кул куйсалар, бу кеше чыгып китә инде. Нәкъ шушы вазифаны 20 мең ел элек иблис ясый. Һәм ул эзли башлый сәбәп. Исенә төшә. Теге тыелган агач бар иш. Шуны ашатырга кирәк. Адәм галәйһиссәламның шушы тыелган агачын исенә төшә иблисның. Шуны каптырырга кирәк. Менә каптыру өчен Адәм галәйһиссәламның башыннан алып аягына кадәр һәм Хаваның да башыннан аягына кадәр тикшерә загыйф ягын. Кайсы ягы моның загыйф? Кайсы ягыннан килергә була? Иблис Адәм белән Хаваның нинди загыйф ягын табып, ничек иттереп аларга вәсвәсә кылган? Менә шуннан без дәвам итәрбез киләсе тапшыруыбызны. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассалам аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи аҗмаин. Хөрмәтле мөмин мөселман кардәшләр, шундый матур язгы җомга иртәсе урамга чыксак, шундый яз сулышы безнең җаннарыбызга, күңелләребезгә, җәсәтләребезгә рәхәтлек бирә. Менә шушы яз ул Аллаһ Тәгаләнең бер рәхмәте һәм кыдрәте икәнен дә без күрә алсак иде. Һәрбер елның фасыллары ул адәм баласының тормышы белән дә бәйле. Кайбер вакытта адәм балалары яшиләр кыш фасылында. Ягъни кыш нәрсә ул? Кыш вакытында, кыш көне агачлар, үсемлекләр битнесек яфракларын кыеп, үзләренә кирәкле булган сокны шул тамырларында гына җыеп торалар, бирмиләр. Аның гүзәллеге күренми, үзе өчен яши ул, үзенең сәламәтлеген, үзенең барлыгына саклап тора агачлар, үсемлекләр. Яз җиттеме, ул инде үзенең яфракларын җыя башлый, чәчәкләр чыга башлый, табигать матурлана, кешегә күңеллелек арта. Менә шуңа күрә хәтта галимнәр дә әйткәннәр, кеше күбрәк язда яшәсен иде. Теге үзе өчен генә түгел, үзен генә җыеп, үзен генә карап түгел, бераз кешелек эчендә, җәмгыять эчендә кеше бирә дә белсен, ала гына түгел. Менә бу язга чыгып карагач та без ничек матур яз. Ул шуңа күрә матур, чөнки монда безнең өчен күп нәрсә ачыла, чистарына, җылына. Менә ни өчен күңелле ул? Менә әгәр дә без һәрберебез бер-беребезгә яз кебек изгелек, җылылык, матурлык, михрибанлыкны бирсәк, ничек күңелле булыр иде яшәргә. Кайчан без үзебезгә генә җыябыз, салкын, күңелсез. Менә яз белән кышның да аермасын менә шушындый рәвештә күрәм. Һәм инде әлбәттә икенче яктан караган вакытта яз ул терелү,
Аллаһ Таала безгә дәлил итеп күрсәтә үлгәннән соң терелүне. Күп адәм баласы бит ышанмый, үлгәннән соң ничек терелермен ди. Менә бит табигать үлде күз алдыгызда. Бер нәрсә калмады. Туңып, катып, ишеп үлгән җир терелә. Кем терелтә? Аллаһ Субханаһу ва Тааля. Кем аңа жан бирә? Аллаһ. Күз алдыбызда, әгәр дә без 50 ел яшибез икән, 50 мәртәбә Аллаһ Тааля бит тормышыбызда терелтә, үтереп терелтә. Менә бу безгә һәр вакытта бер Аллаһның барлыгын һәм берлеген дәлилләп торучы күз алдыбыздагы бер зур дәлил булса иде. Инде җәннәттәге агач. Әгәр дә Аллаһ Тааля нәрсәнедер безгә төгәлләп әйтми икән, моның ниндилегендә мәгънә юк. Һәм бу агачның түрен эзләүдә дә юк мәгънә. Әгәр дә аның мәгънәсе исемдә булса, Аллаһ Таала әйткән булыр иде. Монда сүз бара икенче нәрсә хакында. Шуңа күрә агачның төре мәгълүм түгел. Әлбәттә, галимнәр, хәтта мөселман галимнәре арасында да бу мәсьәләдә төрле фикерләр булды. Берсе әйтте будай диде, берсе әйтте ул виноград агачы, өченчесе әйтте ул гранат агачы, һәм төрле дистәләгән фикерләр бар. Әмма ләкин шуларның берсен дә мин әйтмәс идем, хакыйкый рәвештә дәлил тапкан яки хәдистә менә шушы агач яки шушы җимеш дип әйтелгән хәдисне мин әйтмәс идем. Әмма ләкин ни өчен Аллаһ Субханаһу ва Тааля тыйды бу агачны һәм аның җимешен ашаудан? Без беләбез, Аллаһ Субханаһу ва Тааля адәм баласын үзенең җанына, нәфесенә хуҗа булсын өчен бу дөньяда шикләүләр куйды. Әгәр дә шикләүләр булмаса, адәм баласы һәр вакытта үзенең җанына кыл булып яшәп, бу дөньяда хәлак булып, бу дөньяда үзенең биек урынын саклый алмаган булыр иде. Менә бу шикләүләрне тыюлардан тыелып, кушканнардан үтәп, адәм баласы үзенең адәм икәнлеген саклап кала. Шушы ният белән Аллаһ Субханаһу ва Тааля адәм баласына шушы шикләүне куйды һәм агач җимешен кабудан тыйды. Ярар. Теге Тукай әйтмешли, хуш. Хәзер адәм һәм Хава җәннәттә яшиләр. Иблис үзенең теге биек урынын югалткан. Җәннәттә түгел, ул дөнья күгендә. Бунда җәннәттә түгел. Әмма һәм шул вакытта беренче шире булды тәкәбберлек, ягъни үзен зур гыйлемле булгач, бөтен фәрештәләр аңа дуа кылдырга дип килгәч, улың эчендә тәкәбберлек башланган иде. Аллаһ Тааля Адәм галәйһиссәламгә сәҗдә кылдырып, хәтта үзе үк күрде үзенең ширен. Ул басып калды, сәҗдә кылмады. Инде сәҗдә кылмаганнан соң Аллаһ Тааля ник сәҗдә кылмады дип, мин анардан хәерлерәк дип инде испатлады үзенең теле белән. Шунда аның тәкәбберлек шире бар икән. Шуннан соң Адәм галәйһиссәламне җәннәткә күтәргәч, икенче авыру башланды. Тәкәббер кешедә, әгәр дә ул тәүбә итмәсә, икенче шир ул хисетлек көнләшү башлана. Үзенең аска төшүен ул аңлый алмый. Ник төшәсең бу кеше аска? Ник икенче кеше күтәреләсең? Шуны аңлый алмый ул. Аның бердән бер чара кала, көнләшү. Көнләшүдән соң өченче адым явызлык кылу. Мин төшәм, син дә төшәм. Сәбәпче син. Менә син генә каяндыр чыктың. Менә син булмасаң, мин һаман шунда дөнья күгенең сакчысы була идем. Каян чыктың син? Кем булдың син? Менә сине дә мин хәлап итәм. Шул ният белән Иблис, мәлгун, җәннәттәге Адәм белән Хаваны төшерү
түбәнгә стереу юлына кереште. Һәм ничек тә булса, бу максатына ирешер өчен ул план кырды. Һәм ул белә, җиргә төшерүче фәкать Аллаһ. Булай булгач, Адәм белән Хаваны Аллаһ Тәгалә каршысында кирәк яманнарга, кирәк әшәкләтергә. Һәм бу юлда ул шушындый максатка килде. Ничек тә булса, Адәм белән Хаваны Аллаһ Тәгалә каршысында гынах кылдырырга. Һәм шуннан соң ул менә бу агач, тыелган бер агач бар. Шушы агачны җимешен Аллаһ тыйган иде. Шушы җимешне каптырырга кирәк. Шушыны каптымы, Адәм белән Хава җәннәттән җиргә куылып төшәләчәк. Моны шайтан бик яхшы аңлады. Хәзер кереште шушы җимешне каптырырга кирәк авызына. Адәм белән Хаваны. Тик кенә килеп, мә бу җимешне кап дип әйтсәң, Адәм белән Хава капмый. Чөнки тыелганын белә. Монда кирәк хәйлә. Монда кирәк Адәм белән Хаваның йомшак урынын табырга. Шуңа күрә Аллаһ Субхана ва Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: "Ва хуликал инсану заифа", Адәм баласының, һәр Адәм баласының заиф яклары бар. Һәр бер кешенең. Дөньяда бер кеше юк заиф булмаган. Нинди генә галим булсын, нинди генә полководец, нинди генә кыю, батыр, гырур кеше булмасын, аларның һәр берсенең заиф ягы бар. Кимчелек. Бик нык иманлы, тақва кеше үзенең заифлыгын белеп, иртәдән алып төнгә кадәр шуның белән көрәшә. Моның өчен кирәк бик зур көч һәм иман, тақвалык. Күп кеше моңа әһәмият бирми. Ну что? Ул аның заифлыгының әһәмиятен бирми, аның белән көрәшү юлы нәкъ Аллаһ Тәгалә биргән иман юлы икән аңламый. Теге заиф нәфесе сорады, ул аңа бирде. Тагын сорады, тагын бирде. Нәфескә бер кулыңны суздыңмы, ул бер дә туктамый. Заиф ягың сине бер башыңны идердеме? Тәүбә итеп, иманың белән, тақвалыгың белән туктап кала алмасаң, ул сине башың иеп кенә түгел, җиргә башың төшәләчәк. Менә нәрсә ул заифлык. Дин бирелгән кешегә шушы заиф ягы белән көрәшер өчен. Шуңа күрә Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм зур сугыштан кайткач әйткән сахабаларга: "Кичкенә җихадтан кайттык. Хәзер зур җихадка керешәбез" дигән. Нәрсә соң ул дигән: "Я Расулулла, кичкенә җихад ул ана сезнең күзегезгә күренгән дошманга каршы көрәшү ул кичкенә бер. Менә үзең белән үзең көрәшү. Үзеңнең нәфсеңне тыя алу, үзеңнең кимчелекләреңне табып, гомер буе шуның белән көрәшеп тору. Менә ул зур җихад кая" диде. Иблис моны аңлады. Иблис Адәм белән Хавагына гына түгел, бүгенге көндә җир йөзендә яшәгән миллиард халыкларның бөтенесенең заифлыгын өйрәнә. Менә аның эше нәрсәдән гыйбарәт. Ирәнә кешенең заиф ягын каян киргә. Адәм белән Хаваны да ирәнде, башыннан алып аягына кадәр төште. Каясың моның заифлыгы? Ни өчен кирәк? Теге агачны каптырырга кирәк. Адәм белән Хаваның гади кешеләр, безнең кебек үк бит инде аларның психологиялары да, тырышлары да, күзаллаулары да. Менә күз алдына китерегез. Кыры җирдән Адәм баласын авызына ризык төшеп тора торган җәннәт бакчасына керттеләр. Факир генә
гаиләдә туган, үскән авыл җегете шәһәргә килеп байып китте. Зур вазифа алды, яки сәүдәсе булды, яки квартирасы бар. Кире теге авылга кайтасы киләме? Эшсез, акчасыз, кичкенә йортка. Юк. Шушында каласы килә. Әле монда гына түгел, тагын зуррак, күбрәк байлык аласы килә. Менә бу безнең ишебездә яши. Кайвакытта без шушы байлыгыбызны, шушы яшәеш дәрәҗәсен саклап калу өчен хәтта кайвакытта гынахка да барабыз. Нәкъ менә шушы кимчелекне тапты Адәмнең, Хаваның шайтан. Һәм килде дә әйтте, нәрсә диде? Ма нахакума раббукума ан һадиһи шаҗара. Сез беләсезме, ничә Аллаһ Тәгалә тыйды сезне бу агачлан җимешне ашарга? Әйттеләр, белмибез. Илля ан такуна малакайни әу такуна минал халидин. Әгәр дә ди шушы агачның җимешне ашасагыз, сез ди фәрештә буласыз. Нәрсә дигән сүз ул фәрештә? Фәрештәнең проблемасы юк. Фәрештәгә ризык та кирәкми, фәрештәгә кредитный карточка да кирәкми, фәрештәгә аптекада торырга кирәкми чиратта, фәрештәгә кирәкми пенсияларга, зарплаталарга. Проблема бетә дигән сүз. Һәм син монда мәңге каласың. Шуңа күрә кайбер христиан шыганакларында бу агачны әйтәләр мәңгелек агачы дип. Ләкин моны шайтан ялганлап әйткән сүз бу. Хакыйкый түгел. Мәңгелек агачы түгел ул. Ялган бу. Иблисның вәсвәсәсеннән чыккан сүз генә бу. Сез фәрештә кебек буласыз, проблемаң бетә синең. Җир була тормышың. Һәм шушында мәңге каласың, теге җиргә кулмыйсың. Анда бит беләсең син бит, анда бит кыры җир, булай юк байлык, тагын килә кайтасың. Һәм булар уйлап утырган вакытта Адәм белән Хава шайтан тагын бер сүз әйтә. Хәл адуллука аля шаҗаратил хулди. Мин сезгә ди мәңгелек агачының җимешен күрсәтимме ди. Тагын шул агач турында әйтә. Мәңгелек агачының. Ва мульки ла ябла. Шушы агачның җимешен ашасагыз ди, сез мәңге каласыз җәннәттә, һәм сезнең бетмәс власть булачак ди. Менә Адәм алейһиссалам беренче кеше буларак нинди шайтанның тузагына эләгә. Рәхәттә мәңге калу һәм бетмәс синең хөкемлегең. Шушыңа алдана. Шушыңа алданабыз. Шушыңа алданып яшибез. Шушының өчен күп кенә хаталар, гынахлар, ялгышлыклар кылып яшибез. Менә дәрес, менә гыйбрәт. Һәм шауып китәләр теге агачка тирәк. Менә бу урында мин нәрсә әйтәсем килә. Менә хәтта моны христиан галимнәр язалар. Кичәле укып утырдым, 91 елда чыккан Америка Андрей Вилсон дигән Америка язучысы яза шундый мәкалә. Урта Коръәни Кәрим ингәнчегә кадәр һәм әле Европа халкы исламнан соң да ди, Библия буенча яшәгән вакытта хатын кызны гаепләделәр ди. Ягъни Хава беренче шауып киткән, ул беренче капкан, аннан соң әйткән Адәмгә син дә кап дип. Ягъни шайтанга башта буйсынган Хава,
Адәм Һавага гына буйсынган дип барды, дип яза бу галим. Әмма ләкин Коръәни Кәрим безгә хакыйкатьтә аңлатты. Җимешне икесе бергә кабалар. Монда бар беренче аят. Беренчесе фәәзәлләһума шайтану анха. Шайтан икесен бергә, менә фәәзәлләһума дигән, әгәр дә без гарәп тел грамматикасын белсәк, хума дигән әйбер икесенә бер юлы. Шайтан икесенә бер юлы вәсвәсә кылды. Фәәхраҗәһума икесенә бергә җәннәттән чыгарды. Һәм әгәр дә без Әл-Әграф сүрәсенең 20-нче аятын һәм дә Таха сүрәсенең 120-нче аятын карасак, монда Аллаһ субхана ва тааля шушындый бер урында әйтә: Фәвәсвәсә иләйһи шайтану. Бу урында әйтә инде. Без әйтеп киттек. Һәм менә монда әйтә икесе бергә алар шушы җимешне капканнар. Әйтә фәдәлләһума бигърур фәләммә зәқа. Икесе кауып карагач ди. Әш-шәҗрата бәдәт ләһума сауәтәһума. Икесе бер юлы кабалар. Шуңа күрә ислам дине шушы мәсьәләдә ныкта куеп әйтә: хатын кызны гаепләмәгез Адәмнең җиргә төшүендә. Карагыз, Коръән нинди гаделлек урнаштырды. Икесе бергә кылдылар хатаны. Берсен-берсеннән түгел. Шуңа күрә менә бу борынгы ялган һәм дөрес булмаган мәгълүматлар белән кеше күп вакытта бит ялгышып килде, хатын кыз гаепле икән дип. Безнең бит шулай эш барса ир кеше мактыйлар, эш бармаса хатын гаепле. Бу урында безнең менә Әл-Әграф сүрәсенең 22-нче һәм Таха сүрәсенең 121-нче аятлары ныкта куя. Менә каптылар агачның җимешен. Нәрсәдә булды гынах? Гынахның төп мәгънәсе җимешне кабугына түгел. Менә бу урында бик мөһим бер нокта бар. Менә без әйтәбез: ла илаха илляллах Мухаммад Расулуллах дибез. Бер Аллаһтан башка илаһ юк, Мухаммад аның расулы. Моны бик күп кеше әйтә. Әмма ләкин бик аз кеше шуны үти. Бу көндә ташларга, пытларга табынучыларны, мөселманнарны без күрмибез инде. Әмма ләкин пәйгамбәребез үзенең бер хадисендә әйткән нәрсә дигән: Эй, үземнең өммәт өчен куркам мин яшерен ширктән. Яшерен ширк. Үземнең өммәт өчен. Ягъни ла илаха илляллах дип әйткән мөселманнарның да булачак яшерен ширк кылучылары. Шушыннан куркам мин дигән. Сораганнар: Я Расулулла, нәрсә соң ул яшерен ник ширк? Әйткән пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям: Эштәге шәһвәтенә, шәһвәт страсть, эшендәге шәһвәтенә кыл булулары һәм шуның нигезендә Аллаһ теләмәгән гамәлләрне кылып йөрүләре. Бу ширк. Үзе әйтә: ла илаха илляллах ди. Ширк нәрсә дигән сүз ул? Кафир ул Аллаһны ышанмый. Ә ширк кылучы кеше Аллаһка ышана. Әмма ләкин шуның белән бер рәттән икенче илаһка табына. Ә кешенең нәфесе, шәһвәте ул илаһ. Шуңа күрә без хәтта тел белән ла илаха илла дип әйтеп, хәтта кай вакытта башыбызны сәҗдәгә иеп намаз укып, ураза яки хаҗ кылып та, без нәфесебез белән гамәлләр кылып, Аллаһ Тәгаләнең теләмәгән гамәлләрен кылабыз икән, без яшерен ширк кылучы булабыз. Менә бу урында Адәм белән Хава үзенең шәһвәтләрен тыя алмадылар. Нәфесләрен тыя алмадылар. Мәңгелек рәхәт,
фәрештә кебек яшим дип, Аллаһы Тәгалә тыйган әйберне кылдылар. Менә кая ята безнең адәм балаларына кисәтү. Аска төшәсез. Куласыз. Мөселман дөньясының бүгенге көндә аска төшүенең сәбәбе ул инде безнең император Фердинанд Андалусиядән мөселманнарны куган чордан башланды. Адәм балалар, мөселманнар ла илаха илла дип әйтеп, шәһвәткә табына башлауларыннан. Менә шушы булды хата. Инде хәзер куылдылар. Кулгач Аллаһ субхана ва тааля әйтте, бер-берегезгә дошман булган хәлдә җиргә төшегез диде. Адәм галәйһиссәлам җәннәттән төшеп китте аска, һәм ул кая төште? Индия янында, Индия ярым утрау янында бер утрау бар, Шри-Ланка. Шри-Ланкада Бауз дигән тау бар. Бауз. Менә Адәм галәйһиссәлам шу Бауз дигән тауга төште. Анабыз Хава төште. Бүгенге көндә бөтен хаҗга баручылар самолет белән кая төшәләр? Җәддә дигән шәһәргә, Җиддә. Нәрсә дигән сүз ул Җиддә дигән сүз? Бу бүгенге көндәге Сауд Гарәбстанындагы теге диңгез буендагы шәһәр Җиддә. Шуңа күрә аның исеме Җиддә, чөнки гарәп дилендә Җәддә әби дигән сүз. Анабыз Хава гарәп телендә Җәддә әбиебез дигән сүз. Шушы Хава Җиддә шәһәре, бүгенге көндә менә Җиддә шәһәре бар бит, шушы урынга Кызыл диңгез ярына төшә. Адәм баласына Аллаһ Тәгалә нигъмәтне бик күп бирә. Үзенең гаделсезлеге аркасында кешеләр шушы нигъмәтне югалталар. Аннан соң Аллаһ Тәгалә ярар, мин сине бу нигъмәтеннән айырам, тәүбә итеп, ялварып сорагач, тырышкач, килерсең син моңа, һәм ул кадерлерәк булыр. Кадерле булсын өчен, бер-берсенә якын булсыннар өчен. Аллаһ субхана ва тааля буларны вакытлыча айырды. Ул вакытта яшәгәннәр 1000 ел. Адәм белән Хаваның гомерләре булды. Адәм галәйһиссәлам үлгән вакытта аңа 930 яшь иде. 930, 200-ен үткәрде эзләп. Адәм төште Шри-Ланканың Бауз дигән тауына. Хава төште Җәддә дигән урын, бүгенге көндә шушы урынга. Һәм Иблисның төшкән урыны бүгенге көндәге менә гел сугыш бара торган Иракның Басра дигән шәһәреннән берничә чакрым көньякка табарак бер урын бар, шушында ул төште. Адәм белән Хава берсен-берсе озак эзләделәр. Җир буйлап. Теге мин бу вагазны сөйләгән вакытта мәктәпләрдә, институтларда килдерәм. Мен әйтәм, сотовый телефон булса тапкан булалар инде. Телефон юк, транспорт юк, карта юк, компас юк. Менә шу җир йөзендә эзләп кара, әмма ләкин бердән-бер аларның безгә караганда артык яклары Адәм белән Хава буйлары белән бездән күпкә биек иде. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең хәдисенә караганда, Адәм галәйһиссәламның буе 60 терсәк. Әгәр дә без терсәкне 40 сантиметр дип куйсак, аларның буйлары якынча 20-25 метр булган биеклеккә. Без дә кыямәт көнендә шушындый кыяфәттә булабыз, безнең дә буебыз 60 терсәк буе була. Эзлиләр һәм кай җирдә алар табышалар. Булар икесен берсен-берсе эзлиләр һәм табалар, бер-берсе белән очрашалар. Бөтен хаҗилар киш куналар Муздалифәдә. Ғарафат тауыннан соң Муздалифә дигән урында хаҗилар бәйрәм алдыннан
Корбан гает алдыннан киш куналар кыры җирдә. Менә бу Муздалифа дигән сүзнең мәгънәсе чыга издәләфә, яздалифу дигән фигыль якынайдылар. Менә Адәм белән Хава Муздалифа урынында иксен берсе табалар. Һәм бу урында алар бергә киш куналар. Менә шуңа күрә бу урында да мөселманнар киш куналар Муздалифа дигән урында. Һәм алар шушы җирдә яшиләр. Якынрак киләләр Мәккә буена, чөнки Адәм галәйһиссәлам бер риваятларга караганда беренче Кәгъбәтулланы салган кеше буларак һәм кара ташында ул беренче куйган, шушы Мәккә буенда Адәм галәйһиссәлам яши, гомер итә. Әлбәттә аның балалары туа әйтәләр, кайбер риваятләрдә Хава 20 мәртәбә икшәр бала иттереп 40 бала таба диделәр риваятлар үз гомерендә. 40 бала. Һәр вакытта туа торган була бер юлы кыз һәм егет. Әмма ләкин Адәм галәйһиссәлам Аллаһның әмре белән тыйган була, бер карын балалары берсе белән берсе никахлашырга тиеш булмыйлар. Ярамый, тыйылган була. Бер карын балалары, егет белән кыз никахлашмыйлар. Башка карындагы бала белән башка карындагы кызга гына рөхсәт була никахлашырга. Иң беренче балалары була Кабил. Кабилнең була бергә туган кыз бала. Аннан соң таба Хабил. Хабил белән дә бер кыз бала туа. Менә балалар дүртәү. Булар үсәләр, олыгаялар, тагын балалар табалар инде алар. Әмма ләкин Кабил бик ярата үзе белән туган бер карындагы апасын. Ул бик шибәр була. Хабил белән туган апасы бигүк шибәр булмау сәбәпле, Кабил үзе белән туган апасына мөхәббәт уянып, мин аңа иләнәм, мин Кабилгә бирмим дип, хәтта Кабилне үтерә. Бу җир йөзендә беренче җинаят була. Хәсәтлек тарафыннан шулай ук үтерү беренче җинаят җир йөзендә була. Бу Кабил белән Хабилне, бу кыйссалар бар. Һәм мин әйтәсем килә, кайсы җирдә булганлыгын бүгенге көндә галимнәр тарихта тикшергәннәр. Сирияда, Дамаскдан, әгәр дә без кузгалып китсәк, юлда Әз-Забадани дигән бер шундый шәһәрчек бар. Шушы җиргә таба кузгалып китсәк, Дамаскдан, юлдан барганда Әл-Барада дигән бер елга була. Шу елга буенда бер тау бар. Шушы тауда бар мәгарә. Ул җирдә яшәгән халык бу мәгарәгә кан мәгарәсе диләр. Ни өчен? Шул мәгарә янында бер кабер бар. Кабернең озынлыгы 15 метр. Шул җирдә яшәгән халык әйтә, менә шушы ди Хабилнең кабере. Ягъни Кабил Хабилне шушы урында үтергән һәм бүгенге көндә аның кабере дә менә шушы тау итәгендә мәгарә буенда күмелгәнлеге мәгълүм. Менә бу безнең Адәм галәйһиссәламның кыссасы. Адәм галәйһиссәламның шушы җиргә килеп, безнең атабыз һәм анабыз булып, беренче Адәм һәм Аллаһ субхана ва тааля тарафыннан ул беренче җибәрелгән пәйгамбәр дә буларак, безгә күп кенә үзенең тормышыннан гыйбрәтләр калдырып, һәм үзеннән соң килгән бер улы Шис галәйһиссәлам, Адәм галәйһиссәламнан соң ул була пәйгамбәр. Ягъни җир йөзендә беренче пәйгамбәр булса Адәм галәйһиссәлам, икенчесе була аның улы Шис. Аннан соң китә Идрис, аннан соң килә Нух. Менә бер төрле гына кылны тәкәбберлек белән кеше үзен дөрес саный. Мин гадел, мин дөрес, мин өстен, мин генә булдырам дип, мондый төр гынахтан тәүбә итү бик авыр, хәтта мөмкин түгел. Икенче төр гына кылна кеше үзенең нәфесенә буйсынып, үзенең нәфесенә хуҗа була алмыйча, мондый гынахтан тәүбә итүе җиңелрәк. Адәм галәйһиссәлам җиргә төшкәч,
үкенде. Тәүбәнең яртысы үкенү. Тәүбәнең яртысы үкенү. Иң әүвәл кеше үкенергә тиеш. Ник кылдым мин бу гынахны дип. Бу инде үзеңне үзең тиргәү, үзеңә үзең шушы хатаңны тану. Бу ярты тәүбә. Син дөрес түгел. Син хаталы, син гынахлы. Нәрсә эшләдең син дип әйтүе. Үкенде. Үкенеп йөрде. Әмма ләкин тәүбә итүне белми иде адәм. Күңелем бер ши. Бүгенге көндә дә бит кызганычка каршы ислам диненең күп кенә кешеләр аңламыйча мәгънәсен йөри юл үкенеп, тәүбә итә белми. Мин беләм хәтта менә эчкән ул аракы, айныган ул хәзер. Үкенеп утыра капка төбендә. Тәүбә итә белми. Ниндер бер җинаять ясаган. Үкенә, тәүбә итә белми. Ислам дине күрсәтә кешегә тәүбә итеп йөрәгеңне, калбыңны шиш тарту юлын, күтәрү юлын. Адәм дә моны белмәде. Һәм шуннан соң Бакара сүзендә әйтә Аллаһ Тәгалә нәрсә? Фаталаqa Адама мин Раббихи калиматин фатаба алейхи. Аллаһ Тәгалә шуннан соң аңа тәүбә итү юлын күрсәтә. Һәм аңа тәүбә дуасын бирә. Нинди дуа була? Адәм белән Хава шушы Муздалифа урыннан Ғарафатка килеп, Ғарафа дигән сүзнең мәгънәсе игътарафа би-зәнби. Ғарафа каян алынган? Үзеңнең гынахыңны тану дигән сүз Ғарафат сүзе. Ғарафа дигән сүз гынахыңны тану дигән сүз. Ни өчен хаҗилар Ғарафат тавында булып гынахларны арналар? Чөнки Ғарафатта торган кеше үзенең гынахларын танып тәүбә итсә, ул анадан туган бала кебек гынахсыз кайта. Менә шуңа күрә ул гынахны тану дигән сүз Ғарафа дигән сүз. Шунда келерде икесе дуа кылалар. Раббана заламна анфусана ва иллам тагфир лана ва тархамна ланакунна минал хасирин. Менә бу Адәм белән Хаваның тәүбәләре. Эй Раббым, эй Раббыбыз, заламна анфусана, гынах кылдык без. Иллам тагфир лана, әгәр дә син безне кичермәсәң, ва тархамна, рәхимлегеңне миңа безгә бирмәсәң, ланакунна минал хасирин, хәсрәттә калырбыз дөньяда да ахирәттә дә. Аллаһ Тәгалә шушы сүзләр әйткәннән соң аларның гынахларын кичерә. Алар кичерәләр. Менә бу вакытта да Адәм балаларына тәүбә итү фарыз. Дуа кылып тәүбә иткән кешене Аллаһ Субхана ва Тәгалә гафу кыла. Әмма ләкин Иблис шушыны күрде. Тагын көнләште. Адәм кытылды ди. Аңлый бит. Үзе тәүбә итә алмый. Шул вакытта сүз бирде. Кыямәт көненә кадәр мин үч алачакмын синең балаларыңнан, аныкларыңнан адаштырып, саташтырып, тагын да түбән дәрәҗәләргә төшереп. Һәм менә шушы юлын Аллаһның һәм Адәмнең дошманы Иблис дәвам итә. Тәүбә сүз бирдең, баша кайтмаса һәм кайтмыйсың, үкенеп, Аллаһ Тәгалә касына ялварып сорасаң, Аллаһ Тәгалә һич шиксез синең гынахларыңны кичерәчәк. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Без үткән тапшыруда башлаган идек менә бу Худ алейхиссалам кыссасын. Һәм әйтеп үттек. Нух алейхиссалам кыры җиргә төшкәннән соң һәм бу Җудди тавыннан тагын икенче цивилизация башлана. Аллаһ Тәгалә Адәм алейхиссаламнан соң күп кенә чорлар үтеп, халык тәмам бозылып, Аллаһны онытып, бер-берсенә карата җинаят, җир йөзендә әшәкелек, бузыклык, гынах кыла башлагач, Нух алейхиссаламны иң әүвәл җибәрде шуларны төзәтергә. Аллаһ Тәгалә бер кайчанда кешегә зыян бирми, менә моны белегез. Бу кешегә кисәтүче килмичә. Менә шушы урында пәйгамбәрләр тарихында сез һәрберебездә аңларга тиеш. Исра сүрәсенең 15-нче аятын ачып укысагыз,
Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ма кунна му'аззибина хатта наб'атha расула". Бер кешене дә пәйгамбәр мул яки ул пәйгамбәрләр заманында булмаган бүгенге көндәме бер кешегә дә гынахысы өчен газап килми, әгәр дә бу кеше каяндыр укымаса, каяндыр ишетмәсә, газап булмый. Ягъни кеше гынах кыла һәм яки ул кайсыдыр бер мәҗлестә утырып кемдер сөйләгән ишетте, кайсыдыр китаптан укыды, кайсыдыр тапшыруда күрде. Менә монда сез бик дөрес аңларга кирәк. Бу кешегә кисәтү булды. Бер кайчанда Аллаһ Тәгалә газап китерми, бөтенләй белмәгән кешегә газап булмый. Бу аксиома, бу канун. Шуңа күрә ниндидер халыкны күрсәгез, газапка дучар булуын белегез. Булар кисәтелгән, булар ишеткән, ишетеп тә туктамаган. Менә бу канунны белергә кирәк. Нух алейһиссаламнан соң 5 яки 6 гасыр заман үтә. Һәм менә бу русча әйтмешли адиты, гат кавмы бүгенге көндә Йәмән җирләрендә, менә бу гарәп ярым утравының көньяк ярында диңгез буенда бик матур урынга, табигате бик матур булган урында шушы гат кавмы барлыкка килә. Аллаһ Тәгалә буларга буй, сын, акыл, белем, гыйлем, күркәмлелек бөтен нәрсәне бирә. Булар шундый зур биек цивилизацияга әйләнәләр ул чорда. Бүген дә барып карасагыз, менә бу Хадрамаут, ягъни шушы Санга шәһәрләре буена шушы гат кавмының калдык теге әсәрләре бар. Аларны барып карасагыз, алар искитәрлек. Алар ул заманда ук шушындый зур дәрәҗәгә җиткән булганнар. Әмма менә без әйтәбез, һәрбер пәйгамбәр Аллаһ Тәгаләгә инандыру өчен килгән дип. Без әйтәбез, иң зур гынах ширк дип. Менә бүген без нокта куярга тиеш. Беренчедән, кыскарткан рәвештә, озын итеп түгел, нәрсә ул ширк тә һәм ничек ширк барлыкка килә. Менә мин әйтәсем килә, безнең дөньяда 2 галәм бар. Берсесе кешенең күзенә күренә торган галәм, берсесе безнең күзгә күренми торган галәм. Фатиха сүрәсен ачкач ук беренче аятта нәрсә ди Аллаһ Тәгалә? Коръәннең башында ук Әлхәмдүлиллаһи Раббил галәмин, галәмнәрнең Раббысы. Күзгә күренә торган галәм ул менә шушы без яшәгән. Күрәбез, тотып карыйбыз, ишетәбез, тоябыз. Менә бу галәм. Әмма ләкин без инде күптән аңладык. Бар күзгә күренми торган галәм. Әгәр дә ул күренми икән күзгә, әгәр дә аны тотып булмый икән, әгәр дә аны ишетеп булмый икән, без бит әйтә алмыйбыз юк дип. Менә безнең кулыбызда 3 мәртәбә сабын белән юганнан соң да кала микроблар гади күз белән күрмибез, әмма ләкин микроскоп белән карасак, анда дистәләгән төрле микробның йөрүен күрәбез. Без әгәр дә безнең гади күз күрми икән, әйтә алмыйбыз бит монда юк микроб дип. Андый әйберләр бик күп. Шуңа күрә бар бу дөнья, бар ахирет дөньясы. Ул безгә әлегә күренми. Biz аны үзебезнең күз белән, кылак белән ишетә алмыйбыз, күз белән күрә алмыйбыз, тоя алмыйбыз, тотып карый алмыйбыз. Адәм баласына менә иң мөһим нукта. Адәм баласына вакыт ахирет бар дип сөйләп тормасаң, Адәм баласы күренмәгән дөньяны әкрен тәмам оныта башлый. Һәм ул шикләнә менә бу дөнья белән генә. Аның бөтен максаты, бөтен теләге,
шушы дөнья һәм ул үзенең сүзенә, гамәленә, адымнарына ахирет мизанын куймый башлый. Ахирет мизаны нәрсә өчен кирәк? Бу дөньядагы әйткән сүзең, гамәлең өчен тегендә җавап бирәсең бар. Җәннәт, җәһәннәм бар, курк Аллаһы Тәгаләдән дигән дәрес һәм кисәтү юкка чыга. Бу нәрсә белән куркыныч? Кешенең калбе ташка әйләнә башлый. Аның бөтен җәннәте бу дөнья, аның бөтен байлыгы акча, аның бөтен рәхәте дөнья. Ул шушы акчасы, шушы дөньясы, шушы нигъмәте, рәхәте өчен берсен үтерергә, берсен таларга, берсен кимсетеп, мәсхәрә кылып, гади татар сүз белән әйткәндә, 3 көнлек дөнья өчен бөтен җинаятны кыла башлый. Бөтен җинаятләрнең башы ахирет дөньясына ышану зәгыйфләнгәнгә күрә. Төзәтеп булмый җәмгыятьне, әгәр дә җәмгыять ахиреткә ышануга зәгыйфләнсә. Менә ни өчен килә торган булганнар пәйгамбәрләр халыкка әйтергә: сез югарык дәрәҗәгә күтәрелдегез, сез цивилизациядан үскәмендегез, акылыгыз, гыйлемегез бик зур, әмма ләкин әшәкелек кыласыз, чөнки ахиреткә ышанмыйсыз, чөнки ахиреткә ышану өчен Аллаһ Тәгаләгә ышану иманыгыз зәгыйфләнде. Менә пәйгамбәрләрнең вазифасы. Менә шушы юлда алар битенесе бер. Тик аларның заманы һәм кавмы берсеннән берсе белән аерыла. Менә кеше ара-тирә дин белән шөгыльләнмәсә, дөньяга бата. Бата дөньяга. Ашый дөнья. Кимрә җөрәкне. Без әйтәбез, дөньяны да алып барырга кирәк. 50% ахирет, икесе дә 50-гә 50 булсын дип пәйгамбәрбез. Бу дөньядан ма, ахиреттән ма, икесендә. Ахиретне уйлап дөньяны торга ярамый, дөньяны уйлап ахиретне, икесен бергә. Бу дөньяда да бар, ахиретта бар. Менә бүгенге көндә кеше шушы ахиретне, динне, Аллаһны оныту белән зур гына ялгышларга төшә башлады. Һәм шуның иң беренчесе, ул ялган Аллаһка, илаһларга табына башлый. Теге илаһ бит инде күренми, күренмәгәнә бергә ышанмый, күренмәгән җәннәт, җәһәннәм юк. Бу дөньяда күренә. Бу дөньяда менә бу әйберләр аңа тыела башлый. Бирә җәннәтне. Акча бит бирә җәннәтне. Акча булмаса җәһәннәм геләнә. Менә аның җәннәт белән җәһәннәме, нә сәбәпче акча дигән илаһ. Менә битте. Айырып кара шунардан. Моны айырыр өчен фақат әйтергә, өйрәтергә кирәк: ахирет бар, җәһәннәм, җәннәт бар. Мин хәтта әйтәсем килә, менә бездә хәзер йолдызнамәләр. Кеше үзенең язмышын йолдыз белән бәйли. Йолдызнамә. Ягъни менә бүген шушындай йолдызнамә була. Бүген акча алырга ярамый, иртәгә юлга чыгарга ярамый, бүген эшкә барырга ярамый. Бу нәрсә инде? Йолдызларны Аллаһ яраткан. Йолдызлар өстендә Аллаһ. Аллаһ Тәгалә мин сезнең язмышыгызны хәл итүче. Ничек йолдызга без табынырга тиеш? Әле тагын bundan инде бер 10 еллар элек шундый бер ширик таралды. Бүген көндә дә ул яши, әмма ләкин андый көчле түгел, чөнки бүген көндә ислам һәм хакыйкый дин киң тарала башлады. Менә 10-15 ел элек шундый бер таралды, шундый бер теге фикер, реинкарнация, карма. Теге Лазарев дигән кешенең том китапларын укый башладылар. Диагностика кармы. Реинкарнация дигән сүз теге кешенең җаны гел үсә икән. Менә бу шырда ул яшайды, үлде, аның җаны чыкты да яңа бер балага керде. Яңа балага керәдә, ул тагында өскәрәк күтәрелә инде, чөнки бу җан битендә бер мәртәбә яшәгән, тагын күтәрелә, үлә, тагын икенче җанга керә, шулай торып бу гел шулай яши. Ахирет юк. Гел монда. Мин моны ни өчен әйтәм? Шушы 10-15 ел элек
bir хатын кыз миңа сөйли. 2 югары белеме бар. Казанда татар хатыны. Белесезме, менә минем ди ирем белән начар яшәгәч ди. Яшәп булмый, начар яшим ди. Шушы бер ишмага бардым. Бу ишма икән фирма. Кешенең туган елын, әтисен, әнисен ала икән дә, компьютерга кертеп, программа белән исәплиләр икән. Ничәнче тормышта яши бу кеше. Мен нинди түбәнлеккә төшәргә мөмкин. Ага. Менә мәзәк дип әйтәсең моны, килергәме, җыларгамы, белмим. Бу хатын миңа әйтә. Хәзрәт, менә мин әле генә аңладым ди, ни өчен ирем белән начар яшәгәнне, ди, мәтәм ни өчен? Минем иремә ди хәзер 40 яшь. Аның әле ди хайваннан, моңа әйткәннәр инде, синең иреңнең җаны 2 мәртәбә хайванда булган, хайван үлгәндә әле кешегә чыккан. Аның ди кеше булганны әле 40 кына ел икән ди. Ә мин ди, монда ди 120 ел кешедә яшим икән ди. Моның кеше булганына 120 ел икән. Иренең мискин кеше булганына 40 кына ел. Әле хайванның әле бер тормышта гына. Менә моны бит татар хатыны 2 югары белемле. Шушына миңа сөйли. Яһуди дине, христиан дине, ислам дине бер тавышны әйтәләр, реинкарнация, теге җанның бер кешедән бер кешегә күчү юк. Моны уйлап таптылар буддистлар. Яки әйтик тагында дөресрәге индуслар, индуизмда бу бар. Булар үзләренең шушы ахирәви тормышларын бу дөньяда икәнлеген үсүне алар аңлаталар менә шушындый рәвештә. Аның үзләренең аларның бар теориялары, әмма ләкин аңа без хәзер төпченмибез, әмма ләкин ислам, христиан дине, яһуди дине бер тавышны әйтәләр, реинкарнация юк. Һәр тәннең үз җаны шушы бер тән, бер җан белән яши, шушы бер җан, шушы бер тән өчен кыямәт көндә җавап бирә. Мин ни өчен бу реинкарнация дигән әйберне искәштердем? Бу шушы гат кавымында да инде барлыкка килә торган булган. Алар да әйтә торган булганнар, ничәдер 1000 ел сайын без бу дөньяга әйләнеп кайтабыз. Ахирәт юк, җәннәт җәһәннәм юк. Без бу дөньяда яшәячәкбез һәр вакытта. Һәм шуның белән кешеләргә индәгәнне әйткәннәр. Менә бу Худ кавымында инде барлыкка килә торган булган. Бу нинди генә югары цивилизация күтәрелмәсен, гат кавымында бик зур җинаятләр. Берсенең кан кыюлар, әшәкелекләр, зина һәм күп кенә бик күп әшәкелекләр таралып, Худ пәйгамбәр буларны хәерле юлга инде. Буларга әйтә, путларга табынмагыз. Әшәкелекләр, җинаятләр, зина, ширк кылмагыз. Ахирәт бар, кайтасыбыз бар Аллаһ каршысына. Җәннәт җәһәннәм сират күперләре, мәхшәр мәйданнарында буласыбыз бар дип, буларны озак ел инде. Әмма ләкин бу кавым берничә кешедән гайры Худка иярми. Ышанмый. Кешене җәмәгать күрмәгән ахирәви дөньяга ышандыру ай-хай авыр. Кашан ул бу дөньядан бөтен ләззәтен алып яши. Кайвакытта кешенең шушы дөньяви ләззәте кимеп киткәч, яки банкротка чыккач, яки эштән азат иткәннән соң, яки авырып китсә, ул уйлана башлый. Әмма шүткән. Ә инде әле синең байлык бар, әле бөтен нәрсә әйбәт. Бу вакытта каянда ахирәт турында уйларга? Юк. Менә шуңа күрә Худ алейһиссаламның индәве дә бик авыр барды. Тегеләр акыллы, белемле, көчле, кыдрәтле. Үзләре без булдырабыз. Без булдырдык. Менә бу бик авыр мәсьәлә, кайчан кеше бөтен гамәлне үзем дип әйтә. Үзем дип әйтә. Бөтенләй бер Аллаһ Тәгалә кулында. Менә мин һәр вакытта китерәм шундый мисал. Аллаһ Тәгалә бит Коръәни Кәримдә әйтә, суда йөзә корабльләр. Ничек йөзә? Моның хакында без бер көнне сөйләшербез. Суда шундый сыйфатлар бар. Менә бу тамчыны карасагыз, шушы тамчы
ул зур мөгъҗиза. Кичкенә генә бер тамчыда зур мөгъҗиза. Ничек зур су капчык булып эленеп тора? Ничек эленеп тора су? Уйлаганыз бармы? Капчык бит. Капчык булыр өчен бит аның тышында пленка булырга тиеш. Ул пленка бар. Кулыз белән ырынсагыз, ул пленка юк икән анда. Суның тышында пленка бар да, юк та. Шушы пленка бер караганда бөтенләй юк кебек бит. Йөзләгән тонналы корабльне тотып тора икән шушы күзгә күренми торган пленка. Уйлап карагыз. Мондый мәддәне адәм баласы бер кашанда технологиятан уйлап чыгара алмаячак. Менә су өстендәге пленканы карагыз, бармы ул? Юк. Суга чум, ул пленка юк. Ләкин тамчы тотып тора, тамчыга түгел, корабльне тотып тора шушы пленка. Үзе ул юк. Аны җыеп алып булмый су өстеннән, чөнки юл күренми. Шушы Худ алейһиссалам үзенең кавмын инде ышанмыйлар. Һәм бер вакытны бу кавмга кырылык килә. Кайбер риваятларга караганда 3 елга якын яңгыр төшми. Төшсә дә бик әз төшә. Җилләр кырый башлый. Үсемлекләр әзәя, уңышлары кими. Шул вакытта бу Гад кавмы көтәләр яңгыр, көтәләр яңгыр. 3 ел үтер алдыннан бер көнне күренә болыт. Ой, бөтен кеше шатлана, болыт килә. Болыт килә зур булып, каралып, менә яңгыр була хәзер дип көтә бу халык. Худ пәйгамбәрнең хатыны, аның исеме була Мәхд. Чыгып карый да болытка, хуштан язып егыла. Шуннан уяна да әйтә: "Эй, Мәхд, ник егылдың?" ди. Ул әйтә: "Сез күрмисезме?" ди. Болыт эчендә ди, ут килә ди. Һәм ул болытны тартып киләләр шундый куркыныч зур затлар ди. Уйламагыз, бер-ике генә кыска гына вакытка килә бу дип. Бу бик озакка килә ди. Менә җәмәгать, бу риваятларда бар бу хадис. Мәхд хадис хакында хадис. Әйтергә кирәк, кай вакытта хәтта давылларны кай вакытта карточкага төшерүчеләрнең бар. Интернетта да бар ул. Менә кай вакытта ниндер сүрәттә күренә болытларны карточкага төшергән рәсемнәрдә. Ул кайда күргән дә бар мин аны. Инде Худ алейһиссаламның хатыны күрә. Шуннан соң болыт килә. Монда яңгыр түгел, монда давыл. 8 көн, 7 төн давыл туктамый. Бөтен агач, бөтен пальмалар, бөтен йортлар истаска килә. 8 көннән соң бу җиргә карасагыз ди, Аллаһ субхана ва тааля әйтә Ахкаф сүрәсендә: "Сез ди күрерсез ди, бөтен дөнья тип-тигез. Монда бер нәрсә дә булмаган, бер нәрсә дә яшәмәгән халык, җәмгыять, шәһәр дип уйларсыз ди." Менә шунысы бар. Аллаһ субхана ва тааля Коръәни Кәримнең шушы ук әйтик Ахкаф сүрәсенең 25-нче аятында әйтә: "Tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum." Менә бу аят белеп торырга кирәк. Җил Аллаһның әмренә буйсынган.
Уйланагыз, җил тузынды да, һәм аңа бернинди контроль юк дип. Җил Аллаһы Тәгалә ничек иттереп бу дөньяны теге молекулалар, атомнар белән теге микроннары кадәр Аллаһ Тәгалә хисаплаган Аллаһ җилне йөртә миллиметра белән. Ул менә кичкенә генә шуп җил йөзендә урында калырга мөмкин. Янындагы бер генә сантиметр җирдә истаса килгән мөмкин. Әгәр дә Аллаһ әйтә икән, менә бу әйбергә тимә дип, җил тими. Ахкаф сүрәсе 25-нче аят. Худ галәйһиссәламның йорты бер нәрсәсез басып кала. Мин үз күзем белән моннан 11 ел элек күргән идем шушындый хәлне. Бер авыл өстендә давыл уйнады. Бу авыл ишелде. Бу давыл авыл өстендә 7 генә минут булган. 7 минут. Шушы авылга барып күрергә туры килде 11 ел элек. Бөтен халык, бөтен авыл халкы сөйли бер хәл турында. Авыл уртасында, менә үз күзем белән күргән вакыйганы әйтәм, бер йорт тора. Бөтен авыл ишелгән. Бер йорт тора. Мин сорыйм, кем тора бу йортта дим. Мәчеткә гел йөри торган бабай ди. Аяга орта хәзер ди, мәчеткә йөри алмый, идә намаз укый ди. Ник бер тактасы сөркенсен. Менә бу мөгъҗиза. Шуңа күрә җил тия икән кемгәдер, синең дә бар Аллаһ каршысында гөнаһың. Кемнеңдер түбәсенә китә, кемнеңдер түтәлләрен боза, кемнеңдер бер шифрын кайыра. Шуннан белергә кирәк. Сиңа да бар Аллаһ Тәгаләнең әйтә торган сүзе. Без җилне гаеплибез. Менә җил килде. Менә Ахкаф сүрәсендәге 25-нче аят әйтә, җил үзе җирми Аллаһ Тәгаләнең әмре белән синең шифрың төште икән, бел, Аллаһ Тәгалә җил аркылы сиңа хәбәр бирде. Эй, улым, кызым, гөнаһларың бар. Әле пока мин сиңа җиңелчә генә тидем. Әлхәмдүлилләh дип тәүбә ит. Менә бу зур гыйбрәт. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям вакытында болыт күренсә, Пәйгамбәрбезнең йөзе карала торган булган. Сыйтран булган Гайша, эй Расулулла, бөтен кеше шатлана, болыт килә, яңгыр була дип, син ник кайгырасың дигәч, Худ кавымы да шатланган. Яңгыр була хәзер дип. Әмма ләкин Аллаһның газабы булган бу болыт эчендә. Шуңа күрә мин кайгырам, Аллаһ Тәгаләнең газабы килмәсен дип. Һәм шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям болыт күренгәч үк, кулын күтәреп дуа кыла торган булган. Аның дуасы: Аллаһумма инни ас'алука хайраха ва хайра ма фиха ва хайра ма урсилат бихи ва а'удhu бика мин шарриха ва шарри ма фиха ва шарри ма урсилат бихи. Менә шушы дуаны кыла торган булган Пәйгамбәрбез. Эй Раббым, бу җилнең, бу болытның мин сорыйм синнән хәерлесен, һәм бу болытта булган бөтен әйбернең хәерле булуын. Һәм мин сыйнамын сиңа бу болытның зыяныннан, бу болытның безгә алып килгән газабыннан дип дуа кыла торган булган. Шуңа күрә һәр вакытта мөселман кешесе җил башландымы, болыт киләме, утырып
хәтта бу доганы белмәсә дә, эй Раббым, хәерле яңгырлар, хәерле болытлар булсын дип дуа кылсын. Шуңа күрә болытның бар хәерлесе, болытның бар хәерсезе. Әмма ләкин хәерсезен дә аны әйтеп булмый. Теге зыян дип ул адәм балаларына кисәтү, адәм балаларының кылган гамәлләренә бер тәүбә итсеннәр дип Аллаһ субхана ва тааля һәрбер безгә шушындый кисәтү җибәрү икән бу болытларда. Гомумән һәр шырның үз пыты диде Пәйгамбәрбез. Һәр шырда үз пыт бар. Әйтик, менә пыт дигән сүз бит инде ул идол. Идол. Менә әйтик, Нух галейһиссалам заманында теге 5 изге кеше яшәп, алар үлгәннән соң, алар әкрен шушы изгеләрнең ясап сурәтләрен, аннан соң алар иләренә куеп, аннан соң икенче кавым, ягъни икенче поколение буын килеп, өченче буында инде алар табына башладылар. Менә бу үзләренә бер күрә ниндидер теге изгелектән кирип киткән бер пытлар булды. Һәм шуның нигезендә тагын әйтәсем килә. Менә күзгә күренгән илаһка ышана башлый адәм баласы. Бу куркыныч хәл. Дөнья белән генә шикләндеңме, куркыныч хәл. Бу иң куркынычы. Шушук гат хавмы, аларда әлбәттә теге изге кешеләрнең ясалган сурәтләре булмый. Аларның икенче төрле пытлары барлыкка килә. Аларның теге, әйтик, байлык китерә торган бер пыт. Берсе иген китерә торган. Берсе менә сәүдә өчен. Менә монардан сорасаң сәүдәң яхшы була. Менә монардан сорасаң, моңа әйтсәң, авырудан тирләсең. Буларның инде икенче төрле дәрәҗәдә булды ширк кылулары. Әмма ләкин формалары төрле булса да, аның инану юлы бер иде. Һәм иң мөһиме, нинди генә тир булмасын ширк кылу, дөньягамы, акчагамы, үзеңнең нәфсеңәме. Иң зур илаһ Аллаһтан кала, ул үзеңнең нәфсең. Менә үзеңнең нәфсеңә дә кеше хуҗа була алмый икән, бу үзенең нәфсенең кылы. Нәфсенә тели шуны эшли. Бүгенге көндә илаһлар тагын да күбәйде. Бүгенге көндә интернет дигән, компьютер дигән илаһлар бар. Шунда бөтен нәрсә. Менә яшьләрдән күбесеннән карагыз, табына шуңа, чөнки анда бөтен нәрсә. Әтисенең дә сүзе юк, әнисенең дә сүзе юк. Әбисе дә әйткән тыңламый, бабасының да сүзен тыңламый. Аллаһ та юк, иман да юк, бөтенә бер интернет. Бөтенә бер компьютер. Бу яңа илаһ. Шуннап әйтергә кирәк, бу илаһ. Менә моннан хәзер айыруы бик авыр. Әгәр дә бала кирип китте икән, мин белән кайбер балаларны ан турында булды тапшырулар да. Әтисе компьютерында уйнама дип, клавиатурасын алып яшереп куйган өчен мәктәп баласы әтисен үтергән. Судка баргач, бала әйткән, әти ник алып куйды, аның хакы юк. Клавиатураны алып куйра, шуңа күрә үтердем. Бала соңгы чиккә кадәр үзенең гаебен таный алмый, чөнки ул шушы компьютерга табына. Ул аның илаһысы. Менә айырып карагыз. Атналар буе уйнап ята торган, компьютердан чыга алмый торган баланы айырып карагыз. Менә шунда аңларсыз. Худ, Нух һәм башка пәйгамбәрләрнең нинди авыр хәлдә булганын. Әле үз балабызны кайвакытта айырып алып изгешкә кушып булмый. Бар әле кибеткә барып кайт, бар әле дәвәниеңә барып аптекадан дару алып кайт әле дип әйтә ыныгына. Менә уйнап битерим әле. Бу уен илаһ.
Мин иң әүвәл әйтәсем килә, менә дугалар турында сорыйлар, яздыралар. Мөселман кешесенең кралы ул дуга диде пәйгамбәребез. Крал дип әйткәч, ниндер мылтык дип кенә күз алдына килмәсен. Безнең эш краллары да бар. Крәк тә крал, чүкеш тә крал, балта да крал. Менә мөселман кешесенең эше уңайлы булсын өчен, башлаган эше шул ук крәкне кулга алганчы, шул ук чүкеш белән балтаны кулга алганчы, иң әүвәл дуга кыл. Бунардан да зур крал юк. Калганнары Аллаһның рәхмәте белән бара. Авырлык килдеме? Дуга кыл. Рәхәтлек килдеме? Дуга кыл. Мөселман кешесе шушы дуга белән яши. Дуга белән аны бу дөньяда Аллаһ та дәрәҗәсен күтәрә. Шушы дугасы өчен син миннән сорадың дип Аллаһ Тәгалә җәннәтендә бирә. Пәйгамбәребез әйткән бит, bir zamanlı чыгып мәчеттә. 70 мең кеше керер дигән җәннәткә хисапсыз. Һәр бер мең янында тагын бер 70 мең. Һәр бер мең янында тагын 70 мең керер дигән. Ул где-то 5 миллион кеше чыга. Шуннан әйтә берәү, бер җегет пәйгамбәребезгә Галкама исемле: "Эй Расулулла, дуга кыл әле, мин дә шулардан булыйм әле." Пәйгамбәр кулын күтәрә дә: "Я Раббым, Галкаманы шулардан кыл әле" ди. Пәйгамбәр дуга кылдымы үтәле. Шуннан соң бөтен мәчет әйтә: "Эй Рабб, я Расулулла, безгә дуга кыл." Сезне инде уз да Галкама. Бетте. Әйтәсем килә, хәтта пәйгамбәребезнең дугасы белән кешеләр сораганнар җәннәт, пәйгамбәрнең дугасы белән китә торган булган яңгыр, пәйгамбәрнең дугасы белән китә торган булган яңгыр. Әдәм баласында дугалары, күңелләре ихласлы булса, дуга ирешә. Бер кайчан да уйламагыз, ник дугам ирешми икән дип. Яки моның сәбәбе сезнең үзегезнең калбыгызда ихласлылык җитмәүдә. Яки гынахларыгыздан тәүбә итеп бетмәүдә. Яки кайбер фарыз гамәлләрен үтәп җиткезмәгәндә. Яки сезгә төшеп килә бер бәла, дугагыз шуның белән керәшә. Яки бу дуганың әҗрен сез күрәчәксез ахирәттә. Раббана тaqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Менә бүген без инде Аллаһ пәйгамбәр, Аллаһ Тәгаләне Халил дип, үзенең якын дусты дип әйткән Аллаһ пәйгамбәр Ибраһим галәйһиссәламның кыйссасына керәбез. Ибраһим галәйһиссәламның яшәгән чоры якынча ул безнең ира кадәр 1800 ел элек, ягъни бу көннән санасак, ул 4000 яки кайбер галимнәрнең сүзләренә караганда 4000 елдан да артыграк булган заманда яшәгән. Туган җирләре, аның бүгенге көндә без карасак, ул Гырак җирләрендәге, андагы Куфа шәһәре, андагы Вавилон шәһәрләре буендагы Ур дигән бер урында, бер авылда, шәһәрдә туа. Ул Вавилоннан ерак түгел. Шушы урында ул дөньяга килә. Шушында ул кичкенә бала булып үсә, тәрбияләнә, әмма ләкин аның тәрбиячесе фақат бер Аллаһ субхана ва тааля үзе була. Ибраһим галәйһиссәлам Нух галәйһиссәламның Сим улыннан килгән нәселдәндер. Ягъни аның нәселе шушы Сим аркылы Нух галәйһиссәламгә турыдан-туры чыга һәм шуңа күрә алар бер пәйгамбәрләр нәселеннән булып саналалар. Ибраһим галәйһиссәламның тәрбиячесе Аллаһ субхана ва тааля булып, кичкенә яшьтән ул бик итагатлы,
дөреслекне яратучы, ихлас күңелле, михрбанны бала булып яши. Бу заманда Адәм балалары яна без үткән пәйгамбәрләр тарихында әйтеп үткән идек, халык пәйгамбәрләр белән пәйгамбәрләр арасында һәр вакытта бозыклыкка, түбәнлеккә, гынахка төшә дип. Бу заманда да җир йөзендә ихлас күңелдән Аллаһы Тәгаләгә табынучы бер зат калмаган була. Менә аны Ибраһим галәйһиссәлам үзе әйтә, җир йөзендә Аллаһы Тәгаләгә гыйбадәт кылучы кеше калмаган була. Бу вакытта йылдызларга табыну, бу вакытта пытларга, сыннарга табыну һәм шуның нигезендә төрле бызыклыклар кылу җир йөзендә киң таралган вакытта Аллаһ Тәгалә шушы изге зат Ибраһим галәйһиссәламны җибәрә. Ул бераз үсә башлагач, инде теге хакны батылдан айыру яшенә җитә башлагач, күрә буның кавымы йылдызларга табына. Бу вакытта Ибраһим галәйһиссәламның кавымы 7 төрле йылдызга табынучы булып, шушы йылдызларның тасвирләүче пытларын куеп җирдә, алар шушы пытларның үзләренә күрә бер гыйбадәтханәләрен булдырып алар, шунда пытларын саклап, шунда кирип алар гыйбадәтләр кылып, гомумән менә шушындый мәҗүсилеккә төшкән кавым була. Иң зур пытларының Зөһрә йылдызга бүгенге көндәге менә Венера күренеп тора бит инде, төнге күктә якты янып. Менә шушы Зөһрә йылдызның пыты һәм аның көче зур дип санап, алар шушыны иң зур дәрәҗәгә күтәргән булалар. Калган йылдызларның нинди исемдә булулары бүгенге көндә миңа мәгълүм түгел. Шәтиндә әлбәттә кайсыдыр тарих китапларында ул мәгълүмат бардыр. Әмма ләкин хакыйкатьтә булар пытларга һәм йылдызларга табынучы халык була. Һәм бу заманда теге һәрбер пәйгамбәрнең үзенең фиргауны дип әйткән хадискә таянып әйтә алабыз, бу заманда Ибраһим галәйһиссәлам яшәгән урыннарда Вавилон патшасы, Намруд патшада яши. Дөньяда иң зур мәмләкәте, иң зур кеше булган патшаларның берсе дөнья патшасы дип әйтәләр аны. Ул Намруд патша заманында яши. Менә көннәрдән бер көнне карый шушы кичкенә Ибраһим инде ул хакыйкатьне батылдан айыра белә башлагач, карый халкы йылдызларга табына. Көннәрдән бер көнне караңгы төшә башлагач, ул халкы белән шундагы яшәгән кайбер дуслары, иптәшләре белән дип әйтик инде, урамга чыга. Һәм карагыз, аларга ул шундый матур бер вәгазь сыман хикаят сөйли башлый. Бу Коръәни Кәримдә урын алган. Ибраһим галәйһиссәлам йылдызларга карый да бер көнне чыгып, ой, нинди йылдызлар матур, нинди йылдызлар якты, бу минем Аллам ди. Бу моны әйтә, теге күп вакытта аңламыйлар, нинди кыйса икән, моны шигендә Ибраһим чыгып, йылдызга Аллаһ дип әйтә. Бу аның дөрес аңларга кирәк, кешеләр белән бергә чыга да, алар булып уйнап, аларга аңлатасы килә. Буларның йылдызга табынуның дөрес түгел икәнлеген. Таң ата башлый да, йылдызлар сүнә башлый. Һәм бу әйтә, сүнде минем Алла. Сүнә торган Алла буламы? Юк, бу минем Аллаһ түгел. Бу менә шушындый караз нинди формада кешеләргә теге куркытып, үркетеп түгел, менә шушындый нинди йомшаклык белән кешеләр аңласын дип шушындый формада сөйли. Икенче кичен тагын чыгалар.
Икенче кичне инде ай тора. Бу буларга әйтә: "О, кара әле ди. Ай бит йылдызларга караганда да зуррак. Алар ул йылдызларга караганда да яктырак яна. Бу минем Аллам" ди. Төне буе булар шушы вәгазен тыңлап чыгып, таң ата башлагач, ай да сүнә. Сүнде бу айда ди. Юк, сүнә торган Аллах буламы? Аллах сүнергә тиеш түгел. Юк, бу Аллах Тәгалә түгел ди. Әкренләп үзенең кавымына кичкенәдән үк шушы хакыйкатьне кертәсе килә. Уйлап, фикерләп карагыз, менә бу урында мин әйтәсем килә, кешегә, балаларгамы, олы кешеләргәме хакыйкатьне аңлатканда менә мондый кыйсса белән кеше фикерләп, уйлап, аңлап килсен хакыйкатькә. Шуннан соң таң ата, кояш чыга. Ибраһим галәйһиссәлам әйтә: "Кичкенә Ибраһим, о, кояш чыкты, бу тагында яктырак, бу тагында зуррак, менә бит ул минем Аллах, шушы инде Аллах" ди. Ләкин кич җиткәч бу зур кояш та байып төшеп китә җир астына, теге горизонт астына. Юк, бу да югалды ди. Булмый бу Аллах Тәгалә түгел бу ди. Мин бер Аллахка табынамын, шушы кояшны да, йылдызларны да, айны һәм безне дә яраткан Аллаһы Тәгаләгә табынам дип, халкына бу аның кичкенә чактан ук сөйләгән вәгазы була. Шуңа күрә кайвакытта бу Ибраһим галәйһиссәлам менә бу кыйссасын сөйләгәч, ничек Ибраһим галәйһиссәлам шулай ул да табынды микән? Йылдызларга, айларга, кояшларга дип юк. Бу аның халыкка менә шушындый усул белән сөйләү, аңлату вәгаз формасы булды. Шуннан соң хәзер моның игътибары төшә путларга. Ни хәсрәт! Ибраһим галәйһиссәламның әтисе Азар путлар ясаучы була. Уйлап карагыз, менә нинди контраст иде. Менә шуңа күрә бит Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә бер аят әйтә: "Юхриҗул хайя минәл мәййити ва юхриҗул мәййита минәл хай", тирекләрдән үлене чыгарыр, үлеләрдән тиреклекне чыгарыр дигән аятның бер мәгънәсе. Кайвакытта Аллаһ Тәгалә әти әнисендән бер нинди хәерле нәрсә юк. Ну, бала изге. Кайвакытта әти әнисе инде Аллаһы Тәгаләгә итагатьле кешеләр бала. Яус. Шуңа күрә менә аның мисалы, менә Азар Намруд патшаның пут ясаучы кешесе була. Нинди зур һәм нинди гынахлы кеше. Баласы Аллаһ дусты Ибраһим. Шулай ук Якуб пәйгамбәрнең дә уллары Йосыфны үтерергә җиргән һәм Йосыфны кыйга ташлаган балалары, әтиләре шундый сабыр, 40 ел сабыр итә торган иң сабыр пәйгамбәрләрнең берсе. Шуңа күрә төрле халәтләр була. Шулай ук Адам галәйһиссәлам да улы Хабилне үтерә. Шуңа күрә кайбер әтиәнләрдән, тере әтиәннән, әйтик, үле бала инде ул динсез бала турга мөмкин. Динсез әтиәннән тере динле бала булырга мөмкин. Менә бу Азарның улы Ибраһим галәйһиссәлам пут ясый. Көннәрдән бер көнне Ибраһим галәйһиссәлам әтисе янына килә. Менә бу кыйссаны мин балаларга, мәктәп балаларына, идәгә балаларга, гомумән мәктәптә, балалар бакчаларында шушы кыйссаларны, шушы кыйссаны сөйләсәләр иде. Һәм менә безнең тыңлаган кайбер укытучылар, әти-әниләр булса, бу кыйсса безнең Мәрьям сүрәсендә, ул 43-нче, 44-нче, 45-нче, 46-нче аятлар, шушыларны укысалар, шуның кадәр матур кыйсса. Ибраһим, кичкенә Ибраһимга Аллаһ Тәгалә күңеленә Аллаһка табыну хисен сала. Ул аңлый әтисенең ялышканын, әмма ләкин әтисе янына килә дә ничек әйтә иң беренче сүзе? Ул әйтә: "Я әбәти". Менә шушы сүзгә игътибар итегез әле. Әй әти дигән түгел,
Эй әтием, ди. Пут ясаучы әтисенә, эй әтием, ди. Инни қад жаәни минал илми ма лам я'тика фаттаби'ни әхдика сиратам сәвия. Эй әтием, миңа Аллах тарафыннан гыйлем бирелгән. Шушы гыйлемгә син дә иярсәң, син тугры юлга басыр идең, ди. Эй әти, файдасы да булмаган, зарарда китерә алмый торган бу ташларга син иярмә инде. Файдасы һәм булган, кеше кыдрәте булган Аллаһка, эй әтием, ияр инде, шайтан артыннан иярмә дип, әтисенә бик матур иттереп вәгазь сөйли. Зураймый да, әллә кемгә дә куймый үзен. Чөнки әти тыңлап тора да атасы ул Ибрахимның сүзен сыгыннан әйтеп куя. Арагибун анта ан алихати я Ибрахим? Син нәрсә? Әллә безнең аллалардан син риза түгелме? Әллә син безнең путлардан риза түгелме ди? Ла ин лам тантахи ла аржуманнак. Туктамасаң хәзер ди, миңа шушы сүзләрне сөйләүдән. Мин сине хәзер таш белән сугып үтерәм ди. Әтисенең сүзе. Нәрсә ди Ибрахим? Кай вакытта безгә әти яки әни ниндидер бер катырак сүз әйтсә дә, ишекне каты җавап чыгып китәләр, эшәр көн игә кайтмыйлар. Әтисенә шалтыратмый, әнисе белән сөйләшмей, бигрәк икән әнисе әйткән баласына компьютерыңны туктат, сүндер, бер генә сәгать булса да китабыңны укы, телевизорыңны сүндер, бераз генә булса да дәресеңне кара, идә бераз ярдәм ит дип, әтисе яки әнисе кай вакытта балага шушындый гына сүз әйткәч тә күтәрә алмыйлар. Бигрәк тә ир белән хатын арасында бу көндә бер-берсенә әкрен генә, әз генә сүз әйтсәләр күтәрә алмыйлар, чыгып китәләр, ишекне ябалар, бишәр көн сөйләшмиләр, сүз күтәрә алмыйлар. Атасы матур гына сөйләгән, хакыйкатьне сөйләгән Ибрахимга таш белән бәреп үтерәм, туктады. Нәрсә әйтергә кирәк моннан соң Ибрахимның әтисенә? Нәрсә әйтергә кирәк? Ибрахим галейһиссалам атасы вахҗурни малиян, чыгып кит моннан, күземә күренмә дип кычкырганнан соң Ибрахим галейһиссалам әйтә: Сәәстәгфиру ләкә Рабби иннаху кана би хафиян саламун алейка. Ибрахим әйтә: әти, сәламәт бул. Карагыз, мин гомерем буе Аллаһы Тәгаләдән дуа кылып сораячакмын, синең гынахларыңны кичерсен дип. Кара нинди сүз белән чыгып китә бүлмәдән. Әти, сәламәт бул. Мин гомерем буе дуа кылармын ди. Монда да әтисенең ризалыгы белән әтисе каршы булмасын, риза булсын дип чыгып китә. Һәм безгә дә безнең мәгълүм Ибрахим галейһиссаламның дуасы: Раббигфирли ва ли валидайя ва лил муъминина яума якумул хисаб. Менә бу Ибрахимның дуасы. Эй Раббым, мине дә кичер, әти-әниләремне дә кичер. Гомере буе шушыны дуа кылып йөри. Әмма ләкин көннәрдән бер көнне ылагайгач, Җибраил галейһиссалам килеп әйтә: Ибрахим, әтиең имансыз китте. Туктат дуаңны. Шушы вакыттан соң Ибрахим галейһиссалам бу дуа кылын туктата. Чөнки әтисе китте имансыз дөньядан, диннең дошманы булып. Бу теге безгә дәлил түгел.
имансыз китсә, әти дога кылмаска дип. Юк, бу әзер икенче хәл. Ул диннең ачык дошманы, путка табынучы, пәйгамбәрне куып чыгаручы. Ләкин безнең әти-әниләребез җаһиллек заманында, динсезлек заманында яшәгән, кабакат әйтәләр, намаз укымаган дип, җаһиллек заманында ук яшәгән әти-әни, әби-бабаларыбызга без һәр вакытта догалы булырга тиеш. Үзебезнең догаларыбыздан бер кашанда әти-әнине калдырмаска кирәк. Әйдәгез, менә хәзер дәвам итәбез кыйссаны. Монда бер вакыт була. Әтисенең хакыйкатьне аңлавы булачак. Аңласа да үзенең батыл юлыннан кире кайтмауы гаҗәеп хәл. Менә шушыннан соң бер заманны бу шул ук мәмләкәттә яшиләр, ләкин Ибраһим галәйһиссәлам Ур шәһәреннән башкарак мәмләкәткә күчә, ләкин ул бер дәүләт, бер ил, шушы Нәмруд патшаның мәмләкәте иле булып санала. Көннәрдән бер көнне Ибраһим галәйһиссәлам шушы яшәгән урында бу путка табынучыларның бәйрәм көне килеп чыга. Бөтен халык китә бәйрәмгә, шәһәр кырыена. Буларның менә бу путлар ясаган гыйбадәтханәләрендә путлар кала, бер кеше дә калмый шәһәрдә. Ибраһимга әйтәләр, әйдә безнең белән бәйрәмгә чыгасыңмы? Юк, авырыйм мин ди. Ибраһим галәйһиссәлам үз гомерендә 3 кенә мәртәбә ялганны. Ансыга исәптә. Пәйгамбәребезнең Сахих Бухари риваятендә хәдисендә әйтә, Ибраһим галәйһиссәлам 3 мәртәбә генә ялганлаган үз гомерендә. Беренчесе менә шушы: мин авырыйм ди. Аның да ни өчен икән аңлашылачак. Бөтен кеше китә, бу авырын дип кала, китә, шүкше тотып, кичкенә Ибраһим китә шушы путлар ясалган гыйбадәтханәгә. Барып сырый, сөйләшмиләр, бинәсе әйтмиләр, бөтен путларны вата да, иң зурсысын калдырып, шушы зурсысының кулны тоттырып калдыра шүкшене. Булар бәйрәмнән кайталар. Керсәләр гыйбадәт кылырга. Бөтен путлар ватылган, бер зурсына калган, әле кулында шүкеш. Кем кыланган безнең алалар белән булай? Әйтәләр, менә Ибраһим калган иде. Чыкмыйча бәйрәмгә шулдыр. Чакырыгыз әле аны. Чакыралар. Килә. Син шәйдеңме безнең алалар белән ди. Ибраһим галәйһиссәламгә сырыйлар. Әйтә, менә икенче мәртәбә була ялганы. Әйтә, анда да мәгънә белән. Юк, әллә сез күрмисезме ди, кулында шүкеш тора ди, ул ваткан аларны ди. Яки үзләреннән сорагыз ди. Кем эшләгән ди. Булар әйтәләр, соң алар бит сөйләшмиләр, куен алар белән сорый, алардан сорыйсың. Ну сез бит кирәп сорыйсыз алардан. Тигене бир, моны бир дип. Әгәр дә ул әйтә дә алмый икән, нинди илаһ инде ул ди. Шуннан соң булар шартлар дәрәҗәгә җитәләр дә әйтәләр: җыегыз бөтен шәһәр халкын. Бөтен шәһәр халкы каршына чыгарабыз Ибраһимне. Күрсеннәр, менә аның кем дошман икән. Ибраһимга шушы гына кирәк була. Бөтен халыкны җыеп каршысында вәгъ сөйләргә. Бөтен халыкны җыялар. Бөтен шәһәр халкы килә, хәтта әтисе дә монда килә. Чөнки аның путлары. Бөтен халык җыела, Ибраһим галәйһиссәлам чыгаралар. Менә шушы сезнең аллаларыгызны ваткан кеше, шундый зыян салган кеше. Ибраһим галәйһиссәлам алар каршында әйтә: бу сезнең аллаларыгыздан сүз дә чыкмый. Алар ярдәм дә итә алмыйлар. Алар зыян да сала алмыйлар. Алар бит сезнең кул белән эшләнгән таш путлар, ничек сез үзегез ясаган ташка табынасыз. Шушы ташны да, сезне дә яраткан Аллаһ бар, шуңа табыныгыз дип бөтен шәһәр халкына вәгъ сөйли бу. Шуннан соң әйтәләр: бу малай аңламый икән. Бу малай бөтенләй азынган. Менә андый вакытта нәрсәгә күчә кеше? Көчкә күчә. Көч белән генә бетерергә була моны.
Моны кич кулланырга кирәк. Бетте. Бу башкача аңламый. Шуннан соң әйтәләр, 40 көн буена агач ташыгыз. Шәһәр халкы, уйлап карагыз менә, шәһәр халкы җыя 40 көн агач. Бер шәһәр 40 көн буена күп мага җыярга мөмкин җәмәгать. Ул искитәрлек бит. Һәм шул вакытта әйтәләр, бер кеше әгәр дә иендә ушак якса, аны үтерәбез. 40 көн буена бер нәрсәдә пешермиләр, яндырмыйлар. Бөтен кемдә нинди агач бар, бөтенесен ташыйлар шушы ушакка. Көннәрдән бер көнне бу ушак әзер булып бетә. Әзер булып беткәч, кабызалар бу ушакны. Моның янына да килерлек түгел. Шушында ди ташлагыз Ибрахимны газап итеп. Тау башына менгезәләр. Шуннан соң бер кеше килә. Әйтәләр, ул Иблис кеше кыяфәтендә килгән дигән риваяттә бар. Ул кешенең исеме дә бар. Ул әйтә, мин сезгә өйрәтәм ди, ничек иттереп аны утка атырга. Менә теге рогатка кебек була бит инде. Ике баганага бәйлиләр дә, һәм артыннан бәйләп ышкындырып җибәргәч, ул үзе чыгып китә. Менә шушындыйрак рәвештә өйрәтә аларга ничек Ибрахимны атырга утка. Ибрахим галәйһиссәламның кулын, аягын бәйлиләр. Шушы бергә яткызалар. Әтисе шунда басып тора, әнисе дә килә. Әнисе үксеп җылый. Улын утка ташыйлар. Күз алдына китерегез. Әнисен дә, әтисен дә бер кемне дә якын китермиләр. Бөтен шәһәр җыелган, Ибрахимны утка ташлау. Шушы вакытта Ибрахим галәйһиссәлам кулын аягын бәйләп шушы атыла торган әйбергә салгач бер дуга кыла. Хасбуналлаху ва ни'мәл вәкил. Менә безнең тыңлаучыларга да мин әйтәсем килә, иң авыр вакытта, чыгу юлын таба алмаган вакытта, менә шушы дуганы кылсагыз иде. Бу дуганы Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаху алейхи ва саллям да иң авыр вакытларда кыла торган булган. Хасбуналлаху ва ни'мәл вәкил. Моның тәрҗемәсе миңа ярдәм итәргә Аллаһның кыдрәте җитә. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә Әл-Гимран сүрәсендә шушы аятны безгә аңлата һәм азагында әйтә. Кемдә кем шушы дуганы кыла, Аллаһ Тәгалә аңа бер зыян китертмей. Зыян килми. Иң курккан вакытыгызда, иң тетрәнгән вакытыгызда, күңелегезгә урын таба алмыйсыз, кемнәндер куркасыз, кемдер сезне куркыта, ниндидер эшегез барып чыкмый, ниндидер сезнең мәшәкатегез, кайгы, хәсрәтегез бар. Шушы вакытта бер мәртәбә укыйсызмы, ике мәртәбәме, өч мәртәбә, һәм бу дуганың тагын бер кеше бар. Мәшәкатьле вакытыгызда, хәсрәтле вакытыгызда шушы дуганы ихлас күңелдән кылсагыз, бик тиз килә нәтиҗәсе. Узакка сузыла торган дуга түгел бу. Бу теге братнадан, брадан түгел, тиз килә. Бу дуга иң көчле дуга. Кеше шушы кыйссада, шушы рәвешле яшәргә тиеш, әмма кеше авыр хәлгә төшә, Аллаһ Тәгалә аны менә бу дөньяда сыный. Яки ул хаталана, яки ул туры юлдан чыгып китә. Шуңа күрә дуга кылып кеше кай вакытта туры юлында табырга мөмкин. Шәт аның кайгы хәсрәте
Шушы Аллаһ Тәгаләнең якынлыгын югалткандыр ул. Шәт ул сизми диннең ләззәтен, намаздан ул таба алмый ниндидер бер үзенә бер ләззәт, тормышта аның мәгънәсе юк. Шәт Аллаһ Тәгаләңә шушы дуасы белән дөнья матурлыгын кайтарыр. Шәт ул дөньяны күрә башлар. Икенче төрле шуңа күрә һәр хәлдә бу дуа иң кече дуалардан санала. Шуңа күрә Ибраһим галәйһиссәлам шушы дуаны укыгач, моны укып өлгерә һәм аталар утка. Шушы утка ишкан вакытта берничә фәрештә килеп китә янына. Ишеп бара ул, секунд булырга мөмкин, 2 секунд, 3 секунд. Шунда килә яңгыр өчен җаваплы фәрештә. Әйтә Ибраһим, яңгырны кашан яудырым, кашан миңа әмрең була ди. Ибраһим галәйһиссәлам әйтә, Аллаһ Тәгаләнең ярдәме көчлерәк. Күләгә һәм болытлар китерә торган фәрештә килә, кашан әмрең була, болыт чыгарып күләгә ясарга сиңа. Аллаһның әмре тизрәк ирешә ди. Бер Аллаһ Тәгаләгә дуа кылдымы, башка бер нәрсәдән ярдәм сорамый. Фәрештәме ул, башка затмы? Шакира син бер Аллаһ Тәгаләгә тапшырдыңмы? Булды, җитте. Чөнки хәсбуна дигән сүз миңа җитә Аллаһ Тәгаләнең ярдәме. Бу шуңа күрә көчле дуа, чөнки син башка бер кемнән өмет итмисең. Башка бер кемнән син өмет итмисең. Ибраһим галәйһиссәлам утка килеп төшә. Шушы вакыт дуа кылганнан соң Аллаһ Тәгалә утка куни ли Ибраһим, куни бердән ва саламан аля Ибраһим. Эй ут, Ибраһим өчен салкын һәм зарарсыз бул ди утка. Менә бу аят безгә дәлил булып тора. Һәр әйбер, утмы, болытмы, җилме, давылмы, яңгырмы, Аллаһның әмренә буйсынып тора. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә әмер итә икән җилгә, менә шушы авылга зарарлы бул дип, шушы авылны ишеп китә. Әгәр дә әйтә икән күрше авылга тимә дип, күрше авылга тими. Әгәр дә әйтә икән Аллаһ Тәгалә болытка, менә шушы авылга яудыр яңгырыңны, менә бу кырга төшермә, үти шушыны. Менә бу аят дәлил булып тора, болыт, җил, яңгыр, күләгә, ут, пожар. Утка да әмер кылган Аллаһ Тәгалә, билегез, авылдамы, берәр җирдәме пожар чыга икән, ут, уйламагыз, үзеннән генә йөри дип кая барасы килә, җил белән генә. Юк, менә бу аят безгә дәлил булып тора. Аллаһ Тәгалә утка да әйтә, менә бу йортка ти, менә бу йортка тимә. Шуңа күрә бу дәлил утта, җилдә барсы да Аллаһның әмрен көтеп торалар. Яшел бакчага әйләнә утның уртасы. Шушы хәлне күреп тора әтисе. Ибраһимның ут эчендә рәхәтләнеп яшел бакчада утыруын күргәч, күреп торалар тыштан. Әтисе әйтә, ай, Ибраһимның Раббысы изге икән ди. Бу Азарның сүзе. Ай, Ибраһимның Раббысы изге ди. Шуңа инана, әмма ләкин барбыр үзенең юлыннан кире кайтмый. Шуннан соң әнисе әйтә, улым, синең янга кирим әле ди. Ибраһим галәйһиссәлам дуа кыла, әни кир, ут сиңа зыян китермәс ди. Әнисе дә ут аркылы керә, бер җир янмый, ут аркылы кирип, улы Ибраһим янына керә. Аның янында була да, әни монда бер кемгә дә калырга ярамый ди, кире чыкты. Әнисе кире чыга.
Чөнки бу утның уртасы була җәннәттән китерелгән бакча. Шуңа күрә Ибрахим алейхиссалам бу ут эчендә берникадәр вакыт булганнан соң ул аннан чыга. Хәтта бу вакыйганы карарга дип Намруд патша үзе килә. Ибрахим алейхиссалам уттан сәламәт чыккач, Намруд әйтә: "Әйдә, кер миңа кер" ди. Шакыра үзенә. Бу гаҗәп хәл бит инде. Монда бит инде булар Ибрахимны үтергә җыенган халык үзләре төпкә төшеп киттеләр. Үзләре мәсхәрәгә калдылар. Үзләре килкегә калдылар. Шуннан соң Намруд әйтә: "Әйдә, кер миңа. Яшәп аласы бар синең белән." Чакыра үзенә. Намруд әйтә: "Ибрахим, без күрдек бу вакыйганы. Син миңа ди әйтәр ди. Бу син сөйләп йөргән Аллаһ кул ди. Кем ул ди? Нинди Аллаһ ул ди?" Шуннан соң Ибрахим алейхиссалам әйтә: "Рабби аллази юхи ва юмит." Аллаһ ул ди тирилтә дә ди кешеләрне һәм үтерә дә ди. Менә карагыз, кешенең калбендә таш урнашса, аңа син нәрсә генә әйт, ул аңламый. Ул әйтә үзенең ярдәмчесенә: "Апкырыз монда 2 кылны, апкыралар. Берсен үтерә, берсен исән калдыра. Менә бит Ибрахим ди. Мин дә ди. Үтердем ди, исән дә калдырдым ди." Бу шуның кадәр уйлый үзен Аллаһ дип, үзеннән өстен кемнеңдер нәрсәнеңдер булуына бөтенләй инанмый. Дөньяның бөтен кыдрәте моның кулында гына булырга тиеш. Шуннан соң Ибрахим алейхиссалам әйтә Намруд патшага: "Инна Аллаһа яти биш-шамси минал машриқ." Аллаһ Тәгалә ди кояшны китерә ди мәшриктан, көнчыгыштан. "Фәти биха минал магриб." Син аны иртәгә ди мәгрибтән чыгар. "Фабухита аллади кафар." Шушыннан Намруд ди авызын жапты ди. Чөнки бу аны булдыра алмый. Аллаһның кыдрәте, Аллаһның нимәте истинрәк булып чыкты Намруд патшаның кыдрәтеннән. Менә бу кыссалар әлбәттә гыйбрәт һәрберебез өчен. Шушы Намруд патша да аңа инанмагач, бу кавым аны үтергә җыенып, бер кемнең дә күңелендә иман килмәгәч, ул иләнгәч, үзенең хатыны Сара, үзенең абыйсы, абыйсының әнисе, абыйсының улы Лут һәм абыйсының хатыны Мәликә, менә алар җыйналар да булардан чыгып китәләр. Инде чыгып киткәндә Ибрахим алейхиссалам әйтә: "Уффин лакум ва ма та'будун." Уф дигән сүз Коръәннән алынган. Аны беренче мәртәбә әйткән Ибрахим алейхиссалам шушы пытларга карата. Шуңа күрә уф дигән сүз: "Туйдым мин сезнең пытларыгыздан, туйдым мин сезнең әшәкелегегездән." Шуңа күрә уф диергә ярамый. Уф диергә ярамый. Аллаһ Тәгаләгә истәп куягат әйтәләр: "Уф Алла, менә бу сүзне астагфирулла әйтергә ярамый." Уф дигән сүз туйдырдың дигән сүз. Туйдым мин сезнең әшәкелегегездән дип Ибрахим алейхиссалам чыгып китә үзенең гаиләсе белән, абыйсы, абыйсының баласы белән бергәләп Шәм ягына, һәм ул бүгенге көндәге менә Шәм илләрендә ул хиҗрат кыла. Бөтен тарих һәр вакытта әйләнеп килә. Коръәндәге пәйгамбәрләрнең тарихы ул ниндидер әкият буларак кына түгел, безгә гыйбрәт, дәрес. Ничек иттереп, менә мин бит һәр вакытта һәрбер пәйгамбәрнең кыйссасын сөйләгәндә бүгенге көн белән бәйләп барам. Бүгенге көндә дә пытлар бар,
Алар бүгенге көндә теге таштан ясалган пытлар түгел. Бүгенге көндә пытларның рәвешләре үзгәрде. Алар кагаздан бүген, аларның кайберләре евро дип атала, кайберләре доллар дип атала, аларның кайберләре бриллиант дип атала, аларның кайберләре башка төрле рәвештә атала. Шуңа күрә кеше табына шушындый пытларга. Шушы пытка табынып кеше башка төрле илаһларны оныта башлады. Әллә юкмы бу көндә? Кеше үзен Аллаһка саный башлады. Фақат бөтен дөньяны мәддият белән генә шишәләр. Һәр вакытта килеп уйлагач, мин күпме монардан ытам, миңа моның күпме файдасы була, бөтен баш шуңа эшли. Кешегә изгелек, михрибанлык югалды. Фақирләр, мискиннәр хәле бик авырайды. Бүгенге көндә карасак, шуңа күрә менә буларның бөтенесенең кыйссасы пәйгамбәрләр әйтәләр, безгә күрсәтәләр. Дин, менә Ибраһим галәйһиссәлам башка пәйгамбәрләрнең тарихы һәм гыйбрәте дин белән кешеләрнең күңелләре йомшартырга була. Тормышларда матурлык, михрибанлык, изгелек хисләрен безнең җәмгыятькә кертергә була. Фақат изге дин аша гына. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Без үткән тапшыруда Ибраһим галәйһиссәламның үзе яшәгән кавмы тарафыннан җәберләнүе, Нәмруд патша белән булган әңгәмәләре, шуннан соң аның әтисе белән булган кискен шушы мөгамәләсе аркасында Ибраһим галәйһиссәлам үзенең туган җирләреннән чыгып китәргә мәҗбүр була. Гомумән без беләбез, пәйгамбәрләрдән күбесе үзенең туган җирләреннән чыгып китәргә мәҗбүр булалар. Без аны беләбез Муса галәйһиссәлам кыйссасыннан да, үзебезнең Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең дә Мәккәдән Мәдинәгә чыгып китүен, һәм Ибраһим галәйһиссәлам да чыгып китәргә мәҗбүр була. Һәм Ибраһим галәйһиссәлам менә бүгенге көндәге саналган Иерусалим, менә бу Акса мәчетләре урнашкан шушы Фалестин җирләренә күчә. Бу урынга килгәч, Ибраһим галәйһиссәлам бер кызга, ул кызның исеме Сара була, һәм ул Яһуди кавымыннан булган шушы хатынга иләнә. Берникадәр вакыт торганнан соң беленә Сара балага уза алмаулыгы. Һәм ул аңа әлбәттә бик нык кайгыра. Балам булмас дип. Һәм әлбәттә мондый вакытта инде хатын кызның хәлен аңларга була, әмма ләкин киң күңелле бер яктан Сара көннәрдән бер көнне Ибраһим галәйһиссәламгә үзе тәкъдим итә. Чөнки дин буенча әгәр дә хатын балатга уза алмый икән, ул вакытта рөхсәт ителә ир кешегә икенче хатынга иләнергә, һәм бу урында Сара Ибраһим галәйһиссәламгә үзе тәкъдим итә, аларда хезмәтче булган Хаҗар исемле хатынга иләнергә. Хаҗар исемле хатын, ул Кипти кабиләсеннән булып, ягъни ул Мисрлардан чыккан хатын булып, әйтәләр кайбер галимнәр, ул инде гарәп кабиләсеннән булган хатын дип. Менә шушы вакытта Ибраһим галәйһиссәлам Аллаһның әмре белән шушындый вакытта иләнә Хаҗарга. Һәм күп тә үтми Хаҗар балага уза. Балага узып, сабый бала дөньяга килгәч, аңа Исмәгыйль дип исем кушалар. Әмма ләкин ни гаҗәптер, бу урында нинди генә киң күңелле Сара булмасын, ул Ибраһимга әйтә, түзә алмыйм ди. Минем балам юк. Әмма бу Хаҗарның баласын күтәрүен, аның күкрәге белән аны ризыкландыруын күрә алмыйм.
Ибрахимга әйтә, аны син башка җиргә илтә алмассың микән ди. Әлбәттә, бу инде хатын-кызларның һәм аңларга була гомумән кешедә булган шушындый һәрбер кешедә ул загыйфлек бар, аны аңларга кирәк. Шуңа күрә пәйгамбәрләрнең хатыннары да Аллаһ Тәгалә әйткән кайбер кешеләрнең кимчелекләреннән азат түгел, алар берсе дә фәрештә түгел. Шуңа күрә бу әйтәсем килә гадәти вакыйга. Әмма ләкин Ибрахим галәйһиссәлам бер кайчанда мондый гамәлләрне кемнеңдер кушуы белән, ниндидер үзенең нәфсенә бирелеп, яки кемгәдер ышыйм дип бер кайчанда эшләми. Ул Аллаһ Тәгаләдән сорый. Аллаһ Субхана ва Тәгалә пәйгамбәр буларак аңа рөхсәт бирә. Мин әйткән урынга Хаҗарны һәм аның күкрәк баласы Исмәгыйльне илтеп куйды. Аллаһ Субхана ва Тәгалә аңа әйтә, Фарат, ягъни Фурат дигән тау янына илтте. Ибрахим галәйһиссәлам үзенең хатыны Хаҗарны, кичкенә бала Исмәгыйльне алып китә шушы ерак җиргә. Фурат дигән тау, ул бүген нәкъ Мәккә шәһәрендә урнашкан тау. Шушы тау янына алып килә. Күз алдына китерергә була, кемдә кем бүген хаҗ кылган кеше булса, бу урыннарда яшеллек юк диярлек. Таш, кым һәм гомумән әле ул вакытта бер нәрсәдә үсми торган кыры бер сахрага алып килә Ибрахим галәйһиссәлам хатын һәм кичкенә баласын. Шушында баласын хатынын утырта да китергә дә җыена. Калдыра берникадәр ризык, калдыра берникадәр су. Инде китергә дип атына атлангач, Хаҗар шуып бара да Ибрахимның чапаныннан тарта. Син безне шушында калдырасыңмы ди. Монда бит безнең санаулы гына ризыгыбыз, санаулы гына су. Нишлибез без монда? Ибрахим галәйһиссәлам бер нәрсә җавап бирми. Шуннан соң Хаҗар әйтә, Ибрахим, миңа әйт әле ди. Бу урында калдыруың синең генә теләгеңме, яки Аллаһ куштымы сиңа ди. Ибрахим галәйһиссәлам әйтә, Аллаһ кушты ди. Шуннан соң Хаҗар әйтә, Аллаһ кушса ташламас ди. Карагыз, нинди иман, нинди Аллаһ Тәгаләгә бирелгән тәкъвалык кыры урында кала, Аллаһ Тәгалә кушкан булгач ташламас ди. Берникадәр вакыттан соң ризык бетә, су бетә, бала су эчәсе килеп җылый башлый. Хаҗар ана менеп китә, шунда кичкенә генә тау була. Ул тауны белә һәрбер хаҗ кылган кеше, ул тауның исеме Сафа тауы. Сафа тауына менә дә кырыйларга карый эзли. Берәр җирдә су юк микән, берәр җирдә кешеләр юк микән, берәр җирдә бер караван бармы микән, барып сырарга шунардан су. Караса, Марва тауына таба караса, ике тау арасында күрә рәшә. Рәшә дип әйтәләр, русча әйткәндә мираж, теге су кебек, күзгә күренә су кебек. Бу хәлне ул беренче мәртәбә күрә, күргәне юк элек. Шуңа таба чаба, беләсез бит инде ул теге рәшәгә таба чапкан саен ул ерагая, әмәлеки аның юк икәнлеген соңыннан аңлыйсың. Чаба да менеп китә Марва тауына. Анда менеп карый. Менә шулай иттереп Сафадан Марвага, Марвадан Сафага 7 мәртәбә чаба. Менә шушыны әйтә пәйгамбәрбез, Хаҗар анабыздан калган бүгенге көндәге һәрбер хаҗга килгән кеше сәгый кыларга тиеш Сафа белән Марва тау арасында. Карагыз, кайсы заманнан ук калган бу йола.
иң соңыннан Марва тауына җиткәч, шуның башына менгәч, әйтә Расулыбыз саллаллаху алейхи ва сәлләм ни күзе белән күрсен, Исмәгыйль улы җылап утырган урынга төшкән фәрештә. Шунда күреп ала фәрештәне. Ике канатын төшергән Исмәгыйль алейһиссәлам янына һәм канаты җиргә тигән урыннан су чыга башлый. Тизрәк шауып төшә шушы Марва тауыннан су чыга, һәм ул кулы белән шушы су аккан җирне күл ясап, аңа бер шушындый урын ясый, су агып китмәскә, суны җыеп калырга. Шуннан зур гына бер күл барлыкка килә. Бу су Зәмзәм суы. Бу су менә инде ничә мең еллар, әйтик Ибраһим галәйһиссәлам яшәгәнгә моннан 4 яки 5 мең ел булса, менә әле һаман да шушы су, Зәмзәм суы чыгып тора. Әйтәләр, Пәйгамбәребезнең хәдисенә караганда, Зәмзәм суы җәннәттән килә. Ничек килә? Аллаһу Тәгаләнең үзенә генә мәгълүм, әмма ләкин Пәйгамбәребез әйтә, ул җир астыннан түгел, ул җәннәттән килгән су. Шуңа күрә бөтен хаҗилар тырышалар, менә шушы Зәмзәм суын алырга, һәм әйтә Расулыбыз, Зәмзәм суы 70 төрле авырудан дава диде. Шушы күлне җыйганнан соң, моннан ерак кына түгел бер кабилә яши. Ул кабиләнең исеме Җурһум кабиләсе була. Җурһум кабиләсе узып бара караван белән. Карасалар, сахрада яшәгән кешеләр бик булалар, игътибарлы, күккә, кошларга, хайваннарга. Карасалар, кошлар очалар да түгәрәкләнеп төшеп менәләр. Булар әйтәләр, монда кошлар очмыйлар иде элек. Анда су барлыкка килгәндер дип, 1-2 кешене җибәрәләр. Килеп әйтәләр, әйе, анда су барлыкка килгән. Шундан иң беренче Хаҗар анабыз янына килгән халык була Җурһум кабиләсе. Булар да гарәп телендә сөйләшүче кабилә булалар. Булар сырыйлар, сахрада шундый канун бар, кем су таба, суның хуҗасы ул була. Калган кешеләр фақат рөхсәт белән генә эчәләр, яки рөхсәт белән шушы су буена килеп урнашалар. Шуңа күрә Мәккә шәһәренә беренче урнашкан кеше була Хаҗар Исмәгыйль белән, әмма ләкин аң янына килгән Җурһум кабиләсе алар янында яши башлыйлар. Менә шушыннан менә бу урын, ягъни Мәккә шәһәренә нигез салына. Менә шушы берничә кешедән, бер кабиләдән зур бүгенге көндәге Мәккә шәһәре барлыкка килә. Бүген Мәккә шәһәрендә 3 миллионга якын кеше яши. Ул Казанга караганда 3 мәртәбә зур булган улуг бер шәһәр һәм мөселман дөньясының мәркәзе. Менә шулай яшиләр. Исмәгыйль алейһиссәлам яши. 13 яшькә җиткәч, Исмәгыйльгә Аллаһ Тәгалә бүләк ясы Сарага да. Сара да көннәрдән бер көнне балага уза, һәм ул да бала таба, аңа исем кушалар Исхак дип. Менә шушы 2 буын, 2 кабилә, берсе Яһуди хатыны Сарадан, берсесе гарәп кавымыннан булган Кыпти хатыны Хаҗардан Исмәгыйль, Яһуди хатыннан Исхак, менә Ибраһим галәйһиссәламдә очрашалар. 2 юнәлеш пәйгамбәрләр. Чөнки Исмәгыйльдән, аның нәселеннән туа Мөхәммәд галәйһиссәлам, Исхактан туа Якуб, Якубтан туа Йосыф, Йосыфтан туа аның балалары, Якубның 11 агасыннан киләләр
Муса, Гайса, Сөләйман, Дауд һәм башка шушы Бәни Исраил кавымыннан булган пәйгамбәрләр. Шуңа күрә Ибраһим галәйһиссәлам барлык пәйгамбәрләрне җыйган, бөтен пәйгамбәрләрнең, бөтен шушы милләтләрнең атасы булган улуг пәйгамбәр Аллаһ Тәгаләнең дусты. Көннәрдән бер көнне Ибраһим галәйһиссәлам килә улын һәм хатынын күрергә. Ул шулай еш йөри торган була. Ерак булса да килә, хәлләрен белә, ризык алып килә, дуа кыла. Чөнки Ибраһим галәйһиссәлам иң беренче Хаҗар белән Исмәгыйльне калдырып киткәндә дуа кылган була. Ул дуаны һәрберебез дә белә. Ибраһим сүрәсендә ул 37-нче аятта Аллаһ субхана ва тааля әйтә: "Раббана инни асканту мин зуррияти бивадин гайри зи зар'ин инда байтикал мухаррам ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون" дип дуа кылып китә. Нәрсә дигән сүз бу? Эй Раббым ди, мин монда үземнең гаиләмне калдырдым. Монда бернинди үсемлектәр дә, бер нәрсә юк. Әмма ләкин монда ди изге йортың бар ди. Кабатлы турында сөйли. Монда ди кешеләр ди килеп намаз укырлар, үзләренең йолаларын үтәрләр. Карагыз, Ибраһим галәйһиссәламның дуасы: "Фаҗ'ал афидата минан наси тахви илейһим". Менә хаҗдан кайталар кешеләр. Сез ишеткәнсездер, бер мәртәбә хаҗга барып кайталар да, әйтәләр, тагын барасым килә. Тагын барып кайталар да, тагын барасым килә ди. Нәрсә соң бу диләр? Менә Ибраһим сүрәсенең 37-нче аятын ачып укыгыз. Ибраһимның дуасына күрә без шунда барасыбыз килә. Ни өчен? Менә әйткән: "Фаҗ'ал афидата минан наси тахви илейһим". Эй Раббым, Адам балаларының күңелләренә, калепләренә һәр вакыт шушы изге җиргә тартып тора торган көч бир дигән Ибраһим. Шушы дуа бәрабәренә бер мәртәбә барып кайткан кеше һәр вакытта күңеле тартып торачак барга. Менә бу Ибраһимның дуасына җавап буларак. "Варзукхум минәс-самарати лааллахум яшкурун". Бу халыкка ди җимешләр бирди. Карагыз, бүген Мәккә җиренә барсагыз, нинди ризык, нинди җимеш телисез, барсын да ашыйсыз. Менә бу да Ибраһим галәйһиссәламның дуасы бәрабәренә. Көннәрдән бер көнне килә кичкенә Исмәгыйль һәм алар янында кич кунгач төш күрә. Ибраһим галәйһиссәлам уяна да бик авырлык белән генә Исмәгыйльгә әйтә: "Әле Исмәгыйль кичкенә, Исмәгыйль ди, мин төшемдә күрдем ди, Аллаһ Тәгалә мине ди, миңа төш иңдерде, мин сине чалам икән ди". Беләбез, Ибраһим галәйһиссәлам пәйгамбәрләрнең бөтен төше вахи, Аллаһтан килгән вахи. Ул шушы эшне эшләргә тиеш. Нәрсә ди Исмәгыйль галәйһиссәлам? Исмәгыйль галәйһиссәлам шуның кадәр әтисенә, пәйгамбәр Ибраһимга итагать иткән, ышанган. Ул әйтә: "Әти ди, сиңа нәрсә кушкан булсалар, шуны эшлә. Иншааллаһ, Аллаһ теләсә, мин ди иң сабырлардан булырмын" ди. Карагыз тәрбия. Карагыз әтинең үрнәк булуын. Бүген нәрсәдән күп проблема? Әти балага авторитет түгел. Бала әтисенең сүзен үтәми. Бала тыңламый әти әнисен, чөнки әти әни үз урынын таба алмый җәмгыятьтә дә, гаиләдә дә, әдәп әхлак ягыннан да. Аңа бит балага буш сүз сөйләп булмый, әгәр дә үзең үрнәк булмасаң. Ибраһим шундый үрнәк. Теләсәң шуны
эшләмин сабыр булырмын ди. Шушылай итеп Исмәгыйльне алып китә Мина тауы буйлап. Шушы Мина тауыннан барганда каршына чыга Иблис, белә Ибраһимны аздырып булмаганны. Исмәгыйльгә каршы чыга да әйтә: "Син беләсеңме соң, әтиң сине бит шалырга алып бара" дип. Исмәгыйль галәйһиссәлам кулына таш җыйып алды, 7 таш Аллаһу әкбәр дип шайтанга та 7 мәртәбә. Аллаһ биегрәк синең кытыртуыңа караганда. Тагын бераз бараларда тагын Иблис чыга. Шәт Исмәгыйль атасына каршы чыгыр, әти белән бала арасын адаштырмакчы була. Баланы диннән яздырмакчы була. Әмма ләкин тагын җыйып ала 7 таш, тагын ата, 3нче мәртәбәдә шулай ата. Менә бу урында бүгенге көндә хаҗга барган кешеләр таш аталар, Җамарат дигән урында. Менә шушы йыла инде 1нче йыла теге Сәгый тау арасында йөрү Хаҗар ана белән бәйләнгән булса, таш ату Исмәгыйль галәйһиссәлам белән бәйләнгән. Шуннан соң алып килә Ибраһим галәйһиссәлам баласын, яткыза, пычак белән сыза, әмма ләкин үтми. Шул вакытта Аллаһ субхана ва тәала сынауны үттең Ибраһим. Үзеңә иң кадерле булган балаңны да минем өчен кызганмадың ди. Менә Аллаһ Тәгалә кай вакытта безне сыный. Аллаһ Тәгаләме яки синең яраткан балаңмы? Ягъни әйтмим монда шалу турында дип. Әмма ләкин күп вакытта сынала, син балаң дип җинаят кылырга аласыңмы, юкмы? Баламны ашатам дип харам ризыкка кирә аласыңмы? Менә кай вакытта әйтәләр, мин бит ризыкландырам, гаиләне ашатам, баланы ашатам, шуңа күрә мин харамны да эшлим, әмма ләкин син харам ризык дип, баланы ашатам дип, син бит балаңа нигезендә харам ризык саласың. Менә монда сынала кеше. Аллаһ Тәгаләме, балаңмы? Әгәр дә син Аллаһ Тәгалә дип харам ризыктан тыелып, хәләл кәсеп кылсаң, балаңа да хәерле булыр иде. Әгәр дә син мин инде акшатырга тиеш дип, теләсәң инде ризык белән ризыкландырасың икән балаңны, көттә тор. Берничә дистә елдан харам ризык белән тәрбияләнгән балаң сиңа картайгач нәрсә белән кайтарачагын. Аллаһ Тәгалә җәннәттән ак сарык китерә. Ул сарыкның итенең тәмлелеге хакында хәтта пәйгамбәрбез дә үзенең хәдисләрендә әйтә, ул шуның кадәр тәмле булган. Җәннәттәге яшәгән иң кадерле, иң матур сарыкны Ибраһимга биреп, алар шуны чалып, шуның белән ризыкланалар. Менә бу кисса ул менә бу Исмәгыйльне чалу, таш ату белән бәйле. Исмәгыйль белән Ибраһим галәйһиссәлам арасында тагын 2 кисса бар. Шуларның берсе белән тагын таныштырыйк. Көннәрдән бер көнне Хаҗар анабыз вафат була. Ул вафат булганнан соң Исмәгыйль галәйһиссәлам иләнә шундагы Җурһум кавымыннан булган бер кызга. Алар яшәп киткәннән соң Ибраһим галәйһиссәлам килә. Бу Исмәгыйльнең хатыны Ибраһимны күргәне юк, танымый. Өенә керсә, сорый бу хатыннан, улының хатыныннан инде, килененнән. Кая Исмәгыйль ди? Ул китте әле ди ауга. Ярар. Ничек яшәйсез соң сез ди? Бу хатын зарлана башлый. Эй, юк инде, җитми инде. Гел ризыгыбыз әз. Зарлана да Ибраһим галәйһиссәлам әйтә бу хатынга. Исмәгыйль кайткач ди, миннән сәлам әйт. Шундыйрак бер карт килде диген. Шуннан соң әйт. Ишегеңнең тупсасын алыштыр дип. Исмәгыйль галәйһиссәлам кайта аудан, сырый бер кеше килмәдеме ди, хатын әйтә килде ди. Ниндирәк ул менә шундый ди. Исмәгыйль аңлап ала атасы икән. Нәрсә булса да әйтмәдеме ди? Әйтте ди. Миннән сәламәт Исмәгыйльгә. Соңыннан нәрсә дип әйтте? Ишегеңнең тупсасын алыштыр дип әйтте. Шуннан соң әйтә Исмәгыйль, сүз синең турында бара ди.
бар инде ди, кайт иеңә, гаиләңә, мин сине талак кылам ди. Ничек иттереп әтисе баласына хәерле тели. Берәү миңа сорау биргән иде. Хәзрәт ди, әти кушса шулай айрыл дип, ярыйм ни айрылырга ди. Мин бу сорауга җавап эзләдем дә бер галимнең җавабын таптым. Әйе ди, әгәр дә әтиң Ибраһим пәйгамбер булса ди. Шуңа күрә бу хатынны талак кыла. Шуннан соң икенче бер хатынга иләнә. Тагын килә Ибраһим, тагын Исмәгыйль идә юк, бу хатын тагын танымый Ибраһим алейһиссәламны. Сырый, ничек хәлләрегез ди. Бу хатын әйтә, әлхәмдүлилләh, булганы белән шөкер. Шуны әйтә, кайткач, ирең миннән сәлам әйт. Һәм әйт, ишекнең тупсасы нык икән, сакласын. Менә бу кыссадан без алабыз дәрес. Хатын-кыз инде эшләгән, тырышкан ир кешенең ризыгына, тормышына риза булсын. Әлхәмдүлилләh дип әйтә белсен. Чөнки шөкр итмәгән кешегә Аллаһ Тәгалә ризыгын арттырмый. Ла ин шәкәртум ла азиданнакум. Шөкр иткән саен мин сезгә арттырырмын дип. Шуңа күрә бүген көндә шөкр әз, бигрәк тә хатын-кызларның риза булмаулары ирләренә зур бер тискәре йыгынты ясый башлый. Инде мин эшлим, әле һаман идә риза түгел, инде нишимсың дигәч, аннан сәрхүшлеккә бирелә башлыйлар. Шуңа күрә хатын-кызлар да уйласыннар, тырышкан ирләренә ышаныч, көч бирсәләр, алар шәт тагын да хәерлерәк һәм куәтлерәк итеп гаилә өчен тырыша башламаслар микән дигән өмет бар. Һәм инде икенче кисса Ибраһим алейһиссәлам белән Исмәгыйльнең бергә башкарган гамәлләреннән көннәрдән бер көнне бит беләсез, Ибраһим алейһиссәлам килә Исмәгыйль янына. Инде Исмәгыйль үскән була, олгайган, хатыны бар. Шул вакытта Ибраһим алейһиссәламгә Аллаһ Тәгалә әйтә, бу урында Адәм алейһиссәлам заманыннан калган Кәгъбәтулланың нигезе бар. Шуны тап. Беләбез, Адәм алейһиссәлам җәннәттән җиргә төшкәч, шушы Мәккә җирендә бергәләп Хава анабыз белән яшәгән вакытта Аллаһтан сорый, эй Раббым, мин ди җәннәттә булганда фәрештәләрнең таваф кылып гыйбадәт кылган Бәйтүл Мәгъмур дигән йортларына сыклана идем. Бәйтүл Мәгъмур, ягъни бу күктәге Кәгъбәтулла. Нәкъ шушындый ук шәкелдә аның исеме Бәйтүл Мәгъмур, шуның тирәсендә һәр көнне 70 мең фәрештә таваф кылып гыйбадәт кылалар. Сырый Адәм алейһиссәлам, эй Раббым, миңа да шушындый Бәйтүл Мәгъмур тизергә җирдә һәм аның тирәле таваф кылып гыйбадәт кылырга рөхсәт бир дигәч, Аллаһ Тәгалә аңа рөхсәт бирә һәм шушындый ук Кәгъбәтулланы салган була Адәм алейһиссәлам. Һәм Аллаһ Тәгалә аңа җәннәттән төшерә кара ташны, ул ак була, адәмнәрнең гынахларын җыя-җыя ул карала. Әмма ләкин бу Кәгъбәтулла Нух алейһиссәлам вакытында су баскач ишелгән була. Хәтта кымнар аның инде нигезләрен дә каплаган була. Тик әйтәләр галимнәр, Адәм алейһиссәламның вакытында салган бу Кәгъбәтулланың нигезен салганнар фәрештәләр. Хәтта бүген көндә дә Кәгъбәтулла тирә таваф кылганда аның нигезен күрсәгез белегез, бу нигез ташларын салганнар фәрештәләр. Ибраһим белән Исмәгыйль табалар бу урынны, Аллаһ күрсәтә аларга. Шуннан соң Ибраһим алейһиссәлам ташларны куеп тора,
Исмәгыйль галейһиссәлам ташып тора ташларны Ибраһим галейһиссәлам үз кулы белән шушы Кәгъбәтулланың җидарын, стенасын күтәрәләр. Һәм аларга шушы Кәгъбәтулла аларга гыйбадәт кылу йорты була. Шуңа күрә Әл-Гимран сүрәсендә Аллаһ субхана ва тааля әйтә: "Инна әүвәлә бәйтин вуди'a лин-наси лаллади би Бәккә". Аллаһ тааля әйтә: "Җир йөзендә иң беренче ясалган гыйбадәт хана ул Мәккә җирендәге шушы Кәгъбәтулла" ди. Шуңа күрә белегез, Кәгъбәтулла җир йөзендә иң беренче гыйбадәт хана. Иң борынгы гыйбадәт хана дип кайсып сорасагыз, менә шушы Кәгъбәтулла. Әмма ләкин Ибраһим галейһиссәлам белән Исмәгыйль шушы Кәгъбәтулланы салганнан соң алар дуа кылалар: "Раббана тaqabbal минна иннaka антас-сами'ул алим". Эй Раббым, бездән кабул ит шушы эшне, син ишетүче һәм белүче дип, бу Бакара сүрәсенең 127 аятында шушы Ибраһим белән Исмәгыйльнең дуасы. Шуңа күрә бер эшне эшләп бетерсәгез, шушы дуаны кылырга кирәк. Эй Раббым, кабул ит шушы эшне дип. Шәт синең бу эшеңдә рия булгандыр. Шәт синең бу эшен эшләгәндә каядыр хатаң булган. Шушы дуаны кылсаң, Раббана тaqabbal минна иннaka антас-сами'ул алим дип, Аллаһ Тәгалә эшләгән эшне кабул итә. Шунда Ибраһим галейһиссәлам искә күтәрелгән сайын аяк астына таш куя. Бер вакытны басып торган ташы йомшарып китә. Ибраһим галейһиссәлам аягы бата ташка. Һәм ул тизрәк аягын чыгара, әмма ләкин ташта аяк изе кала. Шушы 5000 ел элек Ибраһим галейһиссәлам баскан аяк изе бүгенге көндә дә Мәккәдә шушы Кәгъбәтулла тирәсендә саклана. Карагыз, Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйткән: "Мақаму Ибраһим", Аллаһ Тәгаләнең аяк изе шушында сакланыр дигән, ул бер кашан бер кая китмәй. Бер таш, Аллаһ әйткән, бер таш та югалмый. Һәм ничә 5000 еллардан бирле нинди генә вакыйгалар булмаган ул җирләрдә. Нинди генә сугышлар, афәтләр, фитнәләр булмаган, аяк изендәге таш тора, чөнки Аллаһ Тәгалә әмер кылган аны сакларга. Шуннан соң шушы урында намаз укыла. Таваф кылганнан соң 2 рикат намазны шушы Мәкам Ибраһим буенда уку сөннәт булып санала. Шуннан соң вакытлар үткәннән соң бу Кәгъбәтулла тагын искерә. Курайш кабиләсе пәйгамбәргә 25 яшь булганда аны тагын ишеп, тагын төзи. Бу була инде 3нче мәртәбә төзелү. Берсе була Адам, икенчесе Ибраһим белән Исмәгыйль, өченчесе Курайш кабиләсе пәйгамбәргә 25 яшь булганда пәйгамбәребез аны 4 чаттан 4 Курайш кабиләсе тотып үзе кулы белән куйган була кара ташын. Шуннан соң Ибн Зубейр заманында ул тагын сүтелеп, тагын кире салына. Шуннан соң җитә Ибн Малик Ибн Марван исемле халифа заманында Ибн Зубейр дрис кырмады дип, аны яңадан сүтеп, яңадан кыралар. Һәм шуннан соң инде башка аны сүтмиләр. Менә бүгенге көндә Кәгъбәтулла 5нче мәртәбә сүтеп, 5нче мәртәбә кырылган килеш тора. 6нчы мәртәбә сүтелсә, кыямәт җитә. Кыямәтнең билгесе 6нчы мәртәбә Кәгъбәтулла ишелсә. Әйтә Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең хәдис шәрифендә: "Кыямәт көне алдыннан Хәбәшә иленнән чыгыр бер кеше. Ул ташын ташка алып Кәгъбәтулланы ишер, шуңа каршы чыгучы бер кеше булмас ди. Шуның кадәр дин зәгыйфләнгән була. Шуның кадәр иман зәгыйфләнгән, кешеләргә бернинди дин кирәкми, бернинди хаҗ да, умра да кирәкмәгән вакытта Аллаһ Тәгалә Кәгъбәтулланы ишә. Шуңа күрә менә шушы Абдулмалик ибн Марван халифа заманында салынган Кәгъбәтулла кыямәт көненә кадәр торачак, һәм башка ишелмәячәк. Ишелсә,
Кыямәт җитә, шуңа күрә менә бу Кагбатулланың изге җирләрдәге урыннарның күбесенең йыллалары, күбесенең шушы булган кыссалар Ибраһим һәм Исмәгыйль галейһиссәлам белән бәйләнгәндер. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Менә без инде бүген 3нче үзебезнең тапшыруыбызны Улуг пәйгамбәр Ибраһим галейһиссәламгә багышлыйбыз һәм инде бүгенге тапшыруыбыз соңгысы була Ибраһим галейһиссәламгә кагылган. Һәм әлбәттә менә без бүген аның икенче улы Исхак алейһиссәлам хакында да сөйләшик. Ибраһим галейһиссәлам лыгайган була. Инде Исмәгыйльгә 13 яшь тулып, ул инде анасы Хаҗар белән без үткән тапшыруда сөйләнгәнчә Мәккә җирлегендә яши торган булалар. Һәм Ибраһим галейһиссәлам Ханнан дигән урында, ул менә бу Гыйрак урыннарында, Гыйрак белән бүгенге көндәге Шәм, Сирия араларында яши. Һәм көннәрдән бер көнне аның өенә 3 кунак килеп керә. 3 кунак, алар адәм кыяфәтендә, бик матур кыяфәттә, бик матур кешеләр. Иләренә кергәч, Ибраһим галейһиссәлам шундый кунакчыл була. Ул һәр вакытта кешеләрне хөрмәтләп ризыкландыручы була. Хәтта менә бүгенге көндә Сириядә бер шәһәр бар, аның исеме Халеп. Аны әйтәләр русча Алеппо дип. Халеп дигән сүз гарәп телендә сөт дигән сүздән алынган. Бу шәһәр борынгы шәһәрләрнең берсе, хәтта бу шәһәрнең исеме дә сөттән алынган. Ни өчен? Ибраһим галейһиссәлам бу шәһәрдә берникадәр вакыт яшәгән һәм бөтен үткән барган мөсафирләрне сыйрыннан сауган сөт белән ризыкландыра торган булган. Шуңа күрә Ибраһим галейһиссәламның сыйырлары була. Бу шундый күркәм, зур кунаклар килеп кергәч, Ибраһим галейһиссәлам яшь кенә бер бозауны чалып, ризык әзерләп пешереп өстәлгә куйгач, шушы тәмле ризыкны тәкъдим иткәч, күрә бу кунакларның бөтенләй ашарга, эшергә теләкләре юк. Гомумән аңлый, бу кунаклар ашый һәм эчә торган затлар түгел. Шуннан соң бу кунаклар әйтәләр: без Аллаһның расулләре, ягъни без фәрештәләр. Бу 3 кунак була, берсесе Җибраил, икенчесе була Микаил, өченчесе була Исрафил. 3 зур фәрештә өендә кунак булып утыралар. Карагыз, нинди зур дәрәҗә, нинди зур хөрмәт. Шуннан соң әйтәләр Ибраһим галейһиссәламгә: без килдек шундый хәбәр белән. Без барабыз синең туганың Лут пәйгамбәрнең кавымына. Чөнки бу урыннан ерак кына түгел, Содом һәм Гомора шәһәрләренә Лут галейһиссәлам җибәрелгән иде. Аларның гынахларын төзәтеп, тәүбә итеп, хакыйкый юлга өндәр өчен. Лут галейһиссәлам Ибраһим галейһиссәламның бер туган абысының улы булып, алар туган булып һәм бер заманда, бер вакытта 2 урында 2 пәйгамбәр булып яшәделәр. Һәм менә безнең иншалла киләсе тапшыруларыбыз Ибраһим галейһиссәламнан соң Лут галейһиссәлам булачак. Һәм без киләсе тапшыруларыбызны шушы пәйгамбәрнең тормышына багышлаячакбыз. Һәм әйтәләр, бу кунаклар Ибраһим галейһиссәламгә без ул яшәгән шәһәрне ишәргә дип барабыз. Шуннан кайгыра Ибраһим галейһиссәлам: анда бит Лут бар ди.
Алар әйтәләр, Аллаһ Тәгаләгә инанган затлар кытылырлар. Ибрахим галәйһиссәлам шулай кайгырып, борчылып утырган вакытта булар әйтәләр, без бит Аллаһ Тәгаләдән килдек сиңа шатлык белән. Безнең әле шатлыклы бер хәбәребез бар. Шуннан соң чакыралар хатыны Сараны. Сара чыга да әйтә, Аллаһ Тәгалә сиңа бер бала бирәчәк ди. Ул баланың исеме булыр Исхак. Сез әле ул балагызның оныгын да күрәчәксез ди. Аның исеме булыр Якуб ди. Карагыз, анага алар хәбәр бирәләр, ул гына түгел, аныкны да күрәчәксез әле дип. Бу вакытта инде Ибрахим белән Сара олы яшьтә булалар үзләре дә. Ибрахим галәйһиссәлам да һәм бигрәк тә Сара шуның кадәр гаҗәпләнәләр һәм алар әйтәләр, мин ди ничек бала табыйм? Мин бит олы яшьтәге хәзер әби. Мин бит инде ди бала табырга сәләтле булганда хатын түгел. Минем бит инде ирем дә олы яшьтәге кеше ди. Шуннан соң бу кунаклар әйтәләр, фәрештәләр, әтәҗәбина мин әмрилла? Син нәрсә, Аллаһның әмренә гаҗәпләнәсеңме әллә? Рахматуллахи ва баракатуху алейкум әһләл бейти иннаху хамидун маҗид. Эй сезгә ди хөрмәтле нәселгә бу ди Аллаһның зур рәхмәте һәм бәрәкәте булачак диләр бу фәрештәләр. Хөрмәтле тыңлаучылар, бу хәбәр хакында сез укый аласыз Худ сүрәсенең 72 һәм 73 аятларында яки Зарият сүрәсенең 29 аятларында укый аласыз. Шуннан күп тә үтми олы яшьтәге булган Сара балага уза һәм әлбәттә инде аларга Аллаһ Субхана ва Тааля Исхак исемле бала бирә. Һәм менә берникадәр вакыттан соң әлбәттә Аллаһ Тааля Ибрахим белән Сарага озын гомер бирә. Алар әле моннан соң да озак гомер итәләр. Алар үзләренең оныклары туганчы Якуб галәйһиссәлам туганчы яшиләр. Һәм менә без инде беләбез, Якуб ул икенче исеме Исраил. Бу иврит телендә Исраил сүзенең мәгънәсе Иср, ул кыл дигән сүз, безнеңчә габд. Ил дигән сүз ул Аллаһ. Шуңа күрә Исраил ул Габдулла, ягъни Аллаһ кылы дигән мәгънәгә ия. Бу Якуб галәйһиссәламның, ягъни Ибрахим галәйһиссәламның аныгының исеме була. Исхак әлбәттә Сарадан туа. Ул Яһуди кавмының башында, ягъни барча пәйгамбәрләр, барлык пәйгамбәрләр күпчелеге шушы Исхак нәселеннән була. Ягъни Якуб галәйһиссәламның кавмыннан, аның шушы 12 баласы булып, шул 12 баласының берсесе Йосуф галәйһиссәлам булып, калган тагын 11 агасыннан да менә бу нәселләр таралып, бер галим бу көндә әйтә алмый, бу Якуб балаларыннан ничә пәйгамбәр килгәнен Аллаһ Тааля үзе генә белә. Бер Аллаһ Тааля үзе генә белә. Бу кавымнан хисапсыз күп пәйгамбәрләр килә. Хәтта Расулыбыз саллаллаху алейхи ва саллям Адәмнән алып Мөхәммәд саллаллаху алейхи ва саллямга кадәр 124,000 пәйгамбәр килеп киткән диләр. Без инде менә
Адәмнән алып Ибрахим галейһиссәламгә кадәрге булган пәйгамбәрләрне бүгенге көнгә кадәр әйтеп үттек, әмма ләкин күпчелек пәйгамбәрләр алар шушы Исхактан алып Гайса галейһиссәламгә кадәр булган менә шушы нәселдән килә. Булар Бәни Исраил кавымына. Булар бер заманда хәтта 70-әр пәйгамбәр яшәгән вакытлар була. Бер вакытта 70-әр пәйгамбәр. Шуңа күрә бу үзенә күрә бер кыйсса. Инде бар бер пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең бер хадисе, мин инде шушы Исхак алейхиссәлам хакында сөйләгәч, Әбу Зар исемле бер сахаба сорый: "Я Расулуллах, иң әүвәлге мәчет җир йөзендә нинди мәчет?" ди. Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Мәсҗидул Харам, Харам мәчете" ди. Икенче мәчет ди. Кайсы мәчет? Ул әйтә: Акса мәчете, Иерусалимдагы. Аларның арасында ничә ел? Әйтә Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм: 40 ел. Менә галимнәр шушыны садаганнан соң бигрәк тә менә инде урта гасырдагы яшәгән зур тарихчы Ибн Кәсир үзенең тарих китабында яза: 40 ел ул Ибрахим алейхиссәлам дан алып менә бу Исмәгыйль белән Ибрахим алейхиссәлам Кәгъбәтулланы төзегәннән соң 40 елдан соң ул Якуб алейхиссәлам аны салган дигән фикергә килгәннәр. Ягъни Исмәгыйльдән алып 40 ел санаганнан соң нәкъ Ибрахим алейхиссәламның оныгы Исхакның улы Якуб алейхиссәлам менә шушы Акса мәчетен салган дигән фикерне әйтәләр. Бар кайбер галимнәр Ибрахим алейхиссәлам аны үзенең улы Исхак белән салган дигән фикерләр, әмма ләкин монда 40 ел була микән, юк микән диләр. Һәм инде бар шундый фикер, Сөләйман алейхиссәлам аны салган дип әйтәләр Акса мәчетен, әмма ләкин Сөләйман алейхиссәлам аны төзәткән, чөнки Ибрахим белән Сөләйман арасында 40 кына ел түгел. Шуңа күрә Акса мәчетен Йосыф алейхиссәламның атасы, Исхакның улы, Ибрахимның аныгы Якуб алейхиссәлам заманында салынган дигән фикерне әйтәләр. Менә ул һәр вакытта бит инде ислам динендә дә зур урын уйный. Нәсел дигән, шәҗәрә дигән төшенчә бар. Һәм безнең татар халкында да 7 бабаңны белү, үзеңнең шәҗәрәңне белү, үзеңнең нәселеңне белү дигән төшенчә бар. Шуңа күрә менә соңгы елларда без беләбез, күп кенә безнең ватандашларыбыз, кешеләр үзләренең шәҗәрәләрен тутырдылар, үзләренең бабаларын тикшерәләр, архивларда эзләнәләр. Шуңа күрә бу мөһим. Һәм иң мөһиме, әлбәттә, бу Аллаһ Тәгалә тарафыннан пәйгамбәрләр берсенә берсе туган булуның бер хикмәте бар. Ул да булса, алар барысы да бер юлны алып бару хакында. Ягъни нинди генә пәйгамбәр турында без Коръәни Кәримдә укымыйк, һәр берсе дә бер Аллаһ Тәгаләгә инандыру дәгъваты, эндәү белән халыкка җибәрелгәннәр. Бу эчке халәте, менә бу рухи халәте диннең битнесенең дә бер. Әмма ләкин шәригать кануннары алар төрлечә. Әйтик, менә тәһарәт алу рәвеше, әйтик, менә уразаның рәвеше, әйтик, хәтта намаз уку рәвешләре дә, хәтта бәйрәмнәр дә, кайбер ниндер йолалар да, алар шушы заманына күрә, халкына күрә бирелгән була. Чөнки бит халыклар төрле заманда яши, төрле үсеш, төрле фикерләр, төрле фәннең төрле дәрәҗәдә булуы, халыкның күзаллау рәвешләре төрле булган заманда пәйгамбәрләрнең асыл
максатлары бер Аллаһы Тәгаләгә инандыру. Әмма ләкин шәригать кануннары төрле булган вакытына һәм халкына карап. Инде без Ибраһим галәйһиссәламның кыссасына кире кайтсак, мин монда бер кыссаны сөйләми үтә алмыйм, сөйләмичә. Эш нәрсәдә? Иң әүвәл мин башта киреш сүз буларак әйтәсем килә, менә күп кенә кешедән сорасагыз, Аллаһ Тәгаләгә ышанасызмы? Ышанам диләр күп кеше. Пәйгамбәргә ышанасызмы? Әйе, пәйгамбәргә ышанабыз, пәйгамбәрләр булган. Коръәнгә ышанасызмы? Әйе, ышанам, менә күз алдында бар. Кайбер синде аны бүгенге көндә аңлый башлады, Аллаһның кәләме икән. Кайберләр инде уйлап бери, әле һаманда ул фәнни бер чыганак дип, кемдер уйларга мөмкин, Мөхәммәд галәйһиссәлам аны алдагы диннәргә карап язган дип, бу Европа галимнәре һәм башка востоковедлар да әйткәли. Әмма ләкин һәр хәлдә ышана Аллаһка, ышана пәйгамбәргә, ышана Коръәнгә. Зур мәсьәлә, кайчан кешедән сорыйсың, кыямәт көнендә кабердән кубарлыганыңа ышанасыңмы? Менә монда күп кеше шикләнә. Ни өчен? Чөнки кыямәт көнендә кубарылуны бер нинди фән, бер нәрсә һәм бер галим, бер академик, бер профессор испатлый алмый. Чөнки монда бер пәрдә тора. Пәрдәнең исеме үлем. Чөнки безнең бөтен расчет, бөтен санау, хисап, фән, галимнәрнең эше үлемгә кадәр генә килеп терәлә. Аннан соң без бара алмыйбыз. Үлем пәрдәсен үтеп, аннан соң нәрсә була икәнлегенә карау өчен бер генә юл бар. Ул да булса иман юлы. Иманлы кеше генә инана, үлгәннән соң кабердәге барзахи тормыш бар дип. Көчле иманлы кеше генә күрә ахирәттән соң җәннәт һәм җәһәннәмгә без кубарылып тагын чыгачакбыз дип. Бер галим әйткән, кешеләр йоклыйлар, үлгәч уяналар. Менә күз алдына китерегез. Моны бик гади рәвештә аңлатырга була. Менә безнең балчыктан ясалган тән эшенә Аллаһ Тәгалә җанны урнаштырган. Бу җан бөтен нәрсәне сизә торган, күрә торган, аңлый торган бик югары бер мәддә. Әмма ләкин карагыз, җан бу дөньяга карар өчен Аллаһ Тәгалә биргән күз мәдди әйбер. Мәдди әйбер буларак күзнең күрү шиге бар. Җан фәкать шушы Аллаһ Тәгалә биргән күз аркылы гына күрә ала. Күз алдына китерсәгез, балчыктан ясалган шүлмәк эченә куйганнар да сезне ике тишеккә менә шуны карап тор дип. Син шүлмәкнең артында каядыр, астында, өстендә булган берәрсә күрмисең. Шушы мәдди сетчатка аркылы гына җан күрә. Менә карагыз, үлә башлагач, шушы тәннән җан чыга. Җан чыгып бара, пәрдә ачылып бара. Без хәзер күрмибез ике якта утырган фәрештәбезне. Без хәзер күрмибез янда җиргән җиннәр яки шайтаннар яки ниндидер күп әйбер. Тәннән җан чыга башлагач, күз кирәкми. Менә адәм баласы үлгәндә күзе тыныклана башлагач, әйтәләр галимнәр, моның җаны күрә башлады диләр. Моның җаны чыга тәннән, һәм ул күрә башлый. Менә теге сәхнәнең артына кергәч күп нәрсә күрәсең бит. Күп нәрсә аңлыйсың. Фәрештә булып сәхнәдә уйнаган артист та фәрештә түгел икәнлеген аңлыйсың.
Шуның кебек бу дөньяның пәрдә артын күрә башлыйбыз. Шуңа күрә Аллаһ субхана ва тааля әйтә: "Хәтта зуртумул мақабир", кабергә төшкәч, "Кәллә сауфа та'ламун", сез күрә башларсыз күп нәрсәне ди. Моны аңлар өчен иман байлыгы кирәк. Шуңа күрә кеше үзенең иман байлыгын арттыру өстендә эшләмәсә, бу сүзләргә әкият кебек карый, юк инде, ышанып булмый. Ибраһим галәйһиссәламгә дә кайбер янында җиргән кавымы әйткән: "Менә ничек тирелтә икән Аллаһ Тәгалә". Шуннан соң көннәрдән бер көнне Ибраһим галәйһиссәламның күңелендә шик шөбһә юк. Кыямәт көндә тиреләчәкбез, җавап бирәчәкбез бу дөнья хакында, гамәлләребез турында сорый Аллаһтан: "Я Раббым". Ул әлбәттә сорый үзенең кавымы өчен: "Эй Раббым, ничек син тирелтәсең соң мәйетләрне?" ди. Аллаһ әйтә: "Әллә син ышанмыйсыңмы?" ди. Бу сез бая вакыйда әйткән кыйсса инде. Бу кыйсса башланды хәзер. Ибраһим алейһиссәлам әйтә: "Эй Раббым, ышанам" ди. Әмма ләкин калбләребезгә бер тынычлык урнашсын өчен ди. Менә күрдек тә, ышандык та, күңелебезгә бер тынычлык алдык. Күрсәт инде ди. Шуннан соң Аллаһ субхана ва тааля Ибраһим алейһиссәламгә 4 төрле кошны тотарга куша. Нинди кошлар икәнлеге Коръәндә мәгълүм түгел. Әмма ләкин 4 төрле кош. Ул нинди икәнлеге мәгълүм түгел. Каргамы, күгәрченме, тутый кошмы, белмибез. Ибраһим алейһиссәлам 4 кошны тота. Күкрәгенә кысып, 4сендә шалды. 4сендә шала. 4сендә вафат булгач, жан биргәч, жан бирделәр. Бөтен шушы 4 кышны да бүлди. Кисәкләп бүл. Тураклап бетерде. Тураклап бетерде. Шуннан соң шушы 4 кышның кисәкләгән кисәкләрен битнесе белән бергә бутады. Бутаганнан соң шушы буталган кышларның каурылары, итләре, сиякләрен ди 4 өлешкә бүлеп, 4 тауның башына менгезеп куйды. Моны карап тора Ибраһим галәйһиссәламның кавымы. Тау башына менә монда бер сиякләр, итләр кисәген куя, икенче тау башына куя, өченче, 4нче. Бу Коръәни Кәримдә Бакара сүрәсенең 260 аятында сез бу кыйссаны таба аласыз. 4 тау башына куйды, кышларның сиякләрен. Шуннан соң әйтә Ибраһим галәйһиссәламгә Аллаһ Тәгалә: "Хәзер чакыр инде" ди. Һәр бер кышны үзеңә. Әйтик, күгәрчен кил. Анда кырга, шыпчык яки башка кил. Тау белән тау арасында теге итләр, сиякләр бер-берсенә кушыла башлар. Үстерен табып, күгәрченнеке күгәрченгә, карганныкы каргага килеп, кышлар тиреләләр. Һәм 4се дә шалганча кадәр ничек булды, шулай итеп Ибраһим галәйһиссәламның кулына килеп куналар. Бу кыйсса. Бу Ибраһим галәйһиссәлам үзенең кавымына испатлады. Әмма ләкин бүген көндә дә Аллаһ Тәгалә безгә мондый кыйссаларны күрсәтә. Безнең мәчеткә йөри бер кеше аварийга эләккән. Үзенең хатыны һәм 2 яшьлек баласы белән машинада барганда. Шуның каты бәрелдек ди, бер вакытны карасам ди, мин ди үземнең тәнемне истән карап торам ди. Скорый помощь килде, минем тәнемне каплап куйдылар. Мин истә карап торам ди. Шул вакытта каршыма ди 2 яшьлек балам да килеп басты ди һавада. Кырыйда ди кичкенә болытлар барлыкка килде ди. Бу миңа сөйләп утыра. Безнең хәзер ул мәчеткә җири намазга.
Бөтенләй Аллаһы Тәгаләне динне танымаган кеше бу. Кичкенә болытлар җыела башлады тирә-якта ди. Шушы болытлар икәүбез балам белән, 2 яшьлек балам белән кара-каршы басып торабыз ди. Бу болытлар кыстылар һәм ниһаять безне шулай китереп кыстылар ди. Без сыкына алмыйбыз. Күз ачып җомганчы ди, җир юкка чыкты, искә китте күтәрелеп ди. Менә истә бер ишек кебек урынга җиткәч ди, 2 яшьлек балам тиз генә кирдә китте шунда ди. Мин туктап калдым. Миңа киргә юк ди. Һәм шуннан соң мин берникадәр вакыттан соң күкрәгемдәге бик нык авырткан авыртудан уянып китсәм, мине ди скальпель белән яра башлаганнар икән ди, моргта. Моргта инде. Шунда уяндым мин ди. Һәм уянгач сораган, бала исәнме дип, юк, балагызны коткара алмадык, хәләҗәфтегез исән дип әйттеләр ди. Менә шуннан соң бу кеше ахиратның бар икәнлегенә, үлгәннән соң дөнья һәм тормыш дәвам иткәненә инанып, бүген көндә мәчет юлында ул бик ихлас йөри намазга. Мондый кыссалар бик күп. Хәтта менә бу клиник үлем дип аталган иң беренче монарга термин буларак, фән буларак биргән галимнәр 3000-гә якын кешене шушы ныкта кадәр китереп җиткезә торган булганнар. Бу булган шушында бер тәҗрибә. Клиник үлемгә кадәр җиткезәләр, аннан соң аны терелтәләр һәм барсыннан да сораганнар, ничек, нәрсә күрдегез дип. 3000 кешегә ясыйлар тәҗрибә, бөтенесенең җавабы нәкъ менә шушы безнең мәчеткә җиргән кешенең җавабы белән бер тигез. Бер трубага кирдем, ишеп киттем, искә мендем, капкага җиттем, капкага җитеп кер алдыннан уянып киттем. Менә бу бөтенесе бүген көндә дә безгә дәлил булып тора. Адәм балаларының кайберләренең шушындый үлемнән калулары һәм кая инде ерак барырга, һәр көнне кич белән ятып, иртә белән торуыбыз. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, мин бит сезне ди төнне белән үтерәм ди. Коръәндә әйтә Аллаһ Тәгалә, төнне белән үләсез бит ди. Чөнки йокы дигән төшенчәне бүген көндә бер галим испатлаганы юк. Нәрсә ул йокы? Беркем белми. Йокы ул җанның чыгуы, йокы ул ярты үлеп торабыз. Шуңа күрә йокыдан торгач, иң әүвәл дуа укырга тиеш мөселман кешесе йокыдан торгач. Әлхәмдүлилләһ аллази ахьяна бәъдәмә аматана ва иләйһин нушур. Бу дуаның мәгънәсе Аллаһы Тәгаләгә хәмд әйтәм, үлгәннән соң мине терелткәне өчен, һәм без Аллаһы Тәгаләгә әйләнеп кайтачакбыз. Менә бу безгә һәр көнне бер гыйбрәт булырга тиеш. Үлдек, терелдек, үлдек, терелдек. Бер көнне үләчәкбез дә терелмәячәкбез. Шушындый булачак аның нәтиҗәсе. Шуңа күрә гыйбрәт алырга, кыямәт көненең бар, анда яшәү дәвам итә дигән төшенчәгә без һәр вакытта бу дөньяда да ниндидер бер гыйбрәт һәм дәрес таба алабыз. Ибраһим галәйһиссәлам ул безнең күп кенә сөннәт, йолаларга, тәһарәт, истинҗаларга нигез салган пәйгамбәрдер. Ибраһим галәйһиссәламгә кадәр теге юыну, чистарыну булган пәйгамбәрләр чиста, пак йөргәннәр. Әмма ләкин сөннәт буларак истинҗа алу, менә сөннәт буларак, менә бәдәрәфкә кергән сайын истинҗа алу, ягъни кымган белән юыну, ул киткән Ибраһим галәйһиссәламнан.
Бу истинҗага, кызганычка каршы, күп кенә кешеләр игътибар бирмиләр. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең бер хәдис шәрифе бар. Ике төрле гынах өчен ди, кабригездә газап күрерсез ди. Беренчесе, бәдрәфкә кергәннән соң су белән юмыша, нәҗесегез сезнең киемегезгә тисә, һәм шул нәҗесле кием белән йөрсәгез, бу сезнең кабер газабына бер сәбәп була. Икенчесе, кешенең сүзен йөртсәгез ди. Гайбәт бар, сүз йөртү бар. Беләсезме, сәне аерыла гайбәт сүз йөртүдән. Гайбәт кешенең яман ягын сөйлисең, менә ул шундый, ул мондый дип. Ә сүз йөртү, фүлән кеше синең турында менә булай дип әйтте. Менә моны бер кашан эшләмәгез. Мактап әйтсә әйтегез. Но, менә монда безнең арада булмаган кеше синең турында яман дип әйтте дигән сүз мөселман кешесенең авызыннан чыга тиеш түгел. Сез дошманлыкка, пычакка килүгә сез сәбәпче булып, бик зур җинаять ясыйсыз, әгәр дә сүз йөртсәгез. Хәтта ул кеше әйткән булса да, кеше турында яман сүз. Шул әйтелгән кешене күргәч, әйтмә, бу кеше синең турында шулай әйтте дип. Монардан да яман нәрсә юк. Шуңа күрә истинҗа алу мөселман кешесе өчен тәртип буларга тиеш. Кая гына булсаң да, ул кешенең мөселман кешенең әдәбе. Ибраһим галәйһиссәлам шушы истинҗа сөннәтен кертә. Ибраһим галәйһиссәлам кертә сөннәткә тырнакларны һәр вакытта кисеп йөрергә. Ибраһим галәйһиссәлам кертә сивак, ягъни теш шиш тарту сөннәт буларак шиста булып йөрүе. Борынны шыйкау, авызны шыйкау. Һәм менә шушы иң беренче Ибраһим галәйһиссәлам сөннәткә утырган кеше. Сөннәтле. Шуңа күрә Ибраһим галәйһиссәламнан башланган ул. Сөннәткә утыру. Һәм бөтен пәйгамбәрләр аннан килгән бөтен халык өчен ул сөннәт булып санала. Ярамый аерырга, кемгәдер ярый, кем юк. Бөтен кешегә дә, чөнки Ибраһим галәйһиссәлам бөтен пәйгамбәрләрнең дә атасы. Шуңа күрә менә бу күп кенә сөннәтләр, күп кенә йолалар безнең Ибраһим галәйһиссәламнан башланган. Шуңа күрә ул безгә күп кенә шушы йолаларны күрсәтеп, һәм иң мөһиме менә бу безнең хаҗ йоласы да Ибраһим галәйһиссәламнан башланган. Чөнки ул чакырган кешеләрне хаҗ кылырга, ул кылган таваф, чөнки әйтәсем килә менә бу тапшыруның азагында да Адәм галәйһиссәлам яшәгән вакытта җәннәттә булган Бәйтүл Мәгъмур. Шуның тирәли һәр көнне 70 000 фәрештә таваф кыла. Бер дә тутамыйлар. Кәгъбәтулла шундый урында тора буган көндә, нәкъ җәннәттәге Бәйтүл Мәгъмурның астында. Кемдә кем шушында Кәгъбәтуллага килеп, умра хаҗымы яки зур хаҗны үтәргәме таваф кыла икән, белсеннәр, өстендә аларның 70 000 фәрештә таваф кыла. Һәр берсе тели: "Я Раббым, Кәгъбәтулла тирәли әйләнгән хаҗиларның гынахларын гафу кыл" дип. Шуңа күрә иң беренче шушы изге йоланы калдыручы кеше дә, пәйгамбәр дә Ибраһим алейһиссәлам. Әмма ләкин бүген ул аның кабере мәгълүм түгел. Ул күмелгән шәһәрне кайбер галимнәр әйтәләр Халил шәһәре дип тә хәтта әйтелә дип гарәп телендә. Әмма ләкин тегәл менә бу Ибраһим галәйһиссәламның кабере дип әйтүе бүген көндә авыр, чөнки дөрес дәлилләр бүген көндә галимнәр арасында юк. Шуңа күрә безгә фақат Аллаһ субхана ва тааля Ибраһим галәйһиссәламның тормышын, аның сөннәтен, аның менә безгә
тормышыбызга һәм ахиратыбызга файдалы булган тормыш юлын, сөннәтен калдырып, менә бу безнең өчен дәрес. Шуңа күрә Ибраһим галәйһиссәлам пәйгамбәрләр атасы, милләтләр атасы, халыклар атасы буларак һәрберебез өчен дә үрнәк, улуг Аллаһның дусты Халилулла булган улуг Расулыбызның кыссасы шушы безнең тапшыруыбыз белән тәмамлана. Алхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассалам аля сайидина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи аджмаин. Бер вакытны Ибраһим әл-Адһам дигән бер зур галим 8нче гасырда яшәгән, Басрага кергән базарына. Шуннан соң базарда чыккан кешеләр әйткәннәр, бу бик әдәпле, галим, зур кеше булган. Эй Ибраһим, менә без дуга кылабыз да, дугаларыбызны Аллаһ ишетми. Ни өчен дугаларыбызны Аллаһ ишетми икән дигәч, Ибраһим әл-Адһам әйткән: Сезнең дигән дугаларыгызны Аллаһ ишетми, чөнки сез калпларыгызны 10 төрле әйбер белән үтергәнсез дигән. Менә шушы 10 төрле әйбердән калбыгызны терелтсәгез, дугаларыгыз кабул булып Аллаһ ишетә дигән. Беренчесе, Аллаһы Тәгаләне таныдыгыз, Аллаһка ышандыгыз, әмма ләкин аның хакын үтәмисез диде. Коръәни Кәримне укыйсыз, аның белән яшәмисез. Пәйгамбәрне яратам дип әйтәсез, сөннәтен үтәмисез. Шайтанны дошман дисез, әмма ләкин һәр вакытта аны дус итәсез. Җәннәт хак дисез, җәннәт өчен изгелек кылмыйсыз. Җәһәннәм хак дисез, гынахтан арынмыйсыз. Үлем хак дисез, әмма ләкин әзерләнмисез. Кешенең гаебен тикшерәсез, үзегезнекен онытасыз. Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәт белән яшисез, һич шөкр итмисез. Һәр көнне мәетне озатасыз, гыйбрәт алмыйсыз дигән. Менә шушы 10 төрле әйбердә калбыгызны терелтсәгез, Аллаһ Тәгалә дугаларыгызны ишетә, бөтен теләкләрегез тормышка аша дигән. Шуңа я Раббым, безнең калпларыбызны терелтсәң иде. Я Раббым, безнең калпларыбызны төрле авырулардан, шик-шөбһәләрдән паклап, күңелләребезгә ихласлык салып, дугаларыбызны ишетеп, я Раббым, дөнья һәм ахират өчен теләгән теләкләребезне дөньяда да һәм ахирәттә дә күрергә савапларын насип әйлә. Я Раббым, балаларыбызга, ыныкларыбызга тәвфик һидаятләр, саулык, сәламәтлек, бәхет, сәгадәтләр бир. Я Раббым, ризыкларыбызны киң әйлә. Я Раббым, сәламәтлекләребезне бир, калпларыбызга да, тәннәребезгә дә авырулардан, сырхаулардан, бәла казалардан, кайгы-хәсрәтләрдән безләрне имин әйләп, ризыкларыбызны киң кылып, ачлыклардан, кырлыклардан, сугыш афәтләреннән имин әйләп, я Раббым, илләребезгә, көннәребезгә тынычлык, иминлек, бәхет, сәгадәтләр бирсәң иде. Я Раббым, һәрберебезгә дә дөньябызда үзеңнең күркәм кылларың булып, ахирәттә вәгъдә кылган Фирдәүс җәннәтләрендә тагын да бергәләп күрешергә һәм мәңге калырга үзең насип әйлә. Aqulu qawli hada wa astaghfiruka fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Менә без эш атна дәврендә Ибраһим алейһиссәлам хакында зур кисса сөйләдек. Аның белән таныштык, тормышы, кавымы, чыры хакында күп кенә мәгълүматлар алганнан соң, без инде менә бүген Лут алейһиссәлам белән таныша башлыйбыз. Һәм әйтергә кирәк, иң әүвәл Лут алейһиссәлам ул Ибраһим алейһиссәламның абыйсының улы, ягъни аларның Ибраһим алейһиссәламның
әтисенең Әзарның 2 улы була. Берсесе Ибрахим, икенчесе Харан. Харанның улы була Лут. Алар икесе дә көтүчеләр булалар. Ибрахим галейһиссаламга да Аллаһ Тәала бик күп сарык көтү бирә. Алар шуның белән шөгыльләнәләр. Ягъни бер вакытта алар шушы тирлекчелек белән дә шөгыльләнәләр. Һәм Лут галейһиссалам да тирлекчелек белән шөгыльләнә торган була. Аның зур сарык көтүләре була. Менә әлбәттә Ибрахим белән Лут галейһиссаламның ничә яшьтә аларга Аллаһ Тәгалә нәбилек, ягъни пәйгамбәрлек индерү мәгълүматы юк. Менә мин инде Ибн Касир һәм Ибн Җарир һәм башка галимнәрнең тарих китапларыннан карагач та аларның ничә яшьтә икәнлеге мәгълүм түгел. Ул мәгълүм менә безнең Йосыф галейһиссалам 25 яшендә ул пәйгамбәрлек аңа килә. Әйтик, Гайса галейһиссаламның 30 яшендә, 33 яшьтә инде ул Аллаһ тарафына күтәрелә. Безнең Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең 40 яшендә, ләкин Ибрахим белән Лутның ничә яшьтә икәнлеге мәгълүм түгел. Булар икесе дә тирлекчелек белән шөгыльләнәләр һәм әлбәттә алар берсе белән берсе арасы ерак булмый. Ибрахим галейһиссаламның кайсы җирдә яшәгәнлеге хакында без әйттек, Харан җирләрендә. Ә инде Лут галейһиссаламны Аллаһ субхана ва тааля җибәрә, әйтик, индерә Содом дигән шәһәргә. Содом дигән шәһәр ул Фалестин җирләрендә була. Шушында бу шәһәргә Аллаһ субхана ва тааля җибәрә пәйгамбәр, расул буларак. Бу халык, әлбәттә, пәйгамбәрләр килгән халык инде алар хәерле юлдан азган, тузган, бызыклыкка чумган халык була. Бу халык Лут кавымы Содом шәһәрендә, әле ул 2 шәһәр бергә була. Содом белән Гоморра 2 шәһәргә бер шушы пәйгамбәр булып Лут алейһиссалам килә. Бу халыкта була шундый бузыклыклар. Беренчесе, булар юлдан узып барган кешеләрне талый торган булалар чыгып. Һәм беренчесе, икенчесендә буларның була менә бүгенге көндәге бит бар теге клублар. Менә буларда барлыкка килә клублар. Булар төне буе шушы клубларда хәмерләр ичеп, төрле бузыклыклар кылып ята һәм гамәл кыла торган затлар һәм кавым була. Һәм иң зур гынахлары буларның була беренчедән, ягъни җир йөзендә шушы кавымга кадәр бу гынах булмый. Булар беренче шушы гынахны тормышка ашыручы ирләр белән ирләр җинси мөнәсәбәткә керү гынахын бу Содом һәм Гоморра халкыннан башлана. Бөтен шәһәр диярлек, бөтен халык диярлек ирләрендә бу шир була. Мин аны шир дип әйтмим, мин аны әйтәбез, хәтта Коръәни Кәрим аны әйтә. Коръәни Кәримдә Аллаһ Тәала әйтә, бу исереклелек ди. Ягъни бу шир кешене исертә. Кешегә бер нәрсә белән дә аңлатып булмый. Бу шундый исереклек гынахы дип әйтә Коръәни Кәримдә Аллаһ Тәала. Менә шушы кавымга килә Лут галейһиссалам. Ул аларны озак дәврләр буена шушы гынахларыннан, юлбасарлык, кич белән төне буе бушка вакыт үткәрүләреннән һәм менә шушы җинси мөнәсәбәттәге булган менә бу зур гынахлардан тыя, Аллаһ Тәаләгә инди, иман юлына инди, намазга инди. Бу эше шуның кадәр авыр бара, 2 шәһәрдән бер кеше аңа иярмый. 2 шәһәрдән, 2 шәһәрнең барлыгы 400,000 кеше була халык саны. Ягъни кәбүсәк һәрбер шәһәрдә 200,000 кеше. Бу 400,000 кешегә пәйгамбәр булып шушы хакыйкать юлына инди. Аңа иярүче була фәкать 2 кызы гына үзенең.
аталары артыннан намаз укыйлар, аталары белән дуа кылалар, хәтта хәләл җифете дә Лут галәйһиссәламны танымый пәйгамбәр буларак Аллаһ Тәгаләгә индәгән индәвенә ул баш ими. У кеше, менә әйтәм бит, әгәр дә гынах исереклеге килә икән, гынах исереклегенең бер ягы бар, ул аны дөрес дип саный. Ул аны дөрес дип саный. Менә хәмер эчкән кеше, менә хәмер эчеп утыра, син аңа аңлатып кара, нинди зыян салган. Ул аны аңламый. Аңа бит ул рәхәтлек бирә, ул тормыш рәвеше, менә ул арып кайткач бераз ял итәргә кирәк. Хатыны аңа суган үзеп кергән бакчадан каршына китереп куйган ужын, хатыны аны аңлыймысың? Хатыны уйлый, ире дөрес эшли дип. Ире алып кайтты, арып кайткач мужикның каршына куйырга кирәк суган кисеп. Буларның булган гадәти хәл, ир кешенең шушы гамәле кылуы бу гадәти хәлгә әйләнгән. Шуңа күрә гынах исереклеге дигән төшенчә бар Коръәндә. Бу бик авыр мәсьәлә. Лут галәйһиссәлам сорый башлый Аллаһ Тәгаләдән ярдәм. Мин бу кавымга каршы тора алмыйм. Я Раббым, үзеңнең ярдәмеңне бир. Я Раббым, миңа ярдәм ит. Миңа авыр. Бу халык мине тыңламый. Бу халык эшәкелектән, гынахтан арынмый дип Лут галәйһиссәлам сорый Аллаһ Тәгаләдән. Көннәрдән бер көнне абыйсы Ибраһим галәйһиссәлам янына килеп керәләр 3 фәрештә, кеше кыяфәтендә. Аларның берсе була Җибраил, берсе Микаил һәм берсе Исрафил. 3 иң зур фәрештәләр. Кеше кыяфәтендә, бик шибәр ир егетләр кыяфәтендә киләләр. Ибраһим галәйһиссәламгә килгәч, алар әйтәләр: "Без иң әүвәл сиңа китердек куаныч. Синең хатының Сарадан туачак Исхак. Без аның турында сөйләштек үткән дәресләребездә. Һәм әйтәбез, без әле сездән соң китәбез Лут кавымына. Без Аллаһ Тәгаләнең әмрен үтәргә барабыз, ул кавымны һәлак итәргә." Әлбәттә, улар башта кешеләр дип саный, аларга ризык бирә. Шушы ризыкны ашамагач, ул гаҗәпләнә, ничек ашамыйлар юлдан килгән кешеләр дип. Уннан ашарга тиеш, әмма ләкин алар әйтәләр: "Без ризыктан мохтаҗ түгел, чөнки фәрештәләр адәми затларның ашаган ризыкларын әлбәттә ашамыйлар." Шуннан соң Ибраһим галәйһиссәлам әйтә: "Анда бит Лут ди. Без Лутны һәм аның әһелләрен коткарабыз" ди. Фәрештәләр. Шуннан соң барбыр Ибраһим галәйһиссәлам үзенә урын таба алмыйча борчыла башлый, ничек хәлак итә, аның өчен авыр. Туган Лут абыйсы кытылса да аңа авыр ишетергә. Бу бит ярты миллион халык яшәгән шәһәрләр һәлак булачак. Шул вакыт әйтәләр фәрештәләр: "Ибраһим, моның турында башка сөйләшмибез. Бу Аллаһ Тәгалә тарафыннан әмер кылынган, хәл ителгән, монда син дә, без дә бер нәрсә үзгәртә алмыйбыз." Шушы сүзне әйтеп, алар китәләр Лут галәйһиссәламның шәһәренә Содомга. Содом халкы Лут галәйһиссәлам белән шундый килешү төзегән була. Бер нинди ир кешеләрне иңә кертмисең. Сиңа тыелган. Әгәр дә син кертәсең икән, без сиңа һөҗүм ясыйбыз. Бер вакытны Лут галәйһиссәламның 2 кызы, кызының берсенең исеме була Әрисә, икенче кызының исеме була Зәгъритә. Әрисә һәм Зәгъритә исемнәре. Булар шәһәр кырыенда су алырга дип чыгалар. Караса, 3 ир кеше килә бу шәһәргә. Һәм әйтәләр: "Сез Лут галәйһиссәламның кай яшәгән белмисезме?" диләр бу кызлардан. Булар куркып калалар да әйтәләр: "Туктагыз әле. Сез менә көтеп торыгыз. Без барып әтигә әйтеп килик, аннан соң без сезгә чыгып әйтәрбез шәһәр кырыена." Шуннан соң бу була кич. Бу инде кояш байып килә торган вакыт була, караңгырак була, кеше күрми.
Булар кайталар иләренә, әйтәләр Лут алейһиссаламга, әтиләренә, әти, анда 3 ир кеше килә, безнең шәһәрдән түгел. Алар сине сорыйлар, кунак булып киләләр. Нишләтик икән? Пәйгамбәрләр кунак булып килгән кешене кире бара алмыйлар. Алар Аллаһ Тәгаләнең кыллары. Лут алейһиссалам әйтә, ярый инде әкрен генә булса да, арттан гына булса да, качып кына булса да килсеннәр. Шуннан соң кызларының әтиләре белән сөйләшкәнен тыңлап тора Лутның хатыны. Бу 3 фәрештә матур кыяфәттә булган ирләр кыяфәтендә Лут алейһиссалам янына керәләр. Шуннан Лут алейһиссалам аптырап курка башлый инде. Нәрсә генә булып бетер икән инде булар белән. Булар килделәр, нишлим икән, әле буларның ул фәрештә икәнен белми. Әмма ләкин шул вакытта хатыны чыгып халыкка әйтә. Лут янына 3 кеше килде. Сезнең белән килешкән килешүен бозды дип. Хатыны хыянәтче булып чыга. Шуннан соң күп тә үтми, Лут алейһиссалам караса, йорт тирәле халык җыела башлый. Лут алейһиссалам ишеген бикли дә тышкы яктан, буларны эчтә калдырып, үзе тышка чыга. Ишекне бикли, кертмәскә. Чөнки алар җимереп тә кергән мөмкиннәр. Шуннан чыга да әйтә кавымына. Бу барысы бөтен кыйсса бу Коръәни Кәримнән алынган. Бу Хиҗр сүрәсеннән, Зарият сүрәләреннән, Анкабут сүрәләреннән бу аятлар һәрберсе дә бар. Мин инде теге һәрбер аятка тукталып тормыйм, чөнки булар һәрберсе дә бар безнең тәфсирдә аңлатылган. Шушыннан ул чыга, әйтә кавымына. Бу халык әйтә, Лут, без бит килешкән идек, сезгә бер кеше дә килмәсен дип. Ник керттең кешеләрне? Чыгар безгә аны. Лут әйтә, алар минем хөрмәтле кунакларым, чыгармыйм. Чыгар. Бу Коръәни Кәримдә бу сүз бар. Лут алейһиссалам соңгы сүзне әйтә. Аларны чакырганчы 2 кызымны мин сезгә бирәм ди. Ягъни никахлап яшәгез инде, алыгыз. Минем пәйгамбәр кызларын да үзегезгә хатын итеп алыгыз дигәч, булар шаркылдап керәләр дә, Лут, син бездән мәсхәрә итмәкче буласыңмы ди. Соң син бит инде бик яхшы беләсең, безгә кем кирәк икәнен. Бу Коръәни Кәримдә аятлар. Син ник бездән шулай мәсхәрәләп көләсең ди. Кемгә кирәк синең кызларың? Шушындый бара әшәке сөйләшү. Бернәрсәдән ялмыйлар, бернәрсәдән курыкмыйлар. Бернинди дә монда инде теге барьер, әдәп, әхлак, мораль дигән әйбер бөтенләй калмаган. Шул вакытта Лут алейһиссалам әйтә, сорый: "Эй Раббым, шушында бит шушы кавым арасында таянырлык бер җәмәгатьтә бер дустарым да юк, бер кешем юк. Нишлим инде?" дигәч, Җибраил алейһиссалам чыга. Җибраил алейһиссалам чыга инде кеше кыяфәтендә түгел. Үз кыяфәтендә. Канатының эше белән генә шушы халык өстеннән бер генә әйләндереп ала. Бу Коръәндә бар аят. Шунда басып торган меңләгән кешенең күз сукрая. Булар бернәрсә күрә башлыйлар. Булар берсенә берсе бәрелеп, җыгылып. Шуннан соң Лут алейһиссаламга әйтә, Җибраил әйтте, иртәгә монардан да катырак газап булачак сезгә дип. Лут әйтә, таң аткач ди, китегез моннан да авыррак газап булачак ди. Бу кавым нәрсә ди? Без сиңа иртәгә күрсәтәбез әле моның өчен диләр. Карагыз, нинди яшәклек. Сукрайган, җыгыла, күрми, явызлыгы, шәһвәте, гынах исеретлеге шуның кадәр югары. Ачудан әйтәләр, Лут, иртәгә китеп тор, без сине иртәгә үзебез газаплыйбыз. Сукыр килеш. Булар йыгыла. Тәкенә, күзләрен тота, ахвак килеп таралышалар иләренә.
Иләренә кайтып китәләр. Бу фәрештәләр Лут галәйһиссәламгә әйтәләр: Лут, җыен. Без сине һәм ике кызыңны бу шәһәрдән алып китерә килдек. Чөнки бу халык синең кавымыңнан изгелеккә ирешү өчен бернинди өмет юк. Буларны бер нәрсә белән дә тутатып булмый. Булар бер качанда сиңа ияреп Аллаһ Тәгаләгә сәҗдә кылачак халык түгел бу. Шул вакытта инде әлбәттә кич була, бер кич бергә куналар. Иртә белән таң аткач, таң алдыннан әле халык җыклый. Алар бит әлбәттә намазга тормыйлар, намаз укымыйлар. Лут галәйһиссәлам иртәнге намаздан соң чыгып китә. Шәһәрдән чыгып китәләр. Һәм барган вакытта берникадәр вакыт үткәч, Җибраил галәйһиссәлам әйтә: Борылмагыз артыгызга ди. Артыгызга борылып карасагыз, тавыш чыккач, сез дә һәлак буласыз ди. Артка борылырга ярамый. Чөнки шуның кадәр зур газап була. Чөнки Коръәни Кәримдә хәтта өстен генә буны тәсвирли. Шуның кадәр ул зур газап була. Аны әйтеп аңлатырга мөмкин түгел. Лут үзенең ике кызы белән чыгып киткәч, берникадәр вакыт үткәч, кояш чыгып бер ук дәрәҗәсе күтәрелгәч, бу вакытта без теге әвабин намазлары укыйбыз, духа намазлары укыйбыз. Җибраил галәйһиссәлам шушы ике шәһәрне 400 мең халкы белән, бөтен йортлары, агачлары, хайваннары белән, канаты белән астан алып күтәрә. Әйтә Ибн Кәсир үзенең китабында кайбер галимнәрнең, хәтта сахабаларның риваятларына караганда, шуның кадәр искә күтәрә бу җирне күккә. Хәтта истәге фәрештәләр таң әтәчләре кычкырганны ишетәләр. Ягъни шуның кадәр искә күтәрелә, истәге фәрештәләр бу шәһәрдәге таң әтәчләре кычкырып, этләрнең әргәннәрен ишетелә, истәге истәх фәрештәләргә ишетелә. Шуннан җирне, шушы ике шәһәрне һавада истинасқа әйләндерә һәм бөтен кеше белән суга җиргә. Бу бөтен үзәннәр, бөтен яшеллек, бөтен шушы матур урыннар китә диңгез тигезлегеннән 349 метрга. 349 метр. Ул якынча ярты километр дигән. Шуның кадәр зур кеше белән суга. Хәтта Лут галәйһиссәлам әллә кайсы тау башының мәгәре эчендә генә кытылып кала. Шуның кадәр зур тетрәү була. Шуннан соң аның өстенә кыйыла таш һәм шушы суккан ике шәһәр урынында астан чыга башлый су, суккач су. Су өстендә, су астында чыга тоз. Менә шушы урында барлыкка килә күл, диңгез. Бүгенге көндә ул үле диңгез, мертвое море дип атала һәм Аллаһ Тәгалә анда бернинди җан ияләрен яшәтми, чөнки ул үле диңгез, анда бер нәрсә үсми, анда бер нәрсә яшәми. Менә бу улуг бер гыйбрәт була. Бу зур бер газап булып Лут алейхиссаламның кавмына иңе. Һәм бөтен кавымнар өчен, бөтен аннан соң килгән халыклар өчен ул бер
гыйбрәт булып санала. Шуңа күрә мин менә бу урында китерәсем килә берничә аят Аллаһ Субхана ва Тааля Коръәни Кәримдә 3 аятта безгә шушы урынны гыйбрәт дип күрсәтә. Менә мин беренче аятны әйтәсем килә, ул Саффат сүрәсенең 137-138 аятларын карасагыз, Аллаһ Субхана ва Тааля әйтә: "Ва иннакум латамурруна алейхим мусбихина ва биллейли афала тағқилун." Сез ди кешеләргә әйтә, бөтен адәм балаларына. Иртәсен һәм кичен үтәсез ди шушы урын буйлап. Ягъни бу үле диңгез буенда асфальт бар бүгенге көндә. Зур трасса. Көнен һәм төнен үтәсез ди. Карагыз, Аллаһ Тәгалә әйткән 1400 еллык ул вакытта трассада булмаган, ул вакытта юлда булмаган, бүгенге көндә күл ярыннан зур юл үтә. Көнен һәм төнен машина йөри. Һәм әйтә, сез аның аркылы иртәсен дә, кичен дә үтәсез, ничек ди уйлап карамыйсыз ди. Ягъни бу күл бөтен кешелек дөньясы өчен гыйбрәт. Уйлап карага. Газап урыны. Аллаһ Тәгалә бу урында кавымны газаплаган, үле диңгезгә әйләндергән гыйбрәт. Шуның астында бит тикшергәннәр, галимнәр шушы үле диңгезнең грунты астагы чыннан да истаска килгән. Испатланган бүгенге көндә бу фәнни яктан. Икенче аят, ягъни диңгезнең төбе истаска килгән. Аны битендә беләләр галимнәр, ничек ул җирнең пласты ятырга тиеш. Пласт үзгәргән, асты өскә килгән. Бу фәнияттан тикшерелгән һәм испатланган бүгенге көндә. Икенче аят Аллаһ Тәгалә Ганкабут үрмәкүш сүрәсенең 35 аятында әйтә: "Ва лaqad tarakna minha ayatan bayyinatan liqaumin yaqilun." Аңлаган кешеләр өчен без ул шәһәрдән сезгә гыйбрәт калдырдык ди. Ягъни бу күл гыйбрәт күле. Карагыз. Һәм 3нче аят Зарият сүрәсенең 35, 36 һәм 37 аятларында Аллаһ Субхана ва Тааля, мен 37 аятын гына әйтәм, Аллаһ Тааля әйтә: "Ва таракна фиха аятан лилладина яхафуна ал'азаб ал'алим." Без анда, ягъни ул урында Аллаһның газабыннан куркучылар өчен гыйбрәт һәм дәрес калдырдык ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә бу күлне кыямәт көненә кадәр тотачак гыйбрәт өчен. Газаптан, Аллаһ Тәгаләнең газабыннан, ягъни кылган гынахың өчен сиңа газап булачак, син шушыны белеп тор дип Аллаһ Тәгалә безгә дәрес буларак шушыны калдырган. Аллаһ Тәгалә аны әйтә, бит Фиргаунның хатыны иманлы булып чыга. Лут галәйһиссәламның хатыны хыянатчы булып чыга. Бу үзенә бер күрә гыйбрәт. Коръәннән Фиргаунның хатыны иманлы була. Лутның хатыны хыянатчы була. Бу үзенә бер күрә гыйбрәт. Хәтта Адам галәйһиссәлам үткәндә без үттек бит. Ике улының берсе җинаятчы, берсе изге. Шуңа күрә Аллаһ Субхана ва Тааля һәрберсенә дә ирек биргән сайларга тормышны. Син кемнең генә хатыны, кемнең генә ире яки кемнең генә баласы булырга мөмкинсең, әмма ләкин нәселең, туганлыгың сине әле бу дөньяда коткармый. Син үзең өчен үзең җавап бирәчәксең. Кай вакытта әйтәләр бит, менә күп кеше белән шашканда әйтәләр: "Минем бабай мулла булган" ди. Без муллалар нәселеннән. Син бабаң синең өчен җавап бирмәячәк. Синең әбиең абыстай булган ди. Син үзең өчен үзең җавап бирәчәксең. Әбием, бабам мулла булган дип, хәтта минем малаем намаз укый дип кенә дә кытлалмыйсың. Чөнки Коръәндә аят бар: "Ва ла тазиру вазирatan визра ухра." Икенче кешенең гынахсы өчен син җавап бирмәячәксең. Мин шуны әйтәсем килә, менә Лут кавымының гынахсы моның белән генә бетми. Ул гынах кыямәт көненә кадәр бара. Бүгенге көндә дә бар ул.
күп җирләрдә ул бар, күп халыкларда бар. Әмма ләкин Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям Абу Дауд Ахмад риваят кылган дөрес хадистә әйтә: "Мен тәшәббәһә би каумин фәһуа минһум." Әгәр дә бер кеше бер кавымга ошап, аның гынахсын кылса, шулардан булыр ди. Ягъни кем бүгенге көндә Лут пәйгамбәрнең гынахсын кыла, Лут пәйгамбәрнең кавымының гынахсын кыла, шул кавым белән бергә кубарылыр икән һәм алардан саналыр икән кыямәт көнендә. Шуңа күрә вакытлар үтү, чорлар үтү, әлбәттә ул айырмый кешеләрне менә бу кавымның гынахларыннан. Һәм бу урында мин бер фәнни яктан да ачасым килә. Коръәни Кәримдә Рум дигән сүрә бар. Римляне. Аллаһ Таала монда әйтә: "Алиф лам мим гулибатир рум фи аднал арды." Ягъни бу пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва салламга 48 яшь булганда Мәккәдә яшәгәндә әле римлылар белән фарслар арасында сугыш барлыкка килә. Алар сугышалар. Аллаһ Таала әйтә: "Гулибатир рум." Римлыларны ди фарслар җиңделәр ди. Фи аднал арды. Җирнең иң түбән урынында. Бу вакытта кем белгән җирнең кайсы түбән урыны, кайсы биек урыны? Әмма ләкин гасырлар үткәч, 20нче гасырда инде спутниклар күтәрелгәннән соң белделәр, бу иң түбән урын, нәкъ шу сугыш булган урын Үле диңгез буенда булган икән. Бу сугыш диңгез тигезлегеннән 349 метрга түбән икәнлеген дә исбатладылар фәнни яктан галимнәр. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Бүген менә безнең Салих пәйгамбәр хакындагы кыйссабыз шушы Гадид кавымыннан соң менә бу Гарәп ярым утрауның төньягында, әйтик, менә бүгенге көндәге Мәдинә шәһәреннән без тагын да төньяккарак, безгә табарак искәрәк килсәк, бу инде менә Шәм, Сүрия җирләренә кадәр, менә бу Иордания, Сирия җирләренә, менә бу урында берничә гасырдан соң тагын барлыкка килә зур бер цивилизация. Бу цивилизациянең халкы Самуд халкы, Самудяне русча әйткәндә барлыкка килә. Аллаһ Тәгалә буларга да бирә күп мөмкинчелек, фән, мәгърифәт, гыйлем, алга киткәнлек. Монда була күп кенә архитекторлар, чөнки бу Самуд халкы таш кыялардан матур иттереп биналар һәм бүгенге көндә дә бу шәһәрләр сакланып калган, аларның бар кайбер урыннары бүгенге көндә дә барып күрергә була. Яңа дөньяның 7 мөгъҗизасына кертелә кайбер шушы Самуд халкының биналары хәзерге көндә дә. Кыяларга уелып кергән биналары бүгенге көндә дә кайбер урында алар сакланганнар. Менә Аллаһ Тәгалә буларга зур мөмкинчелек, фән, мәгърифәт, архитектура фәнен, күп кенә башка төрле гыйлемнәрне бирә. Булар зур цивилизация булып күтәреләләр. Галимнәрнең кайберләре әйтәләр, менә булар инде Гарәп халкының беренче кавымнары. Булар инде гарәпчә сөйләшә башлаган халык дигән шушындый риваятлар бар. Әмма ләкин фән күтәрелә, гыйлем арта, төзелеш, йортлар, матур биналар, ул таштагы биналарның биеклекләре бит ул дистәләгән метрларга биеклек белән күтәрелгән. Аны теге каравыгына да әле үзенә бер күрә авыр күтәрелеп, аны еллар буена эшләве, шуқып, шушы сарайларны салуы, әлбәттә, аны хәтта бүгенге көндә дә күп кенә кешеләр акылларына сыймый, ничек моны эшләргә була дип. Әмма ләкин бу халык Аллаһ Тәгаләне оныта. Бу халык тагын Худ халкы кебек, Гад халкы кебек бозытлык юлны баса,
Аллаһы Тәгаләне оныткач, Аллаһны оныттымы, адәм баласы дөньяга бирелә башлый. Дөньяга бирелдеме, кешенең калбе ташка әйләнә башлый. Чөнки ул Аллаһның нигъмәтен күрми үзенең байлыгында. Ул һәрбер байлыгы өчен көрәшә, сугыша, шушы байлыгы өчен җинаяткә бара башлый. Кеше хакын, кеше хукукларын оныта. Һәм иң куркынычы, ул ширик кыла башлый. Ягъни ул Аллаһы Тәгаләдән башка сыннарга, пытларга, дөньяви мәнфәгатьләргә, ләззәтләргә, үзенең нәфсенә табына башлый. Һәм менә бу Аллаһ каршысында иң зур гынах. Шушындый гынахка төшкән Самуд халкына Аллаһы Тәгалә Салих пәйгамбәрне җибәрә. Җибәрде дигән сүз ул читтән килми инде. Шушы Самуд халкында яшәгән, алар белән бергә уйнап үскән бер егет көннәрдән бер көнне менә безнең пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям ничек итеп 40 яшендә пәйгамбәр булды дип әйтә. Ничек итеп Гайса галейһиссалам 33 яшендә мин пәйгамбәр булдым дип әйтә. Ничек итеп Йосыф галейһиссалам 25 яшендә пәйгамбәр булдым дип әйтә. Муса галейһиссалам Фиргаун янына килә. Фиргаунның гаиләсендә үскән егет көннәрдән бер көнне шул ук Фиргаун янына килсен әле, мин пәйгамбәр дип. Муса галейһиссалам ның яше була 40-ка кадәр. Аның тегел яше, теге тарихи китапларда мәгълүм түгел, әмма шул яшьләрдә була. Муса галейһиссалам һәм менә Салих галейһиссалам пәйгамбәр булдым дип үз халкына, үз кавымына чыга. Һәм әйтә башлый: бер Аллаһы Тәгаләгә инанагыз, сәҗдә кылыгыз, намазга басыгыз, бер-берегезгә җинаят кылмагыз, изгелеккә, хәерле юлга инди башлый. Әлбәттә, артына иярә факирләр, мискиннәр, теге руш әйтмешлек, кому терять нечего. Алар инде һәр вакытта шушы изге юлга күндәм булдылар. Менә бу кишлек дөньясында бөтен пәйгамбәрләрнең карасак, артына иярә һәр вакытта иң әүвәл факир һәм мискин кешеләр. Кемдә әле байлык бар, кемдә әле мөлкәт бар. Менә ничектер кемгәдер, кайсыдыр бер идеологиягә буйсыну авыр. Ул менә бөтен чорда. Менә хәт без силик 1000 ел элек кенә, силик 2000 ел элек булган вакыт. Һәр вакытта бай кешегә авыр күнергә, дини кануннарга. Бу үзенә бер күрә менә шундый бер халат, адәм баласының психологик халаты үзгәрми. Шуннан соң бу аларга инди башлый хакыйкатьне, изгелекне, михрибанлыкны, Аллаһ Тәгаләгә инануны. Шул вакытта бу халык, менә бу теге югары катлам халкы Салихка килеп әйтәләр: Салих, туктале, син элек бик акыллы кеше идең. Мин менә бу сүзләрен синең барсында Коръәннә. Син бик акыллы кеше идең. Кешечә без яшәдерик синең белән. Аңлашып булайдыр. Син безгә булай каты бәрелмидер. Син белән нәрсә булды соң? Син нәрсә сөйләп йөрисең соң безгә? Нинди гыйбадәт турында бара? Без менә яшибез, ашыйбыз, эчәбез. Шуннан соң инде Салих тагын сөйләгәч: туктале, җәмәгать, бу сихерләнгән. Аят бар, җәмәгать. Бу сихерләнгән. Иннама анта минал мусаххарин ди Шугара сүрәсенең 153 аятында. Син сихерләнгән. Сихерләнмәсәң, син мондый тузга язмаган сүз сөйләп йөрмәсәң, нәрсә сөйлисең син? Нинди гыйбадәт? Нинди изгелек? Безнең динебез бар. Менә табынабыз, безнең менә пытларыбыз бар. Шуңа киреп без изгелек кылабыз. Безнең күңелебездә чисталык, әмма ләкин хакыйкый дин бер. Аллаһ Тәгалә дине. Шуннан соң бу кавым әйтә: әйдә, Салих, чыгыйк әле сахрага. Чыгалар сахрага. Бөтен халкы җыела, Самуд халкының байлары, факирләре чыгып, Салих пәйгамбәр дә чыгалар белән. Шуннан соң Салихка булар әйтәләр: бу байлар, зур инде әйтик, аларның катлам кешеләре хакыйкать сырап түгел, мәсхәрә итеп Салихтан: Салих,
Менә син нәрсә безгә шушы хакыйкатьне дип диннен дисең, син кемсең? Син бит безнең белән үскән гади бер кеше. Нәрсәң белән аерыласың? Байлыгың беләнме? Нәселең беләнме? Нәрсәң белән син безгә шулай укытучы булып өйрәткәп йөргән буласың? Кем син? Мин Аллаһның расулы ди. Салих. Шуннан соң әйтә бу кавым, ярар. Мәсхәрә итеп. Әгәр дә син Аллаһ Тәгаләнең кылы һәм расулы икән, менә күрәсеңме без кыяларга нинди зур, матур сарайлар салабыз. Кыяларда нинди матур йортлар. Менә без телибез. Синең Раббың менә зур, күрәсеңме зур кыяны, әйе. Менә шуннан тире дия чыгарсын. Без ясыйбыз йортлар, Аллаһ чыгарсын шуннан дия. Әмма ләкин диянең булса төсе шундый, күзе шундый, чәче шундый, буе шундый, менә шундый дияне чыгар. Шуннан соң әйтә Салих. Әгәр дә шушы таш кыягыздан тире дия чыкса, инанасызмы Аллаһ Тәгаләгә ди. Әйе. Сиңа да ышанабыз, Аллаһка да ышанабыз. Шуннан соң китә Салих шул кыя буена. Шунда аның бер урында намаз укый торган урыны була. Шунда намаз укый да, сырыя Раббым, шушы таш кыядан бер ана дия чыгар инде. Халкым әйтә, сиңа да инанырмын ди, ышанырмын дип әйтә. Аллаһ Субхана ва Тәгалә әйтә Салихка, мин дия чыгарам таштан ди. Әмма ләкин ул алар өчен зур бер сынау булачак. Шуннан соң бөтен Самуд халкы каршысында үзләренең теләге белән нинди төстә, нинди размерда кирәк булды. Таштан, менә таш ярыла башлый, таш кыйыла, таштан дия килеп чыга, тире дия. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә әйтә Салихка, сорадылар, мирдем, хәзер сыра, ышаналармы миңа, юкмы ди. Шуннан соң Салих әйтә, сез Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылырсызмы дигәч, шунда басып торган халык икегә бүленә. Булар бит хакыйкать сырап килмәделәр, кайберләре килделәр, мәсхәрә итеп, булдыраламы, юк, менә булдыра алмый уланы. Без аңа иң авыр әйбер куйдык, булдыра алмас дип, ул аны булдырды. Көнчелек кеше, көнче кеше, күңелендә хәсәтлек кеше, бәгыре ташка әйләнгән кеше, дөньяга табынып Аллаһны михрибанлыкны оныткан кеше, ул каршысында әллә нәрсә эшләсәң дә, ул сине танымый барыбер. Танымый. Сиңа карата аның көнчелеге тагын дарта. Мин уйлаган идем, булдыра алмый бу дип, бу моны да булдырды. Мин моңа авыр эш куеп караган идем. Җавап төшермикән әллә бу дип. Юк, бу эшендә башкарып чыкты. Әллә син шушы көнче кешеләр сиңа авыр эш биреп, авыр йөк биреп, син шул авыр йөкне күтәреп чыга алгач, әллә сиңа хезмәтләре арта дип уйлыйсыңмы? Юк. Менә бу Салих иң авыр эшне башкарып чыкты. Икегә бүленде. Бер яг әйтте, без үзебезнең динебездә калабыз барыбер, нәрсә генә эшләсәң дә. Икенче яртысы бу мөгъҗиза. Аллаһ Тәгаләнең кыдрәте белән генә булды бу дип, Аллаһ Тәгаләгә табынучыларның да саны шул вакытта арта. Әмма ләкин күферлекләре дә кала. Менә шул вакыттан Салих әйтә, бу дия ди, сезнең сорау белән барлыкка килде ди. Хәзер бит аңа ашатырга кирәк, эшерергә кирәк. Ул бит тире зат иясе. Бу халыкларда, шушы Самуд халкында, су эчә торган водопой дип әйтик, бик кыйммәтле була. Чөнки су килә бик авырлык белән, хисаплы, бик хисаплы була. Суны алар теге миллилитрына карап бүлә торган булалар. Кемгә күпме? Аллаһ Тәгалә әйтә, бер көнне шушы суны, шушы сезнең водопойдан бер көнне эчә бу дия,
Сезнең дияләрегез, сарыкларыгыз килми. Bir көн моңа бирәсез, икенче көнне сезнекеләр килеп ишә. Өченче көнне тагын бу диячә, дүртенче көнне тагын сезнекеләр ишә. Ширатлашып, бу диягә bir көн бирелә. Булар өчен ул шуның кадәр авыр сынау булып чыга. Ник сораганнарына үкенә башлыйлар. Менә җәмәгать, кешедә байлык булган саен ваклана башлый кеше. Ваклана башлый. Bir диягә bir көнне су эчерү алар өчен бөтенесенә bir зур бәләгә әйләнә. Ничек инде безнең дияләр бүген бармый, бу дия бара. Bir үзенә ничек су эчерәбез без моның? Нәрсә бу? Аллаһтан килгән дия бит. Коръәни Кәрим әйтә моның хакында, бу Аллаһ диясе ди. Менә бар Аллаһның йорты мәчет. Бар Аллаһ Тәгаләнең бу урында изге кыллары, бу дия Аллаһ диясе. Әйтә Салих, әле су эчерү генә түгел, бу диягә бөтенләй ырынырга да ярамый. Әгәр дә бу диягә ырынсагыз, әгәр дә моңа суксагыз яки кычкырсагыз, бик тиз арада Аллаһның газабы килә. Бу дия җиргә тиеш, иркенләп суыгызны бирегез, ашасын, тимәгез. Үзегез сорадыгыз, Аллаһ бирде, бу Аллаһ диясе. Менә шулай көн артык көн үтә, дия шулай әкренләп ашап йөри, килеп су эчә, аның су эчкән инде ут йоткан булып карап торалар. Самут халкы ничегрәк кенә без монарга түзик икән дип. Ничек кенә бу диядән кытылыр икән дигән уй килә башлый, шайтан китерә. Һәм Самут халкында 9 клан барлыкка килә. 9 гаилә. Һәм шушы 9 гаиләнең 9 башлыгы булар менә шушы Самут халкындагы Салихка каршы булган 9 нәсел барлыкка килә. Аны әйтә Коръәни Кәримдә Аллаһ Тәгалә: "Тис'ату рахтин юфсидуна фил арди ва ла юслихун". Булар әшәклек кыла торган, булар кинче, булар Аллаһ Тәгалә инанмый торган һәм бик бызыклык кылып йөрүче 9 нәсел барлыкка килә. Буларда байлык, мөлкәт була. Буларда күп кенә мөмкинчелек була. Буларда фән, мәгърифәт тә бар, әмма ләкин чисталык, паклык, изгелек буларда юк. Көннәрдән бер көнне булар җыелышып 9 клан башлыгы план кыра башлыйлар. Нишлик? Бу Салихта туйдырды инде безне. Туктамый бу. Моның хәзер үзе генә түгел, диясе дә йөри. Безнең суны эчеп. Яки без моңа инде бүген бер шик куябыз. Яки без шуның шушы сөйләгән сүзенә түзеп йөрибез. Кеше менә әгәр дә бер каләбе катса, әйтүемчә, ул изгелекне кабул итә алмый. Менә Иблис тә бит һаман тәкәббер булып, адәм балаларын аздырып йөри, тәүбә итә алмый. Адам галәйһиссәлам белән Хава күктән төшкәч үк тәүбә иттеләр. Чөнки аларның күңелләрендә тәкәбберлек һәм хизетлек юк иде. Шуннан соң булар шундый фикергә киләләр. Без яшерен генә килеш төнне белән бу дияне үтерик. Bir кем белмәсен. Дияне үтергәннән соң тиз арада без үтерик Салихны үзен. Шуның белән без бу бәладән кытылабыз. Һәм без үзебезчә яшибез. Ничек телибез. Һәм кемнәрдән бер көнне бу 9 кабилә башлыгы җыелышып төнне белән бу дия янына киләләр. Дия янына киләләр, Аллаһның диясе bir gayipsiz şuşu diyenin ayağındağı suhajilların kiseler diye ayağındağı suhajilini kiskeş
гөрселдәп җиргә ава, һәм шуннан соң аның муенына пычак тыгып, булар шушындый җинаятьне ясыйлар. Әйтелгән, кисәтелгән, Аллаһ тиясе тимәгез. Тисәгез газап килә. Иртә белән уянсалар, Аллаһның диясе юк. Аллаһ Тәгаләнең диясен үтергән бу халык. Берсе дә әйтми кем үтергәнен, берсе дә әйтми кем нәрсә эшләгәнен. Салих алейһиссалам килә, карый шушы буларның җинаятләренә һәм әйтә: Сез бик зур гына кылдыгыз. Аллаһ Тәгаләнең күркәм хайванын үтердегез. Әмма ләкин ди, Аллаһ Тәгалә сезгә 3 көн вакыт бирә. 3 көн. Әгәр дә шушы 3 көн эчендә сез тәүбә итеп изге юлга бассагыз, сезгә газап килми. Моның хакында Аллаһ Субхана ва Тааля Худ сүрәсенең 65-нче аятында әйтә: فَعَقَرُوهَا فَقَالَ تَمَتَّعُوا فِي دَارِكُمْ 3 أَيَّامٍ ذَلِكَ وَعْدٌ غَيْرُ مَكْذُوبٍ. Үзегезнең йортларыгызда калаласыз ди, исән сау 3 көн. Аллаһ Тәгалә сезгә моны вәгъдә итә. Әмма ләкин бу кавым әйтә, үзләре тагын сөйләшәләр аерым, бүгенге кичтә үк Салихны үтерергә кирәк. Аллаһ Тәгалә 3 көн бирә, вәгъдә биреп, тизәлегез ди, газап килми. Әмма ләкин буларга тизәлергә кирәкми. Буларга кирәк үзләренең нәфесләренә туры килгән тормыш итәргә, үзләренең ләззәтләреннән аерылмаска. Чөнки буларның фикеренчә, ләззәттән аерылдыңмы, бәхетсез каласың. Менә кеше нәрсәдән курка? Бүтән кеше аңлый Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылу дөрес икәнен, пак юл икәнен, аны аксиома аңлый кешенең җаны. Әмма ләкин нәфесе әйтә: ну нәрсә син бүген, әгәр дә хәмердән аерылсаң, тәмәкедән аерылсаң, ялганнан аерылсаң, зинадан китсәң, син бит бөтенләй бәхетсез каласың. Чөнки шайтан аңа вәсвәсә кылып тора: зина кылу, атышлы уеннар уйнап йөрү, ялганнау, хәмер, тәмәке һәм башкалар. Менә бу бит инде тормышның рәхәте. Менә шушы бит инде ул тормышның төп рәхәте. Син нәрсә шушы рәхәттән калмакчы буласыңмы дип шайтан вәсвәсә кыла кешегә. Менә шушыннан куркып, ничек мин хәзер 25-тә зинасыз, хәмерсез калып, 75-кә кадәр мин 50 ел ничегә тиеш? Шуннан кеше әйтә, шуннан куркып: әйдә, мин пенсия чыккач барырмын инде ди. Ул нәрсә эшләмәкче була? Менә шушы ләззәтенә бераз вакыт ала. Но ул аны кешегә әйтми: мин әле зина кылып туймадым, мин әле хәмер ичеп туймадым дип әйтми. Ул әйтә: вакыт юк пока, семья шатасы бар, эшлисе бар, менә пенсия чыккач барырмын ди. Әтеп асылда утыра, дөнья ләззәтеннән туймаган әле бу. Ярый, Аллаһның рәхмәте белән гомере булса. Менә бу Самуд халкы да нәкъ шушылай. Ләззәтләре аларның беренче урында була. Кирәкми диясе дә, кирәкми Салихы да, Алласы да, бер кем кирәкми. Дөнья ләззәте кирәк. Шул ук кич белән
җыелып китәләр Салихның өенә. Һичкем дә көтмиләр. Һәм әйтә Аллаһ субхана ва тааля: "Ва макару ва макран ва макарна макран ва хум ла яшурун." Булар ди мәкрлек кылдылар ди. Кем мәкрлек кыла башлый, мин дә мәкрлек кыла башлыйм ди. Кеше мәкрлек кылганда уйламасын ул гына мәкрлек кыла дип. Аллаһ та аңа каршы мәкрлек кыла. Әмма ләкин алар минем мәкерлекне белмиләр ди, сизмиләр. Һәм шуннан соң әйтә: "Фанзур кайфа кана аақибату макрихим анна даммарнахум ва қаумахум аҗмаин." Кара ди, минем мәкерлегем ничек үтәлде ди. Булар Салихның йорты янына килеп, аның гаиләсен, хатынын, балаларын суеп чыгабыз дигәндә генә бер талчок була. Җир тетреүнең. Коръәни Кәрим әйтә, озак түгел, бер ражфа. Ражфа дигән сүз гарәп телендә бер талчок. Һәм шул ала янындагы таудан атыла вулкан. Менә шушы бик зур тавыш белән ташлар атылып, җир тетрәп, менә бу Самуд халкы бер мизгел эчендә бөтен цивилизациясе белән, бөтен биналары белән, бөтен тереклекләре белән юкка чыга. Аллаһ Тәгалә бирде, һәм Аллаһ Тәгалә алды. Иртә белән торсалар, бер нәрсә юк. Әмма ләкин Аллаһ Субхана ва Тәгалә әйтә: "Мин ва анҗайна алладина аману ва кану яттaqун." Әмма ләкин шушында вулкан, монда таш атыла, лава ага, җир тетри. Бер караганда битендә бөтен дөнья үлеп бетәргә тиеш. Әмма ләкин әсәди Аллаһ Тәгалә: "Ва анҗайна алладина аману." Аллаһ Тәгаләгә иманлы кешеләрне коткарып калдым ди. Аларның йортлары, аларның басып торган урыннары хәтта тетрәми. Бер шәһәр. Бүген көндә менә Мәдинә шәһәреннән автобус белән китсәк, шушы Шәмгә таба, Сириягә таба, юлның уң ягында күрергә була менә бу Салих кавмы вакытындагы аккан лавалар бүген көндә ята, кап-кара күмер булып, йөзләгән километрга таралган. Шунда бар Мәдәину Салих, Салихның шәһәре. Ишелеп, ватылып биткән, әмма ләкин теге кыядагы аларның кайбер рәсемнәрен Аллаһ Тәгалә гыйбрәт өчен калдырган. Менә шушы вакыйга булганнан соң, менә бу халыкны Аллаһ Субхана ва Тәгалә халак иткәннән соң, Салих алейһиссалам үзенең өеннән чыга иртә белән. Өеннән чыга да күрсә мондагы хәл, аңа ияргән иманлы, намазлы, изге халык кына калган исән, бөтенесе һәлак булып ята. Шуннан соң шушы халыкка чыга да әйтә: "Я кауми." Булар мәйет инде бөтенесе. Әмма ләкин барбы буларга сүз әйтә: "Я кауми, لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم." Мин сезгә ди Аллаһ Тәгаләнең сүзен алып килгән идем. Мин сезгә насихат итеп әйткән идем ди. Валакин ла тухиббуна насихин. Сезнең бөтен гаебегез ди. Насихат сөйләүче кешеләрне яратмыйсыз сез ди.
Хәерле сөйләгән сүзне яратмыйсыз. Изгелеккә эндәгәнне яратмыйсыз. Менә шуның белән харап булабыз. Менә шуның белән кеше һәлак була, әгәр дә насихатны кабул итә алмый икән, әгәр дә икенче кешенең ишмә, тәмәке тартма, намаз укы дигән сүзен кабул итә алмыйсың икән, бу инде синең зур гаебең. Менә шушы вакыйгадан соң Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең заманында Табук дигән урынга бара. Сахабалар белән Мәдинәдән Табукка бара. Табук урынына җиткәч, Табукка җиткәнче менә бу Салих шәһәренә җиткәч, аның теге калдыклар янына җиткәч, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер кабер янына туктый. Шуннан соң әйтә: "Атадруна мен хәдә?" Беләсезме бу кабердә кем ята ди? Пәйгамбәрбез сорый. Аллаһ һәм аны Расулы генә белер, без белмибез диләр, сахабалар әйтәләр. "Хәдә кабру Әби Ригал." Салих вакытында яшәгән шушы 9 теге бузыклык кылучы кабиләләрнең рәисләре. Аны исем булган икән Әбу Ригал. Ражул мин Самуд. Җир тетрәү башлангач ди. Әйтә Пәйгамбәрбез бу хадисендә, бу дөрес хадис. Бу шундый урынга эләккән. Аллаһ Тәгаләнең тыелган урынында, ягъни харам дип әйтелә, менә безнең бар Мәккәдә харам, тыелган урын. Мәдинәдә харам. Менә бу шәһәрдә дә харам дигән урын булган. Шундый урыннары бар Аллаһ Тәгаләнең. Бу Әбу Ригал шушында торган. Җир тетрәү вакытында бу монда булган. Бер нәрсә тими. Бөтен дөнья яшьләр бу бастыра. Шуннан соң, шуннан чыга, җир тетрәгәннән соң. Шунда ук хәлак була. Чыгуга ук Аллаһ Тәгалә шуны хәлак итә. Һәм бу күмелгән. Әйтә Пәйгамбәрбез, моның ди кулында булган ди алтынны ясалган агач бутагы. Алтыннан ясалган агач бутагы. Шуны тоткан килеш үлгән ул ди, шуның белән күмгәннәр аны ди. Ышанмасагыз казып карагыз ди. Әгәр дә мөмкинчелек булса, Әбу Дауд җыентыгының 3088 хадисен ачып карый аласыз. 3088 ачсагыз, шушы вакыйганы табасыз. Сахабалар казый башлыйлар каберне, карасалар, кулында тоткан, теге сөяк кулында тоткан алтын бутакны табып алалар. Шуннан соң Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Салихның шушы шәһәренә кирмәгез. Бу газап урыны." Әйтәләр сахабалар: "Я Расулулла, без бит гаҗәпләнеп кенә карамакчы булабыз." Нәрсә ди Пәйгамбәрбез? Менә моны безгә белергә кирәк. Газап урыннарына кирсәгез, җыларсыз гомерегез буе ди. Җыларсыз гомерегез буе ди. Шуңа күрә мөселман дөньясы белергә тиеш газап урыннарын бу дөньяда. Пәйгамбәрбез шушы шәһәр янынан үткәндә, башыгызны төшерегез, атларыгызны тизрәк кыйнагыз да, тиз генә узып китегез моннан дигән. Газап урынында мөселман халкы йөрергә тиеш түгел. Тиз генә гыйбат алып, күрдең, карадың да тиз генә узып кит. Чөнки гомерең буе җыларсың ди. Ягъни анда киреп йөрү хәерлегә илтми. Менә бер гыйбрәте җәмәгать хаҗ кылган вакытта Сафа белән Марва арасында бер урын бар. Сәгый кылганда, ул кичкенә генә араны без тиз генә шауып үтәбез. Нинди урын ул? Ник тиз генә шауып үтәбез? Бу газап урыны. Ул бит филләр белән, Фил сүрәсендә бар бит. Кышлар килеп таш тындырганнар, теге Кәгъбәтулланы, Тора ташны алырга килгән кавым өстенә Әбәбил кышлары килеп таш ташлаган, һәм менә бу халык кавым вафат булган урын, менә бу Сафа белән Марва арасында. Без шул вакытта тиз генә узып китәргә тиеш бу араны. Шуңа күрә тиз узабыз. Һәм менә мин кайвакыт әйтәсем килә. Үле диңгез бар. Аллаһы Тәгаләнең сынавы бар. Кайвакытта Иорданияга
үле диңгезгә баралар дәваланырга. Кара балчыгы бик файдалы дип. Тәнгә файдалыдыр. Аллаһның бер сынавыдыр. Әмма ләкин үле диңгез Лут галәйһиссәламның Содом шәһәренең газап урыны. Монда да мөселман халкына бер насихат бар. Бу газап урынында гыйбрәт. Тәнегезгә шифа алып, язмышыгызга кайгы ала күрмәгез. Пәйгамбәребезнең шушы хадисләре салих кавымы яшәгән урыннан тизрәк узып китегез, гомерегез буе җыларсыз, әгәрдән дә кирсәгез дигән хадисе бар. Шушы урында мин әйтәсем килә, шушы хадисне теге кайберәүләр тыңларга мөмкиннәр. Нинди хадис бар икән бу мәсьәлә буенча? Менә мин укысым килә, беренче бу хадисны риваять кылган Әхмәд һәм бу Сахихейн, Бухари һәм Муслимда риваять кылынган менә бу хадис буенча аля шартил муслим әйтә пәйгамбәребез: "Ла тадхулу аля хаулайл муаззабин", бу газап кылынган кавымнарга кирмәгез, "илля ан такуну бакин", җыларсыз ди. "Фа ин лам такуну бакин фала тадхулу алейхим", җылаучылардан булырга теләмәсәгез кирмәгез анда ди. "Ай юсибакум мисла ма асабахум", сезгә ди шушындый аларга эләккән төшкән газап сезгә дә булмавын теләсәгез ди. Шуңа күрә менә мондый хадисләр хакында без уйлаган вакытта җир йөзендә изге урыннар бар. Изге урынга барырга кирәк сәяхәт кылып. Шушы урыннарда Аллаһ Тәгалән сорап, тәүбәләр итеп. Әмма ләкин газап урыны ул гыйбрәт урыны булырга тиеш. Мөселман кешесе шушы ташка карап сакланып кына түгел, каралы. Менә шушының кадәр дәрәҗәгә җитеп тә шушындый хәрабәгә калырга мөмкин икән. Безнең тормышыбыз мәңге түгел икән. Без йорт дип, дөнья дип биргән вакытта да мәңге булмаска мөмкин. Аллаһ Тәгалә каршысына йортлар белән, фән белән китеп булмый, фақат изге гамәлең белән һәм кылган гыйбадәтләрең белән. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Без үткән тапшыруларыбызда иң беренче Адәм пәйгамбәр хакында сүз башладык. Һәм әлбәттә ул үзенең халал җифете Хава белән изге урыннарда Мәккә шәһәр янында яшәгәнлеге мәгълүм һәм хәтта безнең өчен бүгенге көндә Мәккә шәһәрендә Әбу Кайс тауы астында Адәм галәйһиссәламның күмелгән урыны да мәгълүм. Шуңа күрә ул шушы урыннарда яшәде. Әмма ләкин Адәм галәйһиссәламның кавымы, ягъни аның нәселе, әкрен-әкрен күчә бардылар Месопотамияга. Ягъни бу Тигр белән Ефрат елгалары арасында. Әлбәттә, ул урыннар сулы, ул урыннар күпкә уңдырышлы. Анда үсемлекләр үстерүе, иген һәм андагы җиләк-җимеш, яшелчә, гомумән бу урын бөтен пәйгамбәрләрнең дип әйтергә кирәк. Яшәгән һәм күп кенә цивилизацияларның, халыкларның чыккан урыны булып тора. Шуңа күрә Адәм галәйһиссәламнән соң Нух галәйһиссәламгә кадәр никадәр вакыт үтте дип сораганнар пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмнән. Ул әйткән 10 гасыр дип. Гасыр дигән сүз гарәп телендә ул карын. Курун. Ул Коръәни Кәримдә дә бар, пәйгамбәребезнең хадисендә дә бар. Әмма ләкин карын дигән гарәп сүзе ул нәкъ теге 100 ел дигән сүз түгел. Ул үзенә бер күрә бер период, бер зур вакыт дип тәрҗемә ителә. Шуңа күрә без теге Адәм белән Нух алейһиссәлам арасында 1000 ел гына дип әйтә алмыйбыз. Ул булган киң берничә 1000 ел. Иң әзе
1000 ел. Ни өчен дигәндә, чөнки менә тарихчылар, бигрәк тә Ибн Кәсир үзенең тарих китабында яза, Нух белән Адәм алейхиссалам арасында 10 кеше булу, ягъни Нух алейхиссаламның атасы Ламик, аның атасы Мутавашлих, аның атасы Хунух, аның атасы Идрис, пәйгамбәр, аның атасы Ярд, аның атасы Мәхләил, аннан соң Кинин, аннан соң Унуш, аннан соң Шис алейхиссалам, һәм инде Шисның атасы Адәм алейхиссалам. Менә булар җәмгысе 10 кеше, һәм менә булар 10 гасырны тәшкил итәләр. Шуңа күрә 1000 елдан да әз вакыт үтми. Әмма Нух алейхиссалам беренче расул булып тора. Менә бар нәби, бар расул. Нәрсә белән аерыла ул нәби дигән сүз расулдан? Расул килә рисалат, ягъни Аллаһы Тәгаләдән яңа бер шәригать кануны белән. Кешеләргә канун, кагыйдә, тыю яки анда кушу әмерләре белән килүче пәйгамбер аталар расул дип. Бу җир йөзендә беренче расул. Адәм алейхиссалам, Шис һәм Идрис алар булдылар фақат ан-наби. Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям наби дә һәм расул дә. Чөнки ул үткән, аңа кадәр килгән кануннарны да саклап һәм яңа ислам кануннары белән үткән диннәрнең ялгышларын төзәтү нияте һәм максаты белән җибәрелде бу дөньяга. Нинди максат белән Аллаһ субханаһу ва тәгалә җибәрде Нух алейхиссаламны? Менә шушы чырларга кайтсак, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллямның хадис шәрифләренә караганда, шушы 10 гасыр Адәм алейхиссаламнан соң бу халык хакыйкый бер илаһлыкка табыну динендә булалар. Чөнки Адәм алейхиссалам аларга шушы тугры юлны калдырды. Алар аны сакладылар, бер Аллаһка табындылар. Гәрчә әлбәттә араларында булырга мөмкин кайбер хаталар да, ялгышулар да, әмма ләкин без онытмыйк Иблис мәлгунның вәгъдәсен. Ул вәгъдә кылды. Аллаһ Тәгалә каршында, хәтта Аллаһны гаепләп, без моның хакында сөйләдек. Мин Адәм алейхиссаламның кавымына кыямәт көненә кадәр вәсвәсә кылып, тугры юлдан аздырырмын диде. Иблис мәлгун белә, иң зур гынах Аллаһ субхана ва тәгалә кичерми торган гынах, ягъни әгәр дә кеше шушы гынах белән үлеп китсә, ул ширк. Ширк дигән сүз монда дөрес аңларга кирәк. Күфрлек түгел. Күфрлек ул бөтенләй Аллаһка ышанмау. Әмма ләкин ширк ул Аллаһка Тәгаләгә ышанасың. Әмма ләкин шуның белән бер рәттән тагын күңелең белән генә, калбың белән генә булса да, икенче бер затны шушы Аллаһ дәрәҗәсенә куеп, аңа да табынасың. Шуңа күрә бу ширк дигән сүз Аллаһ Тәгаләгә бер иптәш кую дип тәрҗемә ителә. Менә Иблисның бөтен юнәлеше әкрен кешеләрне ширккә китерергә. Иблис мәлгун кылырга мөмкин план 1000 ел алдан, 100 ел алдан, 10 ел, һәм шул максатына әкрен бара. Кызганча каршы без хәтта бер атнага да план кырып үтәп чыга алмыйбыз. Иблис елларга кадәр куеп кешене аздыру максатында, халыкларны аздыру максатында шушындый план куеп эшли. Һәм менә Адәмнең беренче шушы кавымына ул шушындый максат куя, ширк кылдырырга. Нәрсәдән башлана ул?
Бу кавымда яши бик изге 5 кеше. Коръәни Кәримнең Нух сүрәсенең кайбер аятларында Аллаһ субхана ва тәгалә аларны санап китә. Алар Суа, Ягус, Ягук, Наср һәм Вад исемле 5 кеше була. Халыклар буларны шуның кадәр яраталар. Шуның кадәр аларның мәҗлесләренә йөриләр. Аларга гыйлем аларга, дуа кылдыра киләләр. Булар әйтергә кирәк, гынахсыз зат дип әйтеп булмый, әмма ләкин булар шуның кадәр гыйлемле, ихлас, тәкъва затлар булалар. Бер заманны шушы 5 изге күркәм зат вафат була. Халыклар моны бик авыр кичерәләр. Нишләргә? Ничек итеп бу авырлыкны кичерергә, түзәргә дигәндә Иблис килә. Иблис килә дә әйтә. Кайбер риваятләрдә ул бара кеше кыяфәтендә. Кайбер риваятләрдә вәсвәсә буларак кына. Мин сезнең хәлегезне җиңеләйтәм. Ничек? Мин сезгә рәсемгә ясап бирәм бу 5 кешенең портретын. Һәм сез аны элеп куегыз иегезгә. Гыйбадәт кылганда шул рәсем янында кылсагыз, күңелегезгә тынычлык булыр. Күрәсезме? Авыр вакытта, кешенең калбе тулган вакытта кайгы хәсрәт белән Иблис нәкъ шушы вакытта китерә үзенең мәкерле планын. Һәм ясап та бирә. Булар бу рәсемгә шуның кадәр шат булалар. Бүлмәләренә элеп куялар. Әмма ләкин ул бүлмәдәге шушы сурәткә табынмыйлар. Алар Аллаһ Тәгаләгә табыналар. Әмма ләкин карыйлар шушы портретка, күңелләренә рәхәтлек алалар. Бу поколение, бу гасыр үткәннән соң, бу буын үткәннән соң, Иблис тагын килә буларга әйтә. Икенче буынга инде. Сез ди, менә бу 5 изге кешенең ди сүрәтен генә түгел, пытларын ясасагыз хәерлерәк булыр ди. Һәм ясап бирә буларга пут. Бу изге 5 кешенең ягъни статуяларын ясый. Һәм әйтә, шуны иегезгә куйсагыз, намаз укыган вакытта шуңа карасагыз, күңелегез чистарыр. Кеше моны сезнең бабаларыгыз ди, сүрәт белән генә укыдылар, сез менә пут белән куягыз. Ясыйлар, куялар, гыйбадәт кылар Аллаһ Тәгаләгә. Өченче буын җиткәч, Иблис әйтә инде тегеләрнең аныкларына. Әйтә ничә ди? Сезнең ди аталарыгыз шушы менә сүрәткә карап, яңгыр яумаган вакытта яңгыр сырылар иде. Яңгыр гына. Һәм яңгыр ява иде. Сез дә яңгыр яумаганда шушы теге 5 изгенең сыннары янына килеп яңгыр сыраласыз. Яңгыр ул заманнарда һәм бүген көндә дә беләсез нинди зур әһәмияткә ия. Яки ач каласың, яки инде игенең була. Яңгыр туктаган вакытта булар шушы сыннардан сырый башладылар. 4нче буынга Иблис әйтте, яңгыр гына түгел, үзеңә бәхет, сәгадәт, иминлек, тынычлык, сәламәтлек сорасагыз да, ул бирә. Менә һәрбер гынах,
һәрбер зур җинаят кичкенәдән башлана. Шуңа күрә теге ислам динендә бар бит кичкенә гынах, зур гынах дигән әйбер. Мин мөселман кешесе бу кичкенә генә гынах дип, зур гынах түгел бит әле дип карага тиеш түгел. Иблис хәтта кешене түбәнлеккә төшерү өчен хәтта изгелекләрдән дә башлый. Күрәс бит, менә бу кыссада ул аларга бер дә үтерегез, талагыз, йырткыч булыгыз дип әйтмәде. Күңелегезгә матур була, әйбәт була. Әмма ләкин 5 гасырдан соң булар инде тегеләрнең, теге 5 изгене күргән кешеләрнең праправнуклары Аллаһы Тәгаләне бөтенләй онытып, шушы пытларны гыйбадәт ханәләргә кертеп, шушы пытларга табына башладылар. Менә булар беренче мәҗүсиләр, беренче мөшрикләр, булар пытка табынучылар булды. Менә булар күбәеп, халык, менә бу бәни Адәм балаларының шушы халкы Аллаһы Тәгаләдән гыйбадәт кылмыйча шушы таш пытларга күчкән заманда Аллаһ Субхана ва Тәгалә Нух алейхиссаламны җибәрә, халыкларны янәдән бер Аллаһы Тәгаләгә гыйбадәт кылу диненә кайтару нияте белән. Менә Нух алейхиссаламның дөньяга килү максаты. Килә Нух алейхиссалам шушы кавымга. Бу халыкларны яшерен килеште, ашыктан ашыкты. Көндүздә, төннәдә, төрле ысуллар белән бу халыкны җәмәгать бу дөрес дин түгел. Хакыйкатьтә Аллаһы Тәгаләгә гыйбадәт кылыгыз дип индәгән вакытта халыклар моңа инанмыйлар. Чөнки шуның кадәр ул Иблис бизи шушы гынахны кешегә арынырга бик авыр. Менә мин китерәсем килә бер мисал. Бу көндәге хәмер эчү. Пәйгамбәребезнең хәдисе бит бар. Шарибул хамри каабидус санами. Хәмерне эчкән кеше пытка табынган кеше кебек диде. Ягъни ул шул хәмердән башкача аңламый үзенең тормышының рәхәтлелеген. Аңа аның белән рәхәт. Ул оннан тынычлык ала. Ул шуның белән проблемаларыннан кача. Ул уйлы проблемаларын шишәм ди. Менә хәмер ул пот. Пәйгамбәрнең хәдисе минем сүзем түгел. Менә шушы хәмергә кергән кешене сез индәп карагыз, менә бүген чыгыз да индәп карагыз. Эй, әйдәле, аракыннан кит, бер Аллаһы Тәгаләгә гыйбадәт кыл. Беләсез ничек авыр? Акчага табынган кешене сез иләтеп карагыз. Бүген бер генә эшеңне син Аллаһ ризалыгы өчен эшләде дип. Акчага табынган кешене. Яки әйтеп карагыз, закат бир дип. 2,5% гына бир әле елга үзеңнең эшләгән акчаңның. 100 сум булса кесәдә ул 2 сум 50 тиенне бирә. 1000 сумнан да 25 сум бирү авыр булмас. Но миллионнан 25 мең инде күбрәк китә. 10 миллионнан 250 мең китсә авыррак бирергә. Аны бирергә кирәк. Чөнки бу Аллаһ Тәгалә кушкан. Менә кеше табына башласа нәрсәгәдер, ул анда үзенә бәхет таба башлый, ул анда үзенә рәхәтлек, ул анда үзенә тормышының ләззәтен тапкан, чөнки ул аңа ләззәт. Шуның белән күңелен тынычлана. Шуңа күрә ул башка юлны күрми, кирәкми.
Менә шуңа күрә Нух алейхиссаламның заманын һәм кешеләрнең дөрес юлда булмыйча да җаннарына рәхәтлек табып йөрүләрен аңлатасым килә мин. Бүгенге көндәге мисал белән әгәр дә сорасалар, ничек иттереп инде алар шул ташка табынып, Аллаһка табынмаган дигән сорау туганда, менә шулай. Ул вакыттагы пытлар булган менә бу 5 изгенең сыннары, бүгенге көндә пытлар бигрәк тә күп. Бүген акча, бүген хәмер, бүген наркотик, бүген хәтта кайберләр әйтәләр, кеше берәр атна чыкмыйча интернетта утыручылар бар икән. Аңа башка бер нәрсә кирәкми. Бүген көндә менә булар күбәйде. Ул вакытта шушы бер сын булган, бүген көндә. Менә син кешене Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кыл кит моннан дип әйтеп кара, бик авыр хәл. Нух алейхиссалам 950 ел инди халыкны. 950 ел. Риваятләргә караганда, аңа иярә фәкать 80 кеше. Чөнки Библиядә да һәм безнең кайбер галимнәрнең Ибн Җарир һәм Табари һәм Ибн Кәсир китапларында, тарих китапларында языла, Нух алейхиссаламның кимәсенә 80 кешегә генә рөхсәт була утырырга. Чөнки Аллаһ субхана ва тааля шарт куя, кимәңә фәкать үзеңә инанган кешеләрне генә утырт дип. Бусын без алдарак сөйләрбез. Халык инанмый. Менә шушы халык шушы томанада яшәгән вакытта Нух алейхиссаламга иярәләр фәкать мискиннәр, фақирләр, ярлылар һәм Нух кавымының җитәкчеләре, зур кабилә башлыклары чыгып әйтәләр: "Нух, без сиңа иярер идек. Әмма ләкин синең янында гел теге фақир мискиннәр җыри. Менә аларны үзең ягыннан куып җибәр. Аннан соң без синең белән булабыз." Әмма ләкин Нух алейхиссалам каршы килә. Мин аларны үземнең яннан куып җибәрсәм, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтеннән югалачакмын диде. Шуңа күрә Нух алейхиссалам шушы күпчелек фақир, мискин, түбән теге окымышлы булмаган, кабилә башлары булмаган халык белән күбрәк аңа иярүчеләр белән шушы үзенең гыйбадәтен, дәгъватын дәвам итә. Һәм әлбәттә аңа күп халык тарафыннан җәберләү, анардан мәсхәрә кылу дәвам иткәндә, Аллаһ субхана ва тааля әмр кыла Нух алейхиссаламга: "Безнең әмребез белән кимә яса." Нух алейхиссалам Аллаһның әмре белән ясый башлый. Көннәрдән бер көнне шушы 2 елга арасында кып-кыры урында бернинди диңгез дә юк, бернинди су да юк, шушында ясый башлый кимә. Менә әлбәттә кимәнең нинди агачтан ясалганы хакында әлбәттә төрле фикерләр бар. Берсе әйтә, теге безнең тарафларда үсә торган имән дип әйтүчеләр бар. Кайберәүләре әйтә теге шикләүк агачы дип, кайберләр теге кызыл агач дип әйтүчеләр дә бар. Менә бу безнең теге Римдагы су эчендәге утырган шәһәр, аның бөтен ниләре, нигезләре шушы кызыл агачтан дип әйтүчеләр дә бар. Ягъни нинди агачтан икәнлеге төгәл мәгълүм түгел, әмма ләкин Аллаһ субхана ва тааля аңа куша кимә ясарга. Ясый башлый кимә. Кимәнең озынлыгы була 300 терсәк, якынча 130-140 метр. Кимәнең киңлеге була 50 метр, ягъни 100 терсәк.
150-ге 140-150. Биеклеге була 30 терсәк, ягъни 15 метр. Шушы 15 метр биектәге кимәне 3 этажга бүлә, 3 катка. Ягъни һәрберсенә 5 метр булган якынча. Һәм әлбәттә кимә ясаган вакытта тагын шушы кавым килеп, мәсхәрә әйтәләр. Нәрсә эшлисең син? Тагын кеше килдерәсең. Инде җитмәде сиңа безне шулай бабаларыбызның диненнән аздырып башка дингә эндәвең белән, инде син тагын кимә ясап безне килдерәсең. Нәрсә эшлисең дигәндә, Нух алейһиссалам әйтә: сез бүген миннән киләсез. Иртәгә мин сездән киләчәкмен ди. Бу Коръәни Кәримнең аятләре. Менә шуннан соң Аллаһ субхана ва тәгалә әйтә: кайчан пич эченнән су чыга, шул вакытта кимәңә кешеләрне һәм хайваннарны утырта башлады. Нәрсә ул пич эченнән су чыгу? Моның хакында да галимнәрдә бер төрле фикер юк. Берәү әйтә, пич суга баткач. Ягъни ул вакытта пичләр бит инде менә бу лепешкалар ипип шатырган пичләр булган, где-то җирдән 1-2 метр биеклектә. Менә шуңа су җиткәч, кимәңә кеше утырта башлады дип. Һәм яки кайбер әйтәләр, шундый бер тәннур дигән бар икән шишмә, шуннан су ага башласа бик күп иттереп, кимәңә кешеләрне утырта башлады дип. Гомумән бер вакытны яңгыр ява башлый. Яңгыр шуның кадәр күп ява, Тигр белән Ефрат елгасы үзенең ярларыннан ташып чыга. Су күтәрелә һәм Нух алейһиссалам шушы кимәгә утырта башлый үзенең кавмын. Беренче катка утырта, ягъни кертә хайваннарны, бүтән төрләрдән икшәр. Хатын кыстыры, ир кыштыры, самка белән самец бетик, бергә аскы катка утырта, кертә хайваннарны. Икенче катта була кешеләр, парлап, һәм өченче катта була кышлар. Кимәгә иң беренче кергән кыш була попугай. Кимәгә иң соңгы кергән була ишәк. Ул каршы. Менә кайбер риваятларга караганда, Иблис тә шушы ишәккә әйткән сүз белән кирип киткән дигән риваят бар. Ягъни аны чак тарталар, ишәк бармый. Ишәк бик бер килеп басса, ул китә алмый, аны тәртиптә булмый. Шул вакытта кир инде мәлгун дип әйткән вакытта, мәлгун Иблиснең бер исеме, ул шуның белән кирип китә. Ишәкне керткәннән соң Нух алейһиссалам артына борылып караса, Иблис тора басып. Нух алейһиссалам сорый Иблистән: ник кирдең ди? Иблис әйтә: синең кавмыңның тәннәре синең белән, җаннары минем белән булсын өчен. Ничек соң син аларның җаннарын үзеңнең тарафыңа алачаксың дигәч, Иблис мәлгун Нух алейһиссаламга әйтә: ике төрле усул белән ди. Беренчесе, үзем хаталанган гынах, тәкәбберлек һәм хәсәтлек, һәм икенчесе ди, явызландырып. Менә кеше явызланса, шиктән ашса, ди Иблис, ул минем кулымда балаларның кулындагы уенчык кебек булыр ди. Явызланып, сабырлыгын югалткан кеше белән мин ничек телим, шулай уйныйм ди. Шакира кеше бер вакытта да үзенең сабырлыгын югалтмаска тиеш. Шул вакытта
күп кеше калам кимәгә утыра алмыйча. Су күтәрелгәннән күтәрелә, кимә күтәрелә, хәтта үзенең баласына, ул баласының исеме була Ям. Аңа әйтә, улым, утыр ди. Юк, әти ди, мин ди утырмыйм, мин тауга менеп кытылам ди. Нух алейһиссалам әйтә, бүген бер кеше кытыла алмый. Риваятләргә караганда, җир йөзендәге булган иң биек таулардан да су 15 терсәк биеклеге күтәрелә. Әгәр дә бүген көндә иң биек тау Джамалунгма 8000 метр икән, аннан да биек булып китә су. Шуңа күрә галимнәр арасында төрле фикер бар. Су басу бөтен җир йөзендә булганмы? Яки шушы междуречие, шушы ике елга арасында гына булган микән дигән сүз бар. Әмма ләкин, әлбәттә, фикерләрнең икесе дә дөрескә якын. Чөнки галимнәрнең, соңгы гасырларда тикшергән галимнәрнең су басуы фәкать Тигр белән Ефрат арасында гына түгел, җир катламнарын тикшергәч, җирнең башка төбәкләрендә дә бу су басу булган дип әйтәләр. Әмма ләкин кайбер галимнәр аны әйтәләр, теге глобальный потепление белән зур потоп, теге кытыплардагы хәтта бызлар эреп җир йөзен су белән тутырган дигән риваятны да бүген көндә галимнәр әйтәләр. Шуңа күрә ике төрле фикер. Берсе шушы кичкенә генә җир йөзендә булган ул, Месопотамиядә гына, икенче зур фикер буенча бөтен бызлар эреп җир йөзе су белән тулган дигән риваят бар. Иң беренче дуа Нух алейһиссалам кимәгә утыргач кыла менә бу дуганы. Субханаллази саххара лана хаза ва ма кунна лаху мукринин ва инна иля раббина ламунқалибун. Менә бу җәмәгать ничә мең еллардан хәле килгән дуга. Һәрбер кеше менә чыгып утырдымы автомобильгә, менә хәзер утырамы самолетка, утырамы поездга, трамвайгамы, троллейбускамы, менә шушы дуганы кылса, үзенең бара торган урынына кадәр исән имин барып җитә. Күп вакытта менә юлда күргә туры килә аварияларны. Мин туктыйм да сорыйм, утырып чыгып киткәндә дуга кылдыңмы дим. Юк. Но җәмәгать, менә мин сезгә укыдым, менә Субханаллази саххара лана хаза ва ма кунна лаху мукринин ва инна иля раббина ламунқалибун. 8 секунд, 10 секунд. Бу җәмәгать Az-Зухруф сүрәсенең 12-нче, 13-нче һәм 14-нче аятләре. Шушыны язып алып, шушыны инде һич шугы ятлап, һич шугы иде укый белә торган кешедән дискыга яздырып, чыгып китер алдыннан авылгамы, шәһәргәме, дачагамы, магнитофонга куеп шушыны 10 секунд тыңлап алып, машинада утырган вакытта амин дип куйсагыз, تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا. Шушы вакытта Аллаһ Тәгалә сезнең транспортыгызга фәрештәләрне төшерә. Булар сезнең транспортыгызны саклап баралар. Ла тахафу ва ла тахзану. Кайгырмагыз, курыкмагыз, максатыгызга җитәсез дип исән имин бара самолетыгызда, поездда, автомобильдә, бөтен кичкенә генә әйбер. Шушы дуганы кылсагыз, Аллаһ Тәгаләсенә исән имин алып бара. Шушы дуга белән туфан, шушы дуга белән яңгыр яуганда бөтен дөньяны су баса. Менә күз алдына китерегез, әле диңгезгә кирип киткәндә ничек куркыныч кимә белән. Булар бу кимә белән керәләр, бөтен дөнья баскан су белән, бөтен дөнья океанга әйләнгән.
Бер кай яр күренми, бер нәрсә юк, бер маяк юк. Өстә болыт, йолдызлар да юк. Шушы вакытта кытлалар фақат дуа белән. Дуадан да кишләй бер юк. Менә шушы дуа белән алар баралар да Аллаһ субхана ва тәгалә әйтә, булар килеп терәләләр Әл-Джуди дигән тауга. Су бераз әкренәя башлый. Аллаһ тәгалә әмер кыла болытларга суны әзәйтегез дип, астан сүз әзәя Әл-Джуди дигән тауга килеп терәләләр. Нинди тау Әл-Джуди? Библияга карасак, анда языла бу Арарат тауы дип. Ул безнең элекке Советлар Союзындагы кергән Армения белән Төркия арасындагы тау. Шушы Арарат тауының башында бу кимә килеп тукталган дигән риваят бар. Әмма ләкин аны космостан да һәм бөтен галимнәр дә эзләделәр. Хәтта Ковчег Ноя дигән төшерде фильмда BBC телекомпаниясы. Әмма ләкин бер нәрсә таба алмадылар. Шуннан соң мөселман галимнәре эзли башладылар, әллә ул башка тау микән дип. Менә күптән түгел бу тауны таптылар Сирия белән Төркия арасындагы тау. Бу тауның исеме шулай ук атала Әл-Джуди дип. Ул аның кадәр үк биек түгел, әмма ләкин биек. Чөнки Арарат тауы 5000 метр, Әл-Джуди тауы бераз кечерәк. Бу көнчыгыш ярында Тигр елгасының Төркия белән Сирия арасындагы Әл-Джуди дигән тау. Шуңа күрә бүгенге көндә хәзер алып баралар эзләнүләр нәкъ менә бу Джуди тауында. Берәр нәрсә, берәр истәлекме, берәр шушы Нух кимәсенең калдыклары юк микән дигән эзләнүләр бара. Менә шушындый кимә терәлгәннән соң тауга, әлбәттә моның кыйссалары зур, Нух алейһиссалам шушы туфаннан соң, шушы кимәдән соң җиргә аяк баскач, иң беренче кылган дугасы Аллаһумма анзилни мунзилан мубаракен ва анта хайрул мунзилин. Эй Раббым, безне хәерле җиргә иңдер, үзеңнең рәхмәтең белән син иң хәерле иңдерүчеләрдәндер ди. Менә һәрберебез транспортка утырып дуа кылганнан соң, исән имин барып җиткәч, авылгамы, дачыгамы, шәһәргәме, машинаннан төшкәндә менә шу дуганы кылып кой: Аллаһумма анзилни мунзилан мубаракен ва анта хайрул мунзилин. Синең шушы җиргә төшкәннән соң, кире транспортка утырып киткәнчә кадәр бу урында имин буласың. Менә җәмәгать, һәр урында дугалы, һәр урында гыйбрәтле булу. Менә бу җәмәгать Нух алейһиссаламның кичкенә генә һәм бик кыскартылган бер тапшырулык кыйссасы. Менә бу бигрәк тә матур кыйсса булачак. Без киләчәк тапшыруда Нухның әле без монда теге кыскача аның тарихын әйттек. Башына загына кадәр. Аның әле тарихында күп кенә гүзәл мизгелләр бар. Аның баласы белән Аллаһ Тәгалә каршында булган кайбер мөнәсәбәтләре, башка дугалары һәм менә бу кешелек дөньясы Нухтан соң ничек башланган, каян таралган, нәрсә эшли башлаганнар, галимнәрнең тикшерүләре, булар әлбәттә бик кызыклы, мавыктыргыч бер кыйсса булачак. Һәм әмма ләкин бүген көндә әйтәсем килә, менә ширик кылудан адәм балалары саклансын иде. Аллаһ Тәгалә шуның кадәр яратмый торган гамәл, хәтта бөтен кытып бузларын эретеп бу кавымны һәлак иткән. Шуңа күрә ширик кылудан Аллаһ Тәгалә янына тагын бер илаһ куеп, аңа табынудан ул җәмәгать илаһ таш кына булырга мөмкин түгел, ул сезнең күңелегездә булырга мөмкин. Менә шул күңелегездә дә, тышыгызда да, уйыгызда да һәр вакытта бер Аллаһ булсын. Чөнки аның кулында
бөтен нәрсә. Ясин сүрәсенең соңгы аятында Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фасубханаллази биядихи малакуту кулли шәй ва илейхи турҗаун." Аллаһ Тәгалә биек булды. Бөтен нәрсә аның кулында һәм аңа сез әйләнеп кайтачаксыз диде. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا رب الله her biribizge de isenlik, sağlık, iminlikler nasip eyle. Ya Rabbim bizlerinin көңелләребезне paklap, şirk, şübhe, şeytanның vesveselerinden, adaşularından ve hem de şuşu dünyanın tübenliklerinden sakla. Ya Rabbim ilimlerimizni, faydalı ilimlerimizni arttırıp derece, mertebe, bəxet, sağadet, bağlarımızga tevhid ve hidayetler birip, şuşu matur tırmışımızını Allah'ı Teala'ga ibadet kılıp ütkərib, dünyada da Rabbim bizlerini bəxetli kılıp ahirette de cennetli bulurga nasip eylesen idi. Bismillahirrahmanirrahim. Менә бу кыссаны әлбәттә без тикшергән вакытта, өйрәнгән вакытта күп кенә менә мәгълүматларны карыйбыз. Монда инде әлбәттә иң әүвәл Коръәни Кәрим, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең хәдисләре, риваятлар һәм әлбәттә вакытта күз төшерәбез хәтта Тауратка, Библияга, чөнки бу китапта да Пәйгамбәрләрнең кыссалары хакында күп кенә мәгълүмат бар. Һәм шушы китаптагы, әйтик, Таураттагы мәгълүматларны караган вакытта һичшиксез әлбәттә без Пәйгамбәребезнең хәдисләре белән, риваятлары белән тикшереп, тәңгәл китереп карыйбыз. Һәм менә шушы ике тарафтагы булган мәгълүматларны бергә туплаган вакытта чыга шундый нәтиҗә. Беренчедән, Аллаһ Субхана ва Тәгалә шушы туфан башланыр алдыннан 40 көн буена күктән туктамыйча яңгыр ява. Һәм җир астында булган менә нинди шишмә, нинди чыганак, су чыганаклары бар, бөтенесе ачыла һәм ачылып менә бүген көндәге кебек, теге әкрен генә авыл чишмәсе кебек кенә агып ятмый, ул өскә фонтан кебек атып тора. Ягъни бөтен су астан һәм өстән 40 көн буена җир өстенә тула. Шул вакытта Аллаһ Субхана ва Тәгалә әмер кыла, шушы җан ияләрен, кышларны, хайваннарны без әйткән, үткән тапшырдагы зур кимәгә утыртырга. Исегездә булса, аның озынлыгы 150 метр, киңлеге 25 метрга якын һәм биеклеге аның 15 метр, 3 этаждан тора, иң өстә кышлар, уртада адәм балалары, аста хайваннар. Һәм кешеләрдән Нух алейһиссәламгә ияргән була. Менә күз алдына китерегез. Нух алейһиссәлам 950 ел яши. Шушы заман эчендә аңа 80 кеше генә иярә. Ягъни кимә эчендә 80 пар, 40 пар кеше, 40 пар. Барысы бергә 80 кеше була, бар риваятлар 100 кеше дигән. Ягъни аерма зур түгел. Менә шушы 40 көн буена яңгыр яуганнан соң, суык чыкканнан соң кимә күтәрелә. Җир йөзендә бер кыры җир калмый. Нух алейһиссәламның 3 баласы кимәгә утыра. Берсесе бата. Берсесе Габир исемле улы туфанга кадәр үлгән була. Канәан дигән улы, менә шушы Канәан, ул әтисенә иярми. Ул кифрлегендә, мөшриклегендә кала. Әтисе чакыра улын шушы кимәгә утырага, Канәан, кил кимәгә ди. Ул әйтә, юк әти, тауга менеп качам ди. Бүген кытылучы кеше булмас ди. Һәм Аллаһы Тәгаләдән сорый, улын коткаруны. Аллаһ Тәгалә әйтә шушы вакытта, Нух, бу синең балаң булса да синең әһлеңнән түгел.
чөнки син хәзер халыкларның пәйгамбәре. Менә кыямәт көнендә дә адәм балалары шәфәгать сорап Адәмгә килерләр. Эй Адәм, безгә шәфәгать кыл әле, җәннәтле булыйк әле дип. Адәм галәйһиссәлам әйтер: "Эй, минем бит гынахым бар. Мин бит җәннәттәге теге җимешне каптым" дияр. Менә сез барыгыз әле Нух галәйһиссәламгә, ул сезгә шәфәгать кылыр дигәндә, Нух галәйһиссәламгә килгәч, Нух әйтер: "Эй, минем бит гынахым бар. Мин бит үземнең улым Канган, минем әһлемнән булмыйча, бу минем әһлемнән, гаиләмнән" дип Аллаһтан сорадым, шуның белән гынахлы булдым дияр. Әмма ләкин калган 3 улы, аларның исеме Сәм, Яфис һәм Хәм. Менә бу 3 баласы Нух галәйһиссәламгә инаналар, итагать итәләр, һәм аларның хатыннары да шушы кимәгә утыралар. Кимәгә утырып йөзеп киткән көн Рәҗәб аеның 10-нчы көне була. Йөзәләр 150 көн. 150 бу якынча ярты ел. Һәм Нух галәйһиссәлам беләбез, иң әүвәл шушы көннәр азагы җиткәч чыгарып җибәрә иң әүвәл күгәрченне. Күгәрченне чыгарып җибәрә, күгәрчен ишеп кайта. Кулына куңгач, Нух галәйһиссәлам күгәрченнең аягына карый. Ниндидә булса бер әсәр бармы? Берәй-бер юк. Шуннан соң 7 көннән соң тагын ишара күгәрченне. Күгәрчен кире әйләнеп кайта, карый, аягында ниндидер балчык ниләре бар, әсәрләре бар. Шуннан Нух галәйһиссәлам фикерли һәм җир ачыла башлаган икән аңлый. Шуннан соң 7 көннән соң янә күгәрченне ишара, аның аягында инде ул күрә яфраклар. Апайткан күгәрчен. Шуннан аңлый, җир чыккан, яфракларны уже төшкән, кыры җирләр бар. Шуның белән инде ул Әл-Җудди дигән тауга барып туктый. Әл-Җудди дигән тауны без үткән тапшыруда сөйләшкән идек. Әлбәттә, ул Библиядә Арарат дип язылган. Әмма ләкин бу көндә тикшерү алып барган вакытта бу Тигр елгасының көнбатыш ягындагы утрау янында тау бар. Ул бу көндәге Төркия белән Сүрия шигендә торган тау. Аның исеме бу көндә дә Җудди дип атала. Шуңа күрә галимнәрнең күпчелеге буенча ул шушы тауда. Шуңа күрә бу көндә бу өлкәдә эзләнүләр алып баралар. Туктаган көн Нух галәйһиссәламның кимәсе шушы тауга туктаган көне Мөхәррәм аеның 10-нчы көне, ягъни Гашура көнендә. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллямның хадисләрендә ул килә, Гашура көненең галәмәтләре, ягъни Гашура көненең фазиләтләреннән Адәм галәйһиссәлам хакында да бар. Бу көндә Муса пәйгамбәрнең кытылуы да бар, һәм шушы Мөхәррәм аеның 10-нчысында Гашура көнендә Нух галәйһиссәламның кимәсе кыры җиргә чыккан көнедә. Һәм шуңа күрә хәтта Нух галәйһиссәлам шушы кытылган көннәрендә бу куркынычлы 150 көн йөзгәннән соң кыры җиргә чыккач, иң беренче эш итеп шушы көндә барысы бергә тоталар ураза. Шуңа күрә шушы заманнардан бирлек килә Гашура көнендә ураза тотуы ул сөннәт гамәлләрдән санала. Әмма ләкин бу көндә кайбер Хинд халкы, кайбер Индиядә яшәүче бер кабиләләр, ягъни бер төркем халык дип әйтик, әйтәләр, безнең нәсел изелмәгән. Ягъни безнең нәсел Адәм галәйһиссәламнан туп-туры килә, һәм алар әйтәләр, бу Нух
заманындагы су басу яки булмаган, булса да ул Тигр белән Ефрат елгасы арасында гына булган, бөтен җир йөзендә булмаган. Булай әйтүче бүгенге көндә дә кайбер галимнәр бар. Европа галимнәре арасында, башка илләр арасында, Алмания иттекшеләр бүгенге көндә, Британия галимнәре иттекшеләр бүгенге көндә бу су басу бөтен җир йөзендә булганмы? Яки юкмы? Шуңа күрә галимнәрнең күпчелеге, һәм әйтергә кирәк, христиан, яһуди һәм мөселман галимнәре өчесе бер тавышны әйтәләр, су басу булган җирнең бөтен җирендә. Шуңа күрә әйтәләр, бу ледниковый периодтан соң, боз чорыннан соң бөтен җир йөзен су басу булган һәм бу урында бер кыры җир калмады дигән фикер бар. Менә шушы Нух алейһиссаламның кыссасы, шуның белән ул җир кыры җиргә төшкәч, иң беренче нәрсә эшли? Дуга кыла. Эй Раббым, башка шушындый җир йөзенә зур афәт китермәле дип. Шушы аның белән кытылган 80 кеше дә дуга кылалар. Я Раббым, безне башка шушындый афәткә китермә дигәч, Аллаһ Тәгалә шушындагы бөтен халыкка: дуагыз кабул булды, сез күк тарафыннан сакландыгыз дигән галәмәт итеп салават күперен чыгара. Шуңа күрә салават күпере ул Аллаһ белән кеше арасындагы булган килешү. Әгәр дә сез салават күперен күрсәгез, бу Нух пәйгамбәрнең дугасы. Нух пәйгамбәрнең дугасыннан соң иң әүвәл салават күпере чыга. Һәм шуңа күрә бу безгә бер галәмәт. Аллаһ Тәгалә сезне саклый күктән. Сезгә афәт килмәс, иминлек килмәс. Шуңа күрә яңгыр яуганнан соң салават күпере чыга икән, белегез, бу яңгырда бәрәкәт бар. Бу яңгырда бәрәкәт бар. Ни өчен? Чөнки беләсез, салават күпере чыга яңгырдан соң чыккан кояш нурында. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең бар хәдис шәрифе: хәерле яңгыр ди, озак булмас, шул яңгырдан соң кояш чыгар ди. Менә мондый яңгырда бәрәкәт бар ди. Һәм мондый вакытта чыга салават күпере. Бу Аллаһ Тәгаләнең адәм балаларына кылган рәхмәте, иминлеге һәм сезнең дугаларыгызга минем җавабым дигән бер үзенең билгеседер. Менә бу Нух алейһиссаламның кыссасы. Инде әйтәсем килә, менә пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең хәдисләренә караганда шушы 3 баласы, Сәм, Яфис һәм Хәм балаларыннан тарала кешелек дөньясы. Пәйгамбәрбезнең хәдисендә караганда Сәм дигән улыннан, Сәм, китә гарәп халкы, фарсылар һәм яһудиләр. Яфис дигәннән китәләр төрки халык. Хәтта менә хәдис шәрифтә килә, турк, төрки халыклар китә шушы Яфис дигән улының нәселеннән. Һәм менә хәтта әйтәләр, һәм шушы ук Яфистән китә Рим халкы, ягъни әйтик, грек халкы. Рим дигән сүз, Рум дигән сүз гарәпчә ул грек халкы, Европа халкы. Менә шушы Яфисның бер улының нәселе китә Европа халкы һәм шушы грек халкыда. Һәм Хәм дигән улы, һәм түгел, х, каты Хәм дигән улыннан менә бу Африка халкы. Чөнки бу баласының, Хәм дигән баласы, була кара төстә. Аллаһ Тәгалә шулай аны яралткан, һәм менә шушы Хәм дигән улыннан китә кыптилар, ягъни бөтен Африка халкы шушы баласыннан
тарала. Шуңа күрә безнең яңа цивилизация, яңа тормыш, яңа кешелек дөньясы башлана тагын шушы Тигр һәм Ефрат буеннан. Озак йөрмиләр, еракта йөрмиләр. Нух галәйһиссәламның яшәгән урыны бүгенге көндәге Ирактагы Куфа шәһәре. Куфада башлана аларның су басулары. Шушыннан алар күтәрелеп инде ерак китмиләр, Сириягә кадәр генә, Төркиягә кадәр баралар. Ягъни бер караганда 150 көндә алар шушы урында гына каядыр йөзеп йөриләр, ерак китмиләр. Әмма ләкин хакыйкатьтә су басу була бөтен җир йөзен. Бер кыры җир калмый. Беренчедән, психологлар әйтәләр. Җир йөзендә ничә төрле хайван бар, кешеләрдә шуның кадәр хылык бар диләр. Менә бу әкиятләр, сарык белән кәҗә, төлке, бүре, аю, менә һәр хайвандагы хылык кешедә бар. Коръәни Кәримдә Әл-Хуҗурат сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ла танабазу бил алқаб." Әгәр дә кеше яратмый икән бу кушаматны, яратмаган кушаматын әйтмәгез ди. Нинди хайван бар, шундый хылыклар бар. Әйтик, берәү шибен кебек гел эзли инде, кир эзли. Бу шибен кебек диләр. Берәү кырмыска кебек кинетен эшли. Берәү төлке кебек гел кыйрыгын бутап алдыла бери. Беләсең, берәү арыслан, берәү сыер кебек, берәү диягә шаган, ялчан, дия бит ялчан, иң ялчан хайван дөньяда ул дия. Медесем килә, менә иң jinsi яктан ялган. Бер кешегә ул үзенең jinsi мөнәсәбәтен күрсәтми. Бер кашан. Иң ялчан хайван. Икәвән булса да. Бик ялчан. Шуңа күрә әйтәсем килә, менә бу урында без теге бер хайванны искә күтәреп, бер хайванны аска төшәбез кими. Хәтта бер кешедә бер генә төрле хылы булмый бит. Әйтик, берәүнең яхшы ягы бар, шул кешенең начар ягы бар. Берәүнең начар ягы бар, шул кешенең яхшы ягы да бар. Бер кайчанда кешегә ярамый әйтергә, менә бу кеше ак яки бу кеше кара дип. Әгәр дә бар икән аның каралыгы, испатла. Нәрсәдә аның? Әйтергә була, менә шушы кешедә менә бу ягы бар. Әмма ләкин аның изге яклары бар. Булмый ул кешелек дөньясын ак белән карага гына бүлергә. Бер кешедә хәтта берничә хайван һәм бижәк хылкы булырга мөмкин. Бу да бар. Чөнки без төрле. Без иртә белән булырга мөмкин бер төрле, төштән соң икенче төрле, кич белән өченче төрле. Бу да булырга мөмкин. Шуңа күрә менә бу урында папугайның беренче кирүендә бар хикмәт. Ул сүз әйтә белүче. Ул хайваннардан, кышлардан кеше кебек сөйләшә алучы бердән бер хайван. Ягъни әйтик, кыш. Ишәк иң киресе. Менә кире белән бик авыр бит. Ул кирәккә дә кире. Менә кытларга кирәк. Су баса. Анда да менми ул. Битнезе киреп биткәннәр инде. Битнезе аңлаган. Бу кире. Менә шуңа күрә папугай ни өчен беренче, чөнки ул кешегә якын инде. Ул сөйләшә белә. Ул беренче. Әтеге кире. Менә шуңа күрә монда һәрберсендә бер хикмәт бар. Ни өчен беренче күгәрчен оча? Күгәрченгә кадәр Нух алейһиссалам карганы җибәрә. Бар карап кайта дип. Карга кайтмый. Анарда да ниндер хылык бар. Нәрсәләр тапканмы, тапмаганмы, кайтмый.
Ни өчен? Чөнки карга ул бер кайчанда кешенең янында яши алмый. Карагыз, күгәрчен бит бөтенләй ий эчендә, иның кыйма теге түбә астында җырлап утыралар. Күгәрчен ул кайта. Шуңа күрә элекке заманнарда да бит булган почтальоннар күгәрчен белән хатлар җибәргәннәр. Ул шушы хатны дөрес адрес буенча хәтта илтә торган булган. Бу хакыйкатьтә дөрес, бу тарихта бар. Шуңа күрә менә һәрберсенең үзенең вазифасы, үзенең хылкы, үзенең Аллаһ Тәгалә тарафыннан куелган шушы тормышындагы аның юлы бар. Үзенең вазифасы булганга Нух алейһиссалам да шушы хайваннарны кулланадыр. Беренчедән әйтәсебез килә, Аллаһ Субхана ва Тәгалә Адам балаларына пәйгамбәрләрне җибәрә. Инде Адам баласы теге хәлакәтнең шигенә килеп җиткәч. Инде моннан соң бу Адам балалары тәмам Алласыз, динсез һәм динсез вәхшигә әйләнеп китмәсен дип Аллаһ Тәгалә җибәрә шушы үзенең расулларын. Алар һәрберсе дә менә Коръәндә аталганнары, Коръәндә булмаганнары, алар бик күп. Без әйтеп киттек бит 124 мең пәйгамбәр дип. Алар һәрберсе хакыйкатькә индәүче, бер Аллаһ Тәгаләгә индәүче булып киләләр. Бу аларның бөтенесен берләштерә торган юл. Әмма ләкин һәрберсенең халкы төрле. Һәрберсенең вакыйгасы, ситуация төрле. Һәм шушы заманда Аллаһ Субхана ва Тәгалә аларга менә һәрберсен бер халыкка җибәрә. Менә без үттек Нух алейһиссалам кыссасы. Без бүген башарбыз Худ, без Ибраһим алейһиссалам, Юсуф, Юнус һәм Муса, Гайса, башка пәйгамбәрләр. Аларның һәрберсенең үзенең бер булды халкы һәм үзләренең булды бер юлы. Мин әйтәсем килә, бу халыклар һәлак булдылар үзләренең гынахлары сәбәпле. Шуңа күрә Адам баласы бу дөньяда һәрбер пәйгамбәрнең кыссасын теге әкият буларак уку түгел, тарих әйләнеп кайта. Һәрбер кешенең тормышында хәтта шушы пәйгамбәрләргә охшаш кысса булу ихтимал. Бу урында мин бер әхлакый хадис белән таныштырасым килә. Менә пәйгамбәрләрнең бөтенесенә булган бер матур хылык, ул йомшаклык, ул михрбанлык. Менә мин китерәсем килә бер хадис. Пәйгамбәребез әйтә: әгәр дә сез бер гынах кылган кешене күрсәгез, менә ничек әйтик инде, берәү хатны белән әрләшкәндә, чыгып утырганда бераз исергән, без моны күрдек, туган бу, яки ерак кеше, яки авылдаш. Нишләргә кирәк? Пәйгамбәребез әйтә. Менә бу хадис бик мөһим һәрберебез өчен. Төрле кеше төрле хәләткә мөмкин. Берәү факир кала, берәү авырып китә, берәү гынахка төшә. Бу көндә менә шушындый заман, әмма ләкин пәйгамбәрләр өйрәтәләр, әйтә Расулыбыз, әгәр дә бу кешене күргәч гынахлы, хаталы, бу кешене күргәч иң беренче дуа кылыгыз ди. Әй Раббым, миңа ярдәм ит дип. Сыра маңа изгелек ди, нинди генә хәлдә булмасын. Әй Раббым, шушы кешегә хидаятыңны бир инде дип. Бу иң беренче әйбер. Кем генә булмасын, нинди генә милләт булмасын. Әй Раббым, бир шушыңа хидаят юлыңны. Әй Раббым, бир маңа сәламәтлегне. Әй Раббым, бир маңа хәерле юлыңны. Бу беренче юл. Шушы булырга тиеш. Әгәр дә дуа кылмыйш, әгәр дә син ярдәм итә аласың икән бу кешегә, дуаңнан соң ярдәм ит. Киңәш бир, аңлат. Аңлата алмыйсың икән, киңәш бирә алмыйсың икән, дуа кыл да кит. Әгәр дә
шушы кеше турында сөйләп йөри башласаң, без бит тизрәк сотовый телефонны алабыз, шалтатабыз. Бу вакытта син гынахлы басың ди, син гайбәтче. Гынахлы кешене сөйләмә. Син хаталы кешене яшерсәң ди, Аллаһ Тәгалә синең гынахыңны яшерә кешеләрдән. Син сөйләсәң кешеләрнең гынахсын, Аллаһ Тәгалә барбер ача, әгәр дә син ди караңгы төндә зур таш эченә ди яшереп куйсаң да кичкенә гынахың ди, шушы ташны ачып халыкларга таратам ди гынахыңны, әгәр дә син кешеләрнең гынахын сөйләп йөрсәң. Әгәр дә ди син моның гынахсына дага да кылмадың, әле шатланып йөрисең. Күңелең белән риза булып йөрисең шуларга. Менә яхшы булды әле. Менә всё, менә. Бу вакытта ди Пәйгамбәр әйтә, син моның белән бер тигез. Син моның белән бер тигез. Икегезгә дә Аллаһ Тәгалә бер төрле бәя куйды. Чөнки калб белән бу кешене раслау, калбың белән бу кеше белән риза булуың, әле бигрәк тә шатланып йөрүең, икегезне тигез дип куйды. Син мотор иттереп киенеп, кыйммәтле машинада җиреп, теге кеше әүнәп ятканда син шуңа шатлансаң, кая гына булсам да сез берди. Но иң куркынычы, әйтә Пәйгамбәрбез шушы хадисен дәвамында, әгәр дә шушы кеше өстеннән мәсхәрә итеп йөрсәң, килеп, мыскыллап, шушы кешенең гынахысын үзең үтәмичә үлмәссең ди. Шушыны үтәмичә бу дөньядан китмисең. Бу Пәйгамбәребезнең сахих хадисе. Шуңа күрә бу пәйгамбәрләр юлы. Аллаһ Тәгалә сине үзеңне шушы хәлгә төшерәчәк. Ни өчен? Чөнки бу дөньяда бөтен әйбер үзгәрә. Син бүген бу кешедән мәсхәрә кылып йөрисең, килеп, но үтәргә мөмкин көннәр, еллар көтеп тор бераз генә. Теге көнне аунап яткан егет булырга мөмкин истә. Син мәсхәрә кылып йөргән кеше булырга мөмкинсең аста. Бу вакыт. Шуңа күрә пәйгамбәрләр һәм Расулыбыз өйрәтә безне. Кеше кимчелекле, түбән, гынахлы кешеләрдән мәсхәрә итмә, шатланма, кешегә сөйләмә, дуа кыл, яки ярдәм кулын суз. Менә бу бөтен пәйгамбәрләрнең, менә шушы ысуллар, менә шушы вакыйгалар адәм балаларына әлбәттә, хәтта Муса пәйгамбәрне дә Фиргаун янына җибәргәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, Фиргаунга йомшак сүз белән эндәшегез ди. Йомшак әйтегез Фиргаунга да, матурлык белән, чөнки кеше матурлыкны кабул итә. Хәтта Карнеги әйтә үзенең китабында яза, әгәр дә ди менә шушындый түбән хәлгә төшкән абыең, туган кешең булса да ди булганда, син менә килдең галстук белән, зур машинадан төштең, ә монда ята туганың, иптәшең, классташың, ул сине хәтта тыңламаска мөмкин. Карнеги әйтә, сине тыңласын өчен ди бер җөмлә әйтергә була ди. Эй, кем белә, шәт синең мондый авыр хәлең миндә булса, шәт мин дә синең кебек эшләгән булыр идем. Шушы бер кичкенә генә сүз ди, аның күңелендә кара әле, бу кеше минем кебек яшәй икән дип, сиңа колак салырга мөмкин ди. Әгәр дә без сүгүдән башласак, әгәр дә кычкырып бакырудан, менә бер пәйгамбәр дә шушы ысул белән бармады. Күтәрмәделәр кулларын. Ничек кенә аларын җәберләмәсеннәр. Ничек кенә Нух пәйгамбәрдән килмәделәр. Син нәрсә шул уртасында киемә саласың? Син кем? Син янда гел факирлар генә китсеннәр, аннан соң без байлар киләбез. Син жүләр, мәҗнүн, кем сала сахра уртасында киемә? Берсенә бер сукмады.
берсенә бер кычкырмады. Менә бу пәйгамбәрләр безнең өчен үрнәк. Чөнки акыл, гыйлем, сабырлык бу дөньяда җиңүгә ирешә. Менә Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям барча аңа кадәр килгән пәйгамбәрләрдән аермалы буларак, аның аерылып торган бер сыйфаты бар. Бөтен пәйгамбәрләр шыдый алмагач, Аллаһы Тәгаләдән сораганнар шушы кавымга газап. Шулар хәл кылмады. Булар белән эшләп булмый. Яки лә туфан, яки лә диңгез кушылып, яки һәлак булалар. Пәйгамбәребезне Таиф шәһәренә баргач, Мәккәдә өмет юк. Таифка барам, Таиф халкын индеп карыйм әле, миңа күнмәсләрме дигәч, Таиф халкы мәҗнүннәр белән сабый балаларның кулларына таш тоттырып куалыйлар пәйгамбәребезне. Таифтан чыкканчы бөтен башлары, тәннәре, аяклары канга батып бетеп, Мәккә белән Таиф арасында барып җыгыла. Ни Мәккәдә аңламыйлар, ни Таифта куалар. Шуның кадәр авыр хәлдә утырган вакытта җанына килә Җибраил алейһиссалам. Ассаламу алейкум ди. Ва алейкум ассалам. Аллаһ Тәгалә сиңа сәлам җибәрде ди. Пәйгамбәрбез күңелен тынычландыра. Башын күтәреп караса, Мәккә шәһәре өстендә булут кебек йөриләр фәрештәләр. Я Расулуллах ди, күрәсеңме ди, Мәккә өстендә фәрештәләр җигән ди. Әйе ди. Булар ди синнән бер сүз көтәләр ди. Нинди? Син ди әйе дип әйтүгә ди, бу шәһәр юкка чыга хәзер ди. Бу шәһәр юкка чыга. Менә булар ди, бу фәрештәләр бөтен тауларны берсенә берсе китереп, таулар белән шушы шәһәргә тигезләр булар ди. Нәрсә ди пәйгамбәрбез? Бөтен дөньясы канда. Түбәнчелеккә төшкән. Нәрсә ди? Юк ди. Булар мине җәберләсәләр дә ди, буларның ыныклары әле ди, Аллаһы Тәгаләгә гыйбадәт кылучы балалар булырлар ди. Карагыз бүген шушы изге җирләрдә яшәгән мөселман халкы, шушы пәйгамбәребезне җәберләгән халыкның ыныклары. Шунда без хаҗ кылабыз, шунда без барабыз, гыйбадәт кылабыз. Менә Расулыбыз Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям иң авыр вакытта да үзен шушындый халкы өммәтен газаптан кыткарып калучы пәйгамбәр булды. Нух алейһиссаламнан соң улы Сәм, Сәмнән соң Арфахшәс, аннан соң Шалих һәм Шалихның улы Худ. Ягъни алар арасында 6 буын. Нух белән Худ. Шушы Худ пәйгамбәр, шушы 6 буын арасында тагын Гарәп ярым утравына кадәр барып җитеп, Йемен бүгенгә Йемен җирләрендә халыклар тагын мөшриккә төшәләр. Тагын 3 пот барлыкка килә, аларның исеме Сад, Самуд ва Хара. Шуларга ширик кыла башлагач, тагын Аллаһы Тәгаләне оныта башлыйлар. Инде су басканнан соң да 6 буыннан соң бу халык шушы шиккә җиткәч Аллаһ Тәгалә җибәрә Худны. Моның үзенең кызык кыссалары бар.